BMTV телеканалы зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил. Һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2-дә һәм кичке 7-дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10-да. Hotline. Барда кала, арттан ияреп бармый. Гомер үтә һәр кайсысын, берәмләп саный. Миләш шымып балан кала, кайын кала утырып. Başın eğip yuksınıp, yalgışlardan saklana kür, keşiligini yoğaltma. Ömürler bittik tez uzak, alda cevap unutma. Jırlar kala süygen yarlarda. Soңғы tapqır күз yaş kıyıp, savbulaşkan tallarda. Yalışlardan saklana kür, keşiligini yoğaltma. Ömürler bittik tez uzak, alda cevap unutma. Kışlar sayrağıda kala, çişme ağaçlarda. Sihri tamlar sirli kişiler, şatlık sağışlarda. Yalgışlardan saklana kür, keşiligini yoğaltma. Ömürler bittik tez uzak, alda cevap unutma. Yalgışlardan saklana kür, keşiligini yoğaltma. Ömürler bittik tez uzak, alda cevap unutma. Alda cevap unutma.
Мәхәббәтнең соңгы төне, мин яратмыйм сине, ә син мине. Безнең сөю инде күптән киткән, аерылырга вакыт җиткән. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне, кем яры итәр икән хәзер кемне? Бәхет безне әле читтән күзи, йөрәк читтән барын эзли. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мин бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин бәхетле, син бәхетле. Мәхәббәтнең соңгы төне, соңгы төне. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне, эзләмик без әйдә гаеплене. Аерылган хәзер инде уйла, бергә йөргән сукмакларда. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин бәхетле, син бәхетле. Мәхәббәтнең соңгы төне, соңгы төне. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин бәхетле, син бәхетле. Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Ышанма, әгәр дә мин сими дисәләр, яраткан бар ярым сине генә. Сөйгәннәр әйтмәсләр, әйткәннәр әйтсеннәр, елмаеп сөйгәнем күргеннә. Ышанма, әгәр дә мин кайтмый дисәләр, күңелем
Şanma geride min qaytmay diseler Көңілім yoldaşı sinigine Dostlarım әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләр Yılmayıp sigenim külügüne Şanma əgər də sağınmay diseler Sağınlan var yarım sinigine Tuğanlar әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләr Yılmayıp sigenim külügüne Şanma geride min qaytmay diseler Көңілім yoldaşı sinigine Dostlarım әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләр Yılmayıp sigenim külügüne Şanma geride min qaytmay diseler Көңілім yoldaşı sinigine Dostlarım әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләр Yılmayıp sigenim külügüne Şanma geride min qaytmay diseler Көңілім yoldaşı sinigine Dostlarım әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләр Yılmayıp sigenim külügüne Şanma geride min qaytmay diseler Көңілім yoldaşı sinigine Dostlarım әйтмәсләр әйткәннәр әйтсенләр Yılmayıp sigenim külügüne Ömürlük sigen yarı sinigine Qaradağına urman qarağaylı Ömrü barının yolu devamlı Qar urmanday ömür devamında Niler küteyken balamını Niler küteyken balamını Qaradağına urman qarağaylı Sürlükmesin adını qavlama Qar urmanday ömür devamında Kimler yoldaş bulur balama Kimler yoldaş bulur balama Qaradağına urman qarağaylı Turmuş yolun qara bulmasın Işanışlı dayanışın bulsun Yeşili yolvan ömür
әле. Біз қой терезесің ол? Матур шул сөйклем, без тайгада. Мұнда аюлар, бүрлер де бар мекен? Кем белә инде аны? Туктале. Нәрсә булды? Безнең бензин бит ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне диңгем кайнар кояшка. Жалатырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Язлары җитсә, биреләнә, тик безнең өчен гөлләр. Ömür буе мин туймамын, әйтер сиңа назлы сүзләр. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Солтан җилләр кагылмасын, бирәле кулыңны иргәм. Дөнья шундый матур гүзәл, кайнар сөюдән икән. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Югалтма бәгърем Свой шоу-бизнес, скажите! Говорят, вы сделали это все специально! Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМ-ТВ каналында тәмлі күрәш тапшыруын қараға шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге ышанасыз.
Димәк, шанычлы сүзе сезгә таныш. Мили көнкүреш техникасы танышмы? Пароваркадан алып кир юу машинасына кадәр шанычлы немец сыйфаты белән Казанда. Мили кибете, Назарбаев урамы 16. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар соравы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Тулбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 05 03. 6+. Дата радиосы. Дата радиосы. Дата радиосы. Дата радиосы. Киләчәккә генә карап яшик, дуслар. Утрауларына барган идем. Ярар, пока. Чмоки, чмоки. Пока. Чмоки, чмоки. Минем сөйіп йөргәнемне син бит сизеп яшисең. Тиберәндереп телләреңне нигә дип соң дәшмисең? Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Дәшми йөреп бәгыремне гөлбез итәсең инде. Үзеңне көйт алмыйча әрәм итәсең инде. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Сизмимен йөрәккәең, тоймыймын күңелең. Күзләреңдә миннән башка яшәү мөмкин түгелең. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөйем галымны сүтәсең дә сүтәсең. Яратып та карамыйча мине әрәм итәсең. Серле сөйем галымны сүтәсең
стакансың, мөмкинме? Әлбәттә. Кадерле дуслар, мин сезне мөһим карар ясарга чакырдым. Белүегезчә, TMTV каналында хәзер яңа тапшыру булачак. Менә безгә бергәләп уйлап алырга кирәк, кем бу тапшыруны алып барачак. Нәрсә? Берәр икенче вариантлар бармыни? Минем уйлавымча, монда бер генә дөрес карар. Меңләгән шайтан. Мин нәрсә? Беренчелекне сиңа бирәмме? Юк, булмас. Син үзеңне иң уңайлы вариант дип уйлыйсыңмы? Син алып баручы булсаң, барлык диңгезләр дөньяда аны ятыннан карар. Мин сез әйтсәм буламы? Кечкенәдән рүмә кушларны яратмыйдым. Нинди сорау буенча җыелдыгыз? Яңа тапшыруның алып баручысын хәзер без сайлыйбыз. Син менә ничек дип уйлыйсың?
Anlaşıldı. Атна сайын әлеге кызу бәхәснең ничек хәл ителүен сез шимбә кичке 7-дә TMTV каналында күрә аласыз. Hislerime yalıttın sallın Ni kuruladım qarashimni Yılmayırğa sebep tabın Suyundirdin sen tonqashin Kütmaganda akış gibi Ütüp girdin Canıma uylarımni Esir ettin Köngülüm seni aşkına Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yıldızım Unutulam Yanlarında Devam bir şu canlarıma Kanatlanır Işık baran Sensiz bəxitimni tapmam Qarangıdan Yaktı izin Mindən sina yollar salğan Aldı almam Sanduğaşın Köngülümə Yol açtın İzlim seni Qıyğaş qaşın Yılmaydın da mindən qaçtın Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yıldızım Unutulam Yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yıldızım Unutulam Yanlarında Deva bir şu canlarıma Sağlanaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şu canlarıma Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şu canlarıma Sağınaman Tam yıldızım Sensiz kalamam yalnızım Unutulam Yanlarında devam bir şu canlarıma Göz yaşların tügep Yıllar ötü deyip Sağışlanıp utta Yaşaganman kuyup Керек түгел сағыш Керек түгел ялғыш Сағышларда, ялғышларда Адаштырма язмыш Керек түгел сағыш Керек түгел ялғыш Сағышларда, ялғышларда Адаштырма язмыш
бәхет келер диye көткән чакларымны искә алам хәзер яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш бәхет килә икән көтә белсәң генә уйлар синең белән бәхетең син генә кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш кирәк түгел сагыш кирәк түгел ялгыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш сагышларда ялгышларда адаштырма язмыш Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тямаев килә. Күп санлы тамашачылар соравы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргасы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 0503. 6+.
сағынған. Кім ашқына языға, кімдер жайген азыға. Мен ашқынам сары күзлерге. Сары яфарақ юрған, көмген соқымақлардан. Яшлік ізелер мені ізелерге. Біз атлаған, барлап соқымақларына барлап. Сары бураннарда одашам, табышырбыз, дейіп қауашырбыз, дейіп. Өз-өзіме хаман алдашам. Тик адашуғына, тик алдашуғына, басар үшін көңіл ярасын. Тик бары бір келе, сенің білен генә, сары бураннарда қаласың. Біз атлаған, барлап соқымақларына барлап. Сары бураннарда одашам, табышырбыз, дейіп қауашырбыз, дейіп. Өз-өзіме хаман алдашам. Өз-өзіме хаман алдашам. Кім ашқына языға, кімдер жайген азыға. Мен ашқынам сары күзлерге. Сары яфарақ юрған, көмген соқмақлардан. Яшлік ізлерімні ізлерге. Біз атлаған, барлап соқымақларына барлап. Сары бураннарда одашам, табышырбыз, дейіп қауышырбыз, дейіп. Өз-өзіме хаман алдашам. Біз атлаған, барлап соқымақларына барлап. Сары бураннарда одашам, табышырбыз, дейіп қауышырбыз, дейіп. Өз-өзіме хаман алдашам. Өз-өзіме хаман алдашам. Өз-өзіме хаман алдашам. 50 меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+.
Kişke ayas küpte balıkay yaktı ay ona qarab jemeldi yıldızlar onlar bizning tüsli eşkirsiz saf yüzlü nur sibeler Hisler yakın lakin yırak ora Yazmağan bitip birge baltırgan Kükke qora ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Kükke qora ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay Jitmi kullar bik yırak oralar Barı tik vereme sünmesin tik suyu Bu sağışını suyu davalar Hisler yakın lakin yırak ora Yazmağan bitip birge baltırgan Kükke qora ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Kükke qora ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Sızlana yürek yaran Sızlana yürek yaran
Cemaat, anlatığız hele. Nigayet yeniler fikri boyunca Jake'ni balalar için en yaxşı kampanya ol pensiyon yıllar diler. Karal dene aytayım özünü fikrini? Eytelim. Әби бабайларында бұл оғыл міне туған тіліні үйрену үшін. Anladım. Artlarımdan başka yürmeşisin. Min bitinde sana suandım. Gökyüzünde sönügen yıldızlarda yüreğimden ismin juyuldu. Yürüme, yürüme, yürüme ortlarımdan. Süyem diye başka düşmemin. Mona kadar sensiz yaşaganı kolganında sensiz yaşarman. Yaşarman. Bizden kişiler indi sungan şamlar kiri kobilmasan. Belesen aşulayda tülün niga düşlerime kilip keresen. Bizden kişiler indi sungan şamlar kiri kobilmasan. Belesen aşulayda tülün niga düşlerime kilip keresen. Yaşlık yozlarında süygen kışın özünüp kütkende. Yürüme, yürüme, yürüme ortlarımdan. Süyem diye boşka düşmemin. Mona kadar sensiz yaşaganı kolganında sensiz yaşarman. Yaşarman. Bizden kişiler indi sungan şamlar kiri kobilmasan. Belesen aşulayda tülün niga düşlerime kilip keresen. Bizden kişiler indi sungan şamlar kiri kobilmasan. Belesen aşulayda tülün niga düşlerime kilip keresen. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Информационная поддержка. Телерадиокомпания «Казань». Первый городской телеканал. ТМТВ. Генеральный радиопартнер «Ретро-ФМ». Генеральный интернет-партнер «Татар-Информ». Телефон дирекции 29 555 49.
Сен ташлап кеттің бегерде Қоларым алып Сенің суретіңні еске алам Көңілден Бір адым ялғыш Ей сен ұсал язмыш Мәхрүм еттің сен мені достымнан Йықла тынышлап Тыныш йықла достым Сенің жырың менің көңілімді Келмәгән бұ жерге Сен ташлап кеттің бегерде Бүгін сен яратқан Шәшәкләр бәйләмен жиып қоям Башыңа Бір адым ялғыш Ей сен ұсал язмыш Мәхрүм еттің сен мені достымнан Йықла тынышлап Тыныш йықла достым Сенің жырың менің көңілімді Сенің жырың менің көңілімді Бір адым ялғыш Ей сен ұсал язмыш Мәхрүм еттің сен мені достымнан Йықла тынышлап Тыныш йықла достым Сенің жырың менің көңілімді Бір адым ялғыш Ей сен ұсал язмыш Мәхрүм еттің сен мені достымнан Йықла тынышлап Тыныш йықла достым Сенің жырың менің көңілімді Сенің жырың менің көңілімді Сенің көңілің менің жырымда Zəngər şəşək gözlərində İncimi son yaşmısın Ni qorısın müldürətib Ni kibir sözü də dəşmisən Ni qorısın müldürətib Ni bir sözü də dəşmisən Zəngər şəşək mahsulanıb
Karama miňa aman Min üzümde sinin tebek Sağnutunda yanam Min üzümde sinin tebek Sağnutunda yanam Zəngər şəşək xəllərini Əkməsən də biləm bir Ağır ikən ayrılılar Sağınıblar öləm bir Ağır ikən ayrılılar Sağınıblar öləm bir Zəngər şəşək həlsizlənib Sarılma arışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmik sağışlarga Kavuşular gelir bir gün Birleşmik sağışlarga Birleşmik sağışlarga Birleşmik sağışlarga Seylenip kıyıla gökyüzünün yaşıday Yıldız yıldız kugün yılar Gözlerini yaşırma Sırlarımını söylerdim Köpsirin kökler tüsü Kökka qarayımın, sina qarayımın Gözlerin şunday hisli Sırlarımını söylerdim Köpsirin kökler tüsü Kökka qarayımın, sina qarayımın Gözlerin şunday hisli Gözlerinde köp sirinler, gözlerinde köktüsü Sirin tüsü, sirin ise yazlarda yaşlık hissi Sırlarını söylerdim, köp sirin kökler tüsü Kökka qarayımın, sina qarayımın Gözlerin şunday hisli Gözlerini
зәңгәр күккә карармын, күк сирендәй кымдагына карашыңны табармын. Сырларымны сөйләр идем, күк сирин күкләр төсе. Күккә карыймын, сиңа карыймын, күзләрең шундый хисле. Sırlarını söyler idem, kuk serin kuklar kızı. Kukya parayımın, sina parayımın, gözlerin şunday kızı. Sırlarını söyler idem, kuk serin kuklar kızı. Kukya parayımın, sina parayımın, gözlerin şunday kızı. Sırlarını söyler idem, kuk serin kuklar kızı. Kukya parayımın, sina parayımın, gözlerin şunday kızı. Gözlerin serin kızı. Мин Әлфинәс Хамова. Иркә. Рамил Нуриев. Гүзәл Әхмәтова. Назба. Без төрлечә уйлыйбыз. Төрлечә җырлыйбыз. Бары тик сезнең өчен. Мин дә. Ул да. Гомумән барлык йолдызлар. ТМТV каналында музыкаль биеклек тапшыруында. Якшәмбе кичке 6-да. Карагыз. Безнең белән булыгыз. Безнең белән җырлагыз. Мин бәхетнең иң зурысын, мин бәхетнең иң зурысын, көттем төшәр диеп күктән. Өлешемә тигән көмеш, өлешемә тигән көмеш, син икән бит, син икән. Хыялый күңел шул гомер, хыялый күңел шул гомер, тик нидер өмет иткән. Янәшә йөргән бәхетем, янәшә йөргән бәхетем, син икән бит, син икән. Мәхәббәт дигән нәрдә, мәхәббәт дигән нәрдә, син икән бит, син
Serle tuman şırına balgan
Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТВ каналында тәмлі күрәш тапшыруын қарағаш шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кір машинасына қадар шанышлы немец сыйфаты белән Казанда. Миле кибете, Назарбаев урамы 16. 21 май Кәрим Тинчурин театрында ТМТВ телеканалының зур кастингі сине көтә. Танылған алып барушы популяр жыршы буласың килсә, үз мөмкинлегеңне ышкындырма. Һәр дүшәмбе кичке сагат 8-дә мин Әбри Хабриев, мин Алмаз Гыйлметдинов һәм мин Айваз Садыров сезне Татар радиосында сенсацион скандаль шоу тыңларга чакырабыз. Бүреләр белән бию! Корстында һәр атна татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында милли ашлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79 18+. Урамға шығуым болды, көз алдымнан яшын тезлігідей нәрселер өтіп кетті. Жай болған екен. Nige deyip karşıma izgine jeyinda ilerle Silisiz sözüm var, aşağısı serim var Sen miğa bik yakın bitele Silisiz sözüm var, aşağısı serim var Sen miğa bik yakın bitele Nige deyip sırama Nige deyip karşıma İzgine jeyinda ilerle Yalğızlık sinede dostayım Tilgali durgandır bitele Kıyaşını alıp gel Yıldızlar tabıp gel Alarga min gaşık bitele deyip sırama Nige deyip karşıma İzgine jeyinda ilerle Yaktır sen dünyamı Balkıt sen dünyamı Min aman sağışta bitele Yaktır sen dünyamı Balkıt sen dünyamı Min aman sağışta bitele Min aman sağışta bitele
İnişimiz saygına, üslerinde vaygına, mehabbetini anlatırga, bu vakıtlar jaygına. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Tanışkan kulga kul, aşık canlar bargan yul, iniş ağaç aygına, tuğayın da aygına. Bulaylı kişilerimiz, inşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. İniş ağa yırakka, ant sözlerin kulakta, ayda aylı kişilerin, ayda kaynar hislerin. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Bulaylı kişilerimiz, bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Bulaylı kişilerimiz, imşisi tahislerimiz, canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet. Canlarga tevgilleset, bu berenişe mehabbet, bu berenişe mehabbet. Bugün kinet haber aladım, sağınasın yaratıp, gitken idin boşka yarga, yüreğimni yılatıp. Bilmedin mi gitken şokta, meni sağınashağın, yaratusuz bu turmuşta, jengil bulma yaşağın. Bilmedin mi gitken şokta, meni sağınashağın, yaratusuz bu turmuşta, jengil bulma yaşağın. Yuqagılma sen qabattan, yüreğimnin kılına, eğlenmesin uyangadan, hislerinin kılına. Bilmedin mi gitken şokta, meni sağınashağın, yaratusuz bu turmuşta, jengil bulma yaşağın. Bilmedin mi gitken şokta, meni sağınashağın, yaratusuz bu turmuşta, jengil
başlamadın, özün üçün yoğaldın. Bilmedin mi gitken şakta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil bulmayacağın. Bilmedin mi gitken şakta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil bulmayacağın. Yaratusuz bu turmuşta jengil TMTV kanalында топ клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Bizde bir şey ellenişi, daldan jırdan ürüler. Jarlı bir şey, jalla bir şey, iline itürüne. Nişik jarlamasın bir şey, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Jarlay bişik, yalay bişik, jarlay yalay mollana. Elle bişik, elle indi, bişikte yatkan bala. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Süngendir dal bişike, enkemnin mığlarıda. Şulaydır şu dal bişiginin, yuşuğa tınğanıda. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Nişik jarlamasın bişik, sen dallarına hürde. Dal bişikte üsteminde, sizilmimeni
Кайғы борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма. Жаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Жаннарыма тынгы табам, жаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Шатлык сөенечләр килсә, дуслар килә яннарыма, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Әмма барысыннан ныграк, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә. Бер-бер безгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бер-бер безгә терәк булып, бер-бер безгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Беләм еллар үткәне саен. Һәр дүшәмбе кичке сәгать 8-дә мин Әбри Хабриев, мин Алмаз Гыйлметдинов һәм мин Айваз Садыров сезне Татар радиосында сенсацион скандаль шоу тыңларга чакырабыз. Бүреләр белән бию! Кәрим Тинчурин театры тәкъдим итә. 24 май Илһам Гали әсәре буенча куелган беренче мәхәббәт тылсымлы комедиясе.
Борчуларың болған жибәрілік Шуңа бәйрәмнәріңіні жибәргәнсің Рынақына етіп үткәріп Әниемнің туған күні бүгін Ярар инде әни йылама Ұнытмадым неше иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Әниемнің туған күні бүгін Ярар инде әни йылама Ұнытмадым неше иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Қаушап қалған нұрлы езілеріңе Ақ яулығың бигрәк килешә Борчылмалы син былай да матур Бик күлмәк кигән килештә Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Күчтәнешләр белән табын тулды Куанычлар күбрәк ананда Җаныбызга җылы кояш булып Яшәми шулай һаманда Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни йылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Онытмадым ничек иде болатым Ябір йылма ябыр соғылама Жәй жетті. Кім спортзалда тұрышқан, шоңа бишле. Ә бізге бұлай да яқшы. Біз индивидуаль кішілер. Сихри нурлар сибіп, шәшек ота шәшкә таңнарда Сафташлары белән гүен осыләшә дөньяга Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле Ак лилия чәчәкләре мәхәббәтнең билгесе
Liliye tesli Al bulsun bəxtlər Yarlarının Bağdəlləri dəlsin Ümid üzülməsin Barlarının Taşlarına qızığıb bir Şəşəklərə dinəgəz Suyu xisi şəşkə sığmam Börük saxlab yaşagəz Xoş isli nazlı güllər Liliyələr Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürəklər ixlas bulsun süyülər Liliyeler Liliyeler Ah bəxtlər dililər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürəklər ixlas bulsun süyülər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaranqan Yürəklər ixlas bulsun süyülər Sihirli əkiyyətdən Kilgən yaşlığım yazıq Günülümdə minim xaman Sina bulğan bar nazıq Tormuş yolu sikiltəli Sınavları kübanı Senin güçlü məxəbbətin Güç birəmim ajanım Şakırgına mine Şıgan zor yollarıma Sina bulgan hislerini Salam şu şıcırlarıma Salam şu şıcırlarıma Şakırgına mine Şıgan zor yollarıma Sina bulgan hislerini Salam şu şıcırlarıma Salam şu şıcırlarıma Sasıyım bilen minin Atadır bəxit dağım Simsiyiklim var şağında Miğa ne kirek dağım Yaşı geldi siyu bilen Üzümün kadrin bilip Her adımda biz ne diyem Kütsün bəxitsiz külüp Şakırgına mine Şıgan zor yollarıma Sima bulgan hislerini Salam şu şıcırlarıma Salam şu şıcırlarıma
Чакыр әле син мине. Чыгам синең юлларга. Сиңа булган хисләремне салырмын мин җырларга. Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була иркем. Күңелемне шатлык били, бердән-берем сине дисәм. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга. Салам шушы җырларга. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга. Салам шушы җырларга. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 369 19. Дорогие друзья, для вашего удобства мы открыли офис компании «Казгорсеть» по адресу улица Софиуллина, дом 30. В честь этого мы приглашаем вас на большой праздник для всей семьи. Вас ждут увлекательный квест, мастер-классы, аквагрим, воздушные шарики, задорный флешмоб и сладкие призы. Праздник состоится 19 мая в 17:30. Приходите всей семьей. Будет весело и интересно. Korstunda Hayratna Tatar Panjashanbasi. Le Buffet restoranida milliy yoshlardan ovoz etib Tatar kinosi dunyosini shumig'iz. Akishan Jujuda Tatar patida ko'ngil yoshig'iz. Korston 279 30 79 18+. Yıldızlar yanıp gitgeş, gözümle kalem betgeş, yar
дуслар турында. Айрат Сафин, диджей Радик һәм диджей Нияз тәкъдим итәләр. Әйтә дуслар! Әйдә дустым алгар монны, җырлык җиргән чишмәне, җырга моңнарга күмелсен, авылыбыз кешеләре. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Эх, кайда сез матур чаклар, яшел балын буйлары, бер сөлгән өчен көрәшкән җәйге сабан туйлары. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә! Искә алып яшь гомерне, моңлы көйләр сузарыбыз, хәтер сукмаклары буйлап, җырлар җырлап узарыбыз. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә, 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 әйдә дустым, җырлап уйнап күрсәк гармунның тавышын, бергә, бергә, бергәләшеп биргәле, дөньяларның рәхәтләрен күргәле. Әйдә, әйдә бергә. Там, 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 парам, пам. Пам, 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 парам, пам. Пам, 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 тарам, пам. Пам, пам, парам, парам, пам. Зур өлеш кертик без җәмәгать көлү өлкәсенә. Тик үзебез генә калмыйк, әдәм көлкесенә. Шимбә кичке сәгать 8-дә ТМТV каналында. Көлик әле тапшыру. Мин карыйм көлә. Бөтен дөнья карый көлә. Син дә карамыйча калма. Көләрсең син дә. Мин сине шул кадәр сагындым, мин сине шул кадәр яратам. Йолдызлы төннән соң әйтерсең, син булып ата бу җәйге таң. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем
nur şaşık yanında yürekke ot bulup kabındım. Min seni şu kadar sağındım, min seni şu kadar yarattım. Sen bir ayda yıldızda hıyalda, sen jirge nur bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bir ayda yıldızda hıyalda, sen jirge nur bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Min hatta bu şirne sen bulgan, yaşagan için bik yaratam. Sen raşa, sen dolqin, min seni tamşılap jigamın cihandan. Sen bit ayda yıldızda hıyalda, sen jirge nur bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Sen bir ayda yıldızda hıyalda, sen jirge nur bulup sarılgan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Yoktur la benim kibik yaratgan, yoktur benim kibik sağıngan. Yoktur benim kibik sağıngan. Taşlar bilemiyorum ki. Tanışlık. Kilgan kulağımız 3. sekreter Valiyevka şimdi biliriz. Taşlar, жиылыштың соңғы күн тәртібін қарауға көшеміз. Бүгінгі күн тәртібінде тірлікшілік бойынша тас сырда алдыңғы орын яулаған Фирдус Тамаевты құттықтаймыз һәм аны бүләктейміз. Қазір алдан айтып ұзғанымызша танылған жыршы Резида Рахимбаева жырлайды.
Вредители атакуют, а борьба с ними не приносит ощутимых результатов. Они появляются снова и снова. Как-то вечером я проснулся, захотел выпить водички. Захожу на кухню, там бегают тараканы. Вот ходили, мучились со всякими средствами, пытались побороть эту проблему. Решение есть. PS Reject – универсальный прибор нового поколения, который навсегда избавит ваш дом от грызунов и насекомых. Мыши, крысы, тараканы, жуки, муравьи, комары, пауки и мухи. С PS Reject вы избавитесь от них раз и навсегда. Я поспрашивала всех своих знакомых, всех друзей, и мне посоветовали прекраснейшую вещь. Вот этот Pest Reject. Вот, я его заказала, и у нас сейчас никаких проблем вообще нет. Эффективность прибора основана на двух принципах воздействия. Ультразвуковые колебания отпугивают летающих насекомых, а электромагнитные импульсы негативно воздействуют на нервную систему грызунов и насекомых, создавая неблагоприятную для них атмосферу и не вызывая эффекта привыкания. Импульсы передаются по электропроводам, и грызуны и насекомые не могут вычислить источник опасности. Опасной кажется вся территория. Инстинкт самосохранения заставляет их как можно скорее покинуть опасное место. Нам друзья посоветовали купить Pest Reject. После приобретения мы его включили, и в течение недели мы обнаружили, что тараканов нет. Pest Reject я советую всем. Он избавил нас от тараканов. Он действительно работает. Теперь вы сможете избавить свой дом от грызунов и насекомых самостоятельно, без всякого риска и лишних затрат. Пользоваться просто невероятно удобно. Его воткнул в розетку, и все, он работает. И самое приятное, нет ни запаха, ни грязи, ни мертвых насекомых. А еще он совершенно безвреден для моей кошки. Еще заметили, что он даже совсем не тратит никакой электроэнергии. Современные исследователи нашли принципиально новый подход к решению проблемы и разработали прибор Pest Reject. Одновременное воздействие ультразвука и постоянно меняющихся электромагнитных импульсов передают насекомым тревожные сигналы, нарушая их жизненный цикл. Такое воздействие не вызывает эффекта привыкания. Ваше жилье больше не кажется грызунам и насекомым привлекательным, и они спешат покинуть опасное место навсегда. С Pest Reject ваш дом только ваша крепость, и никаких незваных гостей. Попробуйте и вы. Избавьте свой дом от грызунов и насекомых с универсальным прибором Pest Reject. Йолдызлы жылы жайгы түннәр бер дә йокы өчен түгел. Юк, йокы өчен түгел. Бик кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик кадерле
qadrligini g'imiringning unut әлі ауыр шақларын Еске алып бүгін бірге өткенлерінің яқшы яқларын Яшы жерде бүгін гедейке Яшы рәхіт қойғы білмеді Ғымыр бейт ұлы бик та ғазиз Бик қадірлігіне кімгеді Ғымыр бейт ұлы бик та ғазиз Бик қадірлігіне Бик қадірлігіне ғымырыңа Бүгін тағы бір ел үстелі Үсті Құдай бақыт үйіп Ойғы хасреткіне үстәмі Яшы жерде бүгін гедей кіріп Яшы рәхіт қойғы білмеді Ғымыр бейт ұлы бик та ғазиз Бик қадірлігіне кімгеді Ғымыр бейт ұлы бик та ғазиз Бик қадірлігіне кімгеді Бик қадірлігіне кімгеді Яратамын, юқсынамын мен сені Сенсіз қалғаш жүрек елей сүй мені Ізлем мені, күт сен мені Тап мені Жаныңдағы ялқынарда яндыр мені Әйленіп бақма, әйленіп кетме Бұл сенің түні Сүйген ярым менің жанымда Әйленіп бақма, әйленіп кетме Бұл сенің түні Сүйген ярым менің жанымда Ұяларда гүл көремін мен сені Сен оттаба құлып сусам мені Ишет мені, бір сен мені Тап мені Жанымдағы ялқынардан құтқар мені Әйленіп бақма, әйленіп кетме Бұл сенің түні Сүйген ярым менің жанымда Әйленіп бақма, әйленіп кетме Бұл сенің түні Сүйген ярым менің жанымда Менің жанымда
deyip sırama Öşrattım da yarattım Sina koşuk bulganımna Sizmişi de kolganma Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazır indi sensiz yaşayıp Olmağını anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Bere haber kilse eğer Sen yaşagan tarafta Yaxşı kayıp bilen tulup Kızarıp ota her tong Nişikine tırırsam da Seni unuta olmadım Hazır indi sensiz yaşayıp Olmağını anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzitte Niye şimdiyim sırama Yaratam bete gitti Sırama, sırama Yaratam bete gitti Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр сәхнә арты тормышы. Гримсыз артистлар. TMTV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-без тапшыруы. Мәхәббәтнең күзе кайшагында тулы бәхет менән нур шәшә яратам дип тапкан тиң ярына күзләр аша йөрәгем дәшә мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк авазын яраттырсын үзе яратып мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк авазын яратканны тоеп яратсын Мәхәббәтнең күзе төрле була, аерылган
яратсын. Махаббатның күзі сірлі болар, қанат қойып ұшақ қиялға. Ай йылдызлар білән сірләшеді, тоң жилері білән уяна. Махаббатның күзі яқты болып, шын кестерге бары юдапсын. Бір ишітіп, ерегіз авазын яраттырсын, үзе яратып. Махаббатның күзі яқты болып, шын кестерге бары юдапсын. Бір ишітіп, ерегіз авазын яратқаны тыйып яратсын. Бір ишітіп, ерегіз авазын яраттырсын, үзе яратып. Яратқаны тыйып яратсын. Лилия Хаснулова. Сөясіңіні дейі бір азғана, неше тапқыр сұрау бердің сен. Жауап күтіп менен сабыр ғана, янарыма неше келдің сен. Келме дейі бұдан янарыма, барылдым да кеттім кереге. Сағынуға сені түз алныша, өзім келдім хаман береге. Керегіме тек сен керек екен, неге шуны соңырақ аңладым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Яратмайман деп осынада ышандырдым шуңа өзімні. Неге гіне құда шул шағында берген екен миңа төзіміні. Әр нәрсенің шүге бола дейлер, сабырлығым енді біткендір. Жер ұпқанда кеңет юғалдың сен, көңіл сені көп ма күткендір. Ерегіме тек сен керек екен, неге шуны соңырақ аңладым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Ерегіме тек сен керек екен, неге шуны соңырақ аңладым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Ерегіме тек сен керек екен, неге шуны соңырақ аңладым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Сенігіне түгел өзімді де яратмайман деп алдадым. Яратмайман деп алдадым. Рүстәм Шиғали, тегені жырлайбыз. Шул инде. Кияуге барам Ғалиге. Ғалиге барам әлі. Кияуге барам әлі.
Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali gali hillere galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Galiga baramale galiga baramale Galiga baramale galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Şulay bey Şulay Koyuna aşkaraga sügen yarım tartıp aldım Güvenime yarraga Gali gali hillere galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Koyuna aşkaraga sügen kiri birdim kirge yatıp yolaga Gali gali hillere galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Mene para kıyıka kursa gitselemeydiniz benim karamı yıka Gali gali hillere galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Düşüp gile kıyıktan selam alıp girdiniz mi benim karamı yıktan Gali gali hillere galiga baramale Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Gali isimleri maturiyatı kaldırmasana Galiga baramale galiga baramale Galiga baramale galiga baramale Galiga barmasıqa uyladım biter Sen padavna yok Uylap tırdım da ahırısı Tırna zarifqa barırmındır Hani dolarası dolda kakuk balası Ey rahmet yavgıra Uyzum savit balası TMTV-online.ru Татар музыкаль телеканалы TMTV'нің рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит-парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролеңне тап. TMTV-online.ru Без сине инде көтәбез. Алырға туры келсе де Сені бір ене көріп Күшлерде көріп уянам Сағынуларға уралам Дәшем айдарым дейіп Ех, айдар, айдар, халқың бигрәк қайнар Құшағыңда қайнарады сенің Кел яныма ұшып, алый мәлі құшып Бик сағындым айдарым менің Qaynar, qışağında qaynaradı sinem Gel yanıma ışıp, ağlay məli qışıp Bik sağımdım aydarım benim Işanasılarım kile Bir yenem diyesine Sağışlarının uzasına Бәхетләрнең буласына Үзелеп сөясең Ех, айдар, айдар, халқың бигрәк қайнар Құшағыңда қайнарады сенің Кел яныма ұшып, алый мәлі құшып Бик сағындым айдарым менің Ех, айдар, айдар, халқың бигрәк қайнар Құшағыңда қайнарады сенің Gel yanıma ışıp, ağlay мәлі qışıp Bik sağ
Yüreğimde kalgan yarımda Ernüleri bitmi Yüreğimin seni kaldırgan yara canımda Ernüleri bitmi Yüreğimin seni kaldırgan yara canımda Yaralarga deva talip bula Jon yarasın kim nerede vallar Yalgızlıkның salkın kuşağından Senden başka kimsin oralar Yalgızlıkның salkın kuşağından Senden başka kimsin oralar Ömür üter yolumuz akış kebek Bir yılganın iki yarında Ömürlükке olgan eşi yaramda Seni mengü unutulmasın yarında Ömürlükke olgan eşi yaramda Seni mengü unutulmasın yarında Mengü unutulmasın yarında Mengü unutulmasın yarımda Жай, диңгез, пляж, мадур кызлар деп 2 минут хыялланасың да бакчадагы кирәңгә ябышасың. Hatlarını alam, yuksınudan yanam. Min seni hamanda üzülüp yaratam. Kayıt indi kayıt canım, gazaplama yukta. Yandırma, güldürme, güzel hal yok başka. Anla yüreğimini, tınla yüreğimini. Bütünem yalvarım, karşı gelmeyindi. Kağıl yüzümdeki kaynar yaşlarıma. Sensiz mağnada yok, jirde yaşavıma. Күпме вакыт узды инде айрылганга. Хәзер башка берәү тора яннарында. Мин сине аңлармын, хәтта кичерермен. Тик нишләтергә соң янган йөрәгем
kilmeyindi Kağıl yüzümdeki Kaynar yaşlarıma Sensiz mağnada yok Jirde yaşağıma Anla yüreğimini, tanıla yüreğimini Ötenen yalvaram, karşı kilmeyindi Kağıl yüzümdeki kaynar yaşlarıma Sensiz mağnada yok, jirde yaşağıma Anla yüreğimini, tanıla yüreğimini Ötenen yalvaram, karşı kilmeyindi Kağıl yüzümdeki kaynar yaşlarıma Sensiz mağnada yok, jirde yaşağıma Sensiz mağnada yok, jirde yaşağıma Gün ardından günler öter Dırılı düzlü resim kebek Tek onun maturluğuna İsim gitmişsin ne kötek Fayda sine tapar mı? Yıllar boyu gider mi? Xudaydan berilgan para Canım kesagin ko'z nuri Dunyoda sen boring men bilaman Mening turmushimda bora birgina kishi yetmaydi Ko'rinmasan ko'zlarima Mening o'ylarimdan da kech Foyda seni toparman Yıllar boyu giderman Xudaydan berilgan para Canım kesagin ko'z nuri Dunyoda sen boring men bilaman
bizni yaratamiz biz ikimiz bir yürek tatlı muhabbet içinde yaşayıp birge birgelek Hey birbirimizni yaratamiz biz ikimiz bir yürek tatlı muhabbet içinde yaşayıp birge birgelek birbirimizni yaratamiz biz ikimiz bir yürek yaşayıp birge birgelek birbirimizni yaratamiz biz ikimiz bir yürek tatlı muhabbet içinde yaşayıp birge birgelek birbirimizni yaratamiz biz ikimiz bir yürek tatlı muhabbet içinde yaşayıp birge birgelek Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Генеральный партнер компания «Сувар Холдинг». Партнеры конкурса «Казанская Ривьера», «Планета Фитнес», «Луара», «Мега», «Алмаз ВИП», магазины «Гулливер», «Орби». Телефон дирекции 29 555 49. Gada radiosa Gada radiosa Gada radiosa Gada radiosa
Дәйіркәм бірге барик Güzellikini бірге қарик Нинди матур қышқы урман Уйға қалып сенде сықылан Қышқы урман Мыңға сашларға тұлған Ағашыларға бәсілер қуынған Қышлар тынған йықлый урман Bir қолымны бірге барик Аққарларға ізлер салик Шақиты болысын қышқы урман Айрылмасын қолдар қолыдан Қышқы урман Мыңға сағышларға тұлған Ағашыларға бәсілер қуынған Қышлар тынған йықлый урман Шатлықларыны ортақ етек Ғұмыр юлын бірге озик Фатихаңны берші урман бірге озик Ұлы yoldan қышқы урман Мыңға сағышларға тұлған Ағашыларға бәсілер қуынған Қышлар тынған йықлый урман Қышқы урман Айрылмасын қолдар қолыдан Қышқы урман Узик бірге ұлы юлдан Узик бірге ұлы юлдан Узик бірге Қадірлі достар, мен сізні мөһим қарар ясарға шақырдым. Білуіңізше, ТМТV каналында қазір яңа тапшыру болашақ. Менә безгә бергәләп уйлап алырга кирәк, кем бу тапшыруны алып барачак. Нәрсә? Берәр икенче вариантлар бармыни? Минем уйлавымча, монда бер генә дөрес карар. Меңләгән шайтан. Мин нәрсә? Беренчелекне сиңа бирәмме? Юк, булмас. Син үзеңне иң уңайлы вариант дип уйлыйсыңмы? Син алып баручы булсаң, барлык диңгезләр дөньяда аны ятыннан карар. Мин сезгә әйтсәм буламы? Кечкенәдән рүмә кушларны яратмыйдым. Нинди сорау буенча җыелдыгыз? Яңа тапшыруның алып баручысын хәзер без сайлыйбыз. Син менә ничек дип уйлыйсың? Anlaşıldı.
Атна сайын әлеге кызу бәхәснең ничек хәл ителүен сез шимбә кичке 7дә TMTV каналында күрә аласыз. Миксимәскә шашып яратмаска, йөрәгеңдә хисләр кызганда, язгы ташкын кебек күкрәп яшә, яшьлек уза диеп кызганма, яшьлек уза диеп кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Көрсенмә син күңелеңә яткан, сөеп кигән кием тузганга, таза булсаң кием бетәрмени, туза торсын аны кызганма, туза торсын аны кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Кире какмый рәхмәтеңне белдер, чын күңелдән ярдәм сузганга, үзеңнең дә мохтаҗ булуың бар, кылган ярдәмеңне кызганма, кылган ярдәмеңне кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Гомерлек үч яки нәфрәт тотма, ялгыш кәефеңне бозганга, башканың да кәеф күтәрелер, җылы сүзләреңне кызганма, җылы сүзләреңне кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Уфтанганнар, әйдә уфтансыннар, су аккандай вакыт узганга, яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Яннар учак булып яши алсаң, узган гомереңне кызганма. Узган гомереңне кызганма. Узган гомереңне кызганма. Akayınlar arasına, akayınlar yanına, Görüp gittin seni görüp, ey kağına kağına. Sağlısanın bak gülmegin, seni akılıkka gömüldün. Gözlerime, seni güzene de, bayanı bulup görene de.
bayram bitik duram. Yalnız bayını kuşkarmın, minar sindip duram. Baysı bayını da, baysı sin, bayram bitik duram. Yalnız bayını kuşkarmın, minar sindip duram. Bayınlar bilen şoyarıp uzaklap oynadınız. Ahırısı meni bütünley görmedi buyladınız. Sılsının ak kulmegin, seni akılıkka kübüldün. Күзләрмә син үзеңдә баян булып күренедең. Кайсы кайырда син байрам итик турам, ялгыз баянны кушкармын, мин аны синдип турам. Кайсы кайырда кайсы син байрам итик турам, ялгыз баянны kuşkarmın, inan sindip duram. Baysı bayılda, baysı sin, bayram bitik duram. Yalgız bayınna kuşkarmın, inan sindip duram. Baysı bayında, baysı sin, bayram bitik duram. Yalgız bayını kuşkarmın, minar sindip duram. Minar sindip duram, minar sindip duram. Со временем мы перестаем замечать, что наши проблемы со слухом становятся не только нашими. Ведь хорошо слышать — это так же естественно, как радоваться встрече, улыбаться, любить близких и, в конце концов, просто жить. У меня со слухом проблемы стали. Вот по телефону говорю, я не дослышу и переспрашиваю. Меня это раздражает. Я понимаю, что надо что-то делать. Я работаю на машине, вожу людей. И очень важно для меня слышать людей, видеть дорогу. Раньше я испытывал очень серьезные проблемы со слухом. Космодиск рекомендует усилитель звука Micro Ear. Покупая усилитель звука сегодня, вы сэкономите 500 рублей. Спешите сделать заказ. Портативный бытовой усилитель звука Micro Ear может усиливать звуки до 50 дБ в радиусе до 10 метров. Набор из 4 разных ушных вкладышей делает усилитель звука Micro Ear доступным абсолютно каждому. Он миниатюрен и прост в использовании. Вставьте его в ушную раковину, и вы будете слышать лучше. Вообще жизнь стала как будто другой. Я стал слышать людей, стал понимать людей. Как будто заново родился. В общем, этот усилитель звука Micro Ear изменил мою жизнь полностью. И вот после того, как я приобрел Micro Ear, у меня сразу все изменилось. Я нормально стал слышать. Я на кухне слышу телефон в спальной комнате. Человеческое ухо с усилителем Micro Ear воспринимает звуки в радиусе 10 метров с увеличением до 50 дБ. Качество и громкость сигнала напрямую зависят от плотности прилегания ушного вкладыша, поэтому Micro Ear укомплектован 4 разными вкладышами, что позволит каждому персонально подобрать необходимый размер. Удобно регулировать громкость, и есть специальная палочка в наборе. Не снимая прибор, можно настроить, сколько тебе нужно, какая громкость. На усилителе Micro Ear предусмотрено миниатюрное колесико регулировки. Изменить громкость вы можете как с помощью ногтя, так и используя специальный стержень, который также идет в комплекте с усилителем. Звоните и заказывайте персональный бытовой усилитель звука Micro Ear себе и своим родителям. Удобный, компактный и эффективный. Micro Ear рекомендует Космодиск. Наполните жизнь яркими звуками. Начните новую жизнь. Звоните сейчас.
Шын жәй ул кагыйдәләрне бозу, кеше сүзен тыңламау, йөрәк кая куша шунда юнәлү. Сезгә быел шын жәй насыйп булсын. Görəsin sin minim düşlərimə, Üməsin sıyıq hislərinə, Qarımdan azlı gözlərinə, Tınğı birmi yalar yüreğimə, Sinigine şanım, sinigine siyem, Sindi bata minim danlarım, Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sinsigen yarım, Sinigine şanım, sinigine siyem, Sindi bata minim danlarım, Min ağına biye, var min ağına, Yaratılgan sinsigen yarım. Mərhəbətkə ana күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитә. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине эзләп көтә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Мәхәббәтнең сөю шагында мәңгегә терләп яный әле. Сикәлтәле юлны бергә узып, гөрләшеп җаным яшигәле. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына
киле тизрәк каршыма. Сили, сили сагынамын шыгар идем карашыма. Жанга яңгыр була бирка, киле тизрәк каршыма. Сили, сили сагынамын шыгар идем карашыма. Назлы гөлләргә тиңлисең, синсез кырала бит. Күңелне татмый бер кемгә дә минем өчен барда шик. Күңелне татмый бер кемгә дә минем өчен барда шик. Жанга яңгыр була бирка, киле тизрәк каршыма. Сили, сили сагынамын шыгар идем карашыма. Жанга яңгыр була бирка, киле тизрәк каршыма. Сили, сили сагынамын шыгар идем карашыма. Akbulutay hıyallarda Güllər ürəsən Sağlığa düzərmə yürək Sinni gilə görəsən Sağlığa düzərmə yürək Sinni gilə görəsən Janla yanlar bula birkə Kili tizirək qarşıma Sili sili sağınamın şıgar idem qarşıma Janla yanlar bula birkə Kili tizirək qarşıma Sili sili sağınamın şıgar idem qarşıma Sili sili sağınamın şıgar idem qarşıma Sili sili sağınamın şıgar idem qarşıma Yüreğimni bölek item Kabul etip tiksin algına Gümürlükке turmuşumda Бәхетім болғына Мен сені күтем Зарығып өтем Келші еркен Сақлайк күңілде Ғөмірге Шын ярату деген саф хисне Жанымнан артық Күрем қадірлім Үзіліп сүйем Яратам сені Яратам Ölüp seni sağınam erken Хәлләремне син белсәң икән Җырларыма исемеңне Кушам кичен иртән Сөю назымны сиңа иркәм Бүләк итәм Саклый күңелдә гомергә Шын ярату деген саф хисне Жанымнан артық күрәм қадірлем Үзіліп сүйем яратам сені Яратам Очрашулар якын айта Булы киргән без һаман бер
бірге мәхәббәтнең илләрендә бірге гомергә сине яратам өзелеп сөям бәхтем дигән саклык күңелдә гомергә шын ярату дигән саф хисне жанымнан артык күрәм кадерлем өзелеп сөям яратам сине яратам Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Күзләреңнән кара белем, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Күзләреңнән кара белем, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Серле карашларың белән өзелеп син карама. Сөям дип сирегене шиш, йөрәгемне кадама. Серле карашларың белән өзелеп син карама. Сөям дип сирегене шиш, йөрәгемне кадама. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Һәр сүзеңне көтеп алам, сиреңне шишәр өчен. Хисләреңне аңлатырга җитәрме икән көчең. Һәр сүзеңне көтеп алам, сиреңне шишәр өчен. Хисләреңне аңлатырга җитәрме икән көчең. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене, силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була, сөйгәнем дип дәшәргә. Силә сирегене силә, силә силә яшермә. Шашагыңда җиңел була,
өзіп бердім Яздың бірінші шеші Бір күрде сеңа ғашық болдым Ғашық болып яшимін әлі де Шондай назлы қарашларың сенің Наз болғанға яшәуім ямлы да Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Башқаларны көрмей яшим хазір Бірге шақтар ақат шул жаныма Жырларымда менің саф хисләрі Қадірліма сүйген ярыма Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менің яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менің яннарымда Сен гелеркем Бір күрді сеңа ғашық болдым Ғашық болып яшимін әлі де Үзіліплер яратуым сені Яшәуімнің мағынасы емеді Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Яратам мен сені жаным Бар назымны бөләк етем Бұл әлі менем яннарымда Сен гелеркем Бұл әлі менем яннарымда Бір күрде сеңа ғашық болдым Кастинг какил. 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 TMTV телеканалы зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Информационная поддержка. Телерадиокомпания «Казань». Первый городской телеканал. ТМТВ. Генеральный радиопартнер «Ретро-ФМ». Генеральный интернет-партнер «Татар-Информ». Телефон дирекции 29 555 49. Корстында Хайратна Татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында милли ашлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79. 18+.
Gençlik dilini kiş yok, yar sulu mizgir janda. Bağış uyuktur akırı, ikimiz iki yardan. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Yaş mı hiç anlamayım, sana tartıla küngel. Bu sanarıp kilgen süyü, cevapsız sütüge. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Yatlar silese silesin, kim kimning sözün tuygan. Senin ismin yürekке, мәңгіге uyup koygan. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Bir eğlenip kaytık iken muhabbet yollarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Sen de azat, min de azat, güneş ışıklarından. Güneş ışıklarından. Меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+. Авыл арасын шилдере от чанасы,
Яшьлек şokta yererek bizde bulup elle günlerde. Яшьлек öte bitmegen, kartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Dili яшьлек jillerde, dili köngüllerimiz. Яшьлек kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Akıllı derde dügül, Haman yeşlikte küngül. Gözleri var gözler atarga, yarlar var yaratırga. Biz tilirip qaraganda, yarlar tilmirip qaray. Yarlar bilen yeşlik qala, nindidir vakit janay. Yeşlik ötüp bitmegen, kartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Dili yaşlık jillerde, dili köngüllerimiz. Yaşlık kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Kartlık köte oldumda, yaşlık kuva atımdan. Yaşlık bilen qalır idim, düşüp qalıp atımdan. İrte kebek yegenlerge, yürektegi yalqını. Ni dili şok, ni akıllı, qaya burim atımda. Yaşlık öte bitmegen, kartlığı kelip jitmegen. Demek eli bizning yanar günlerimiz ötmegen. Dili yaşlık jillerde, dili köngüllerimiz. Yaşlık kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Yaşlık kartlığı arasında bäxtli günlerimiz. Жылы жайлар жетті тағын, яқты yıldız көкелерді. Шол yıldızlar arasından izlim seni kişilerde. Şol yıldızlar arasından tapsam seni egerde. Üzüp alır idim lakin boyum jitmez kişilerde. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Seni benim göz nurum, kökteki yakıtlı yıldızım. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Seni benim göz nurum, kökteki yakıtlı yıldızım. Nur sibesin köklerden üstün, balkıp söyüleşir. Sen bitmin soylağan yıldız, Siligayda sırleşir. Şeynin жылы kişini desin, bir köktü balkıysın. Sizesin mi hisleriminin, sana digen tatılısın. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Seni benim göz nurum, kökteki yakıtlı yıldızım. Oş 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 yanıma, bunu
geceler gitti dağın Yaktı yıldız kukilerinde Şu yıldızlar arasından İzlim seni kişilerde Şu yıldızlar arasından Topsam seni egerde Üzüp alır idi melektin Boyum gitmez kişilerde Oş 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 yanıma Kunu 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 koyma Senin inen kuz nurun Kuketegi yakıtı yıldızım Oş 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 yanıma Kunu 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 koyma Senin inen kuz nurun Kuketegi yakıtı yıldızım Kuketegi yakıtı Yıldızım, yıldızım, yıldızım Ой, юк, жамагат. Мен быйыл Мисырга бармыйм. А узган елны мен Таитига бармаган идем. Аның алдында мен Кипрга бармадым. Менә киләсе елга мен кая бармаячагымны әлегә әйтә алмыйм. Сүйем сені көптен, әйтшін ешлемекен, Йөрәк хисләрімні тыя алмыйм. Карашларың шаян, югалыплар калам, Сөюемне һаман әйтә алмыйм. Сандугачкай булып, бөдрәк талыга кунып, Сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izleme. Sandугачкай булып, бөдрәк талыга кунып, Сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izleme. Нурлы йөзләреңә, серле күзләреңә, Карыйм, карап туя алмыйм. Син елмаясың, утларга саласың, Мин бит синнән башка яна алмыйм. Сандугачкай булып, бөдрәк талга кунып, Сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izlәмә. Уйлар шиксез галләм, җир шарын әйләнәм, үз-үземә урын таба алмыйм. Сулкып тибә йөрәк, аңа сердәш кирәк, Синсез инде мин яши алмыйм. Сандугачкай булып, бөдрәк талыга кунып, Сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izlәмә. Сандугачкай булып, бөдрәк талга кунып, Сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izlәмә. Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, Башкалардан сөю izlәмә. Башкалардан сөю izlәмә. Мечтаете выглядеть стройно в обтягивающих джинсах, но из-за лишнего веса не можете себе это позволить?
Представляем Slim Jeggings. Стильные модные леггинсы, которые не только выглядят как джинсы, но и эффективно моделируют вашу фигуру, скрывая ее недостатки. Без неудобных застежек, швов и молний Slim Jeggings очень эластичны. Вы без проблем подберете себе подходящий размер. Хватит стесняться своей фигуры и носить эти бесформенные штаны и блузки. Станьте стройнее на 1 или даже на 2 размера с помощью новых леггинсов Slim Jeggings. Оцените по достоинству все преимущества Slim Jeggings. Выберите свой цвет – черный, синий или серый. Встречайте новые Slim Jeggings из ограниченной дизайнерской серии модной расцветки «Леопард». Позвоните сейчас и закажите классические Slim Jeggings или Slim Jeggings Leopard по этой невероятно низкой цене. Торопитесь, предложение ограничено. Вы достойны того, чтобы выглядеть красиво. Леггинсы Slim Jeggings подарит вам возможность подчеркнуть силуэт, скрывая недостатки вашей фигуры. Секрет заключается в регулируемом широком поясе, который скрывает неровности, визуально разглаживает кожу, скрывает жировые отложения на животе, талии, боках, бедрах и ногах. А благодаря усовершенствованной ткани под джеггинсами не видны контуры нижнего белья. А самое главное, леггинсы Slim Jeggings придают форму ягодицам и приподнимают их. Звоните и заказывайте ваш новый Slim Jeggings Leopard по этой уникально низкой цене. Цена будет действительно на протяжении непродолжительного периода. Вы достойны того, чтобы выглядеть красиво. Стильные леггинсы Slim Jeggings подарит вам возможность подчеркнуть силуэт, скрывая недостатки вашей фигуры. Леггинсы Slim Jeggings выглядят как джинсы, но ощущаются как леггинсы. Создавайте ваш новый образ с классическими Slim Jeggings'ами черными, синего или серого цвета. Или восхищайте новыми джеггинсами из ограниченной дизайнерской коллекции яркой и энергичной расцветки «Леопард». Преимущество леопардовых Slim Jeggings в том, что вы можете сочетать их абсолютно с разными стилями одежды. Например, с домашним, со спортивным стилем, либо для вечернего выхода. Мне сразу захотелось приобрести эти Slim Jeggings. Они красивые и очень удобные. У меня уже есть классические, и я обязательно приобрету себе еще и леопардовые. Звоните и заказывайте ваши Slim Jeggings любой расцветки по этой невероятно низкой цене. Не упустите ваш шанс выглядеть красиво и стройно. Торопитесь, предложение ограничено. Haksızlık bilen kilişmem, ağırlıkka girişmem. Sina bulgan his turunda başkalarga sirişişmem. Anlaysın miken sen şuna hislerim şen ikenin. Sorgı bittem, küttem, küttem, uçraşular jitkenin. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne kot eydem, yoksun anşaklarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne kot eydem, yoksun anşaklarımda. Sileriydim sırlarımni ko'ngildagi bulg'anin. Bilsang edi yuragimning nindi hisga to'lg'anin. Sen deyib ota-tonlarim, sen deb kuylar yozlarim. Bilsang edi shul so'zlarda ko'pmi seyu nazbarim. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul so'zimni qotqol eydem, yo'qsin anshaqlarimda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul so'zimni qotqol eydem, yo'qsin anshaqlarimda. Ko'nglimning quyoshi sen, sening bilan bek rahat. Dunyo bizni go'zal etar, o'rtaq bo'lgan muhabbat. Nina tezdan ko'rishir biz, barsing senga suylarman. Nazlab shashlaringdan seni kutdim deyarman. Tiksin günne, hey. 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 Tiksin günne,
gene teksin bu yanlarımda. Şu sözümle katmalaydım yoksun şakalarımda. Әтиләр йыламыйдылар, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа. Әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр аз сүзле диләр, хаклык бар бу сүзләрдә. Әтиемнең әйтер сүзе яшеренгән күзләрдә. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр хиссез солы диләр, нишләп хиссез буласынар аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Аларның даирәгенедә. Инсаф хискә урын бар. Мин Әлфинәс Хәмова. Иркә. Рамил Нуриев. Гүзәл Әхмәтова. Назба. Без төрлечә уйлыйбыз. Төрлечә җырлыйбыз. Бары тик сезнең өчен. Мин дә. Ул да. Гомумән барлык йолдызлар. ТМТV каналында музыкаль биеклек тапшыруында. Якшәмбе кичке 6-да. Карагыз. Безнең белән булыгыз. Безнең белән җырлагыз.
Çeşmenin şelter Ağışın tınla deydi Tınlarga kuşlar Urmanga alып келеді Шақырдың баланларға Көрдейдің әнәм ишек Гүллерді шәшәрләріні Иркен жилер исі Шақырдың баланларға Көрдейдің әнәм ишек Güllerini şeşerlerini İrgeliciler ise İyi günler şavlap durgan Tırlarga sen kilidin Şuşundan güç başlana Бәхеті туған илінің Ишітем yüreğimнің Bu жыры сенің хақыта Ей тұрмыш güzelligin Жырларда жырларлықта Ишітем yüreğimнің Bu жыры сенің хақыта Ей тұрмыш güzelligin Жырларда жырларлықла Үйретті мені тұрмыш Дауылға берішмәске Сен жырлап яша дейдің Қуақым yok келішмәске Бар болған емнәріңі Жыр етіп жырлар үшін Күш бердің көкірегіме Uyattım yürek kıyısın Var bulan yanlarını Jör etip jırlar için Güç verin küreğime Uyattım yürek kıyısın Kabul et yüreğimi Bu jırı senin hakıta Ey durmuş güzelliğin Жырларда жырларлықла Ей тұрмыш güzelligin Жырларда жырларлықла
Красивый и опрятный внешний вид является визитной карточкой любого мужчины. Деловые встречи и командировки требуют еще больших усилий для поддержания своего собственного стиля. Но ежедневный уход за своей внешностью нередко бывает мучительным и небезопасным. Ведь можно порезаться бритвой или уколоться ножницами. Нам, женщинам, безусловно, нравится, когда рядом с нами аккуратный и ухоженный мужчина. Для своих мужчин мы нашли универсальное решение на каждый день. Триммер Микротач. Прибор удобен для удаления волос на тех участках тела, где нельзя использовать бритву и ножницы. С помощью триммера Микротач вы аккуратно удалите волосы, сбривая их максимально близко к коже. А благодаря встроенной подсветке вы не пропустите ни единого волоска. Триммер имеет обтекаемую форму и не выскальзывает из рук. Им можно сбривать волосы, растущие на тыльной стороне шеи. Он дарит такое чистое бритье, что и бритва. С помощью насадок вы контролируете, сколько волос удалять. Удалите совсем немного или же удалите все волоски. Меняйте внешность по своему желанию, легко корректируя форму бороды, усов или бакенбардов. Обратите внимание, новый Микротач Switchblade в ярком оранжевом цвете. Еще больше насадок. Меняйте их одним движением руки. Подстричь, подровнять, удалить нежелательные волосы. Без проблем, без раздражения даже на чувствительной коже. Компактный и мобильный триммер работает от батареек. Вы всегда можете взять его с собой. Безупречный внешний вид в любое время вместе с Микротач Switchblade. Выберите свой Микротач. Микротач Макс. Компактный, простой и удобный в использовании. Удаляет волоски в труднодоступных местах. Подходит для обрезки и подравнивания усов, бровей и бороды. В комплекте микронасадка 4 и 2 мм, микронасадка 6 мм, щетка для очистки, дорожный набор Grooming Kit. Микротач Switchblade удаляет растительность на теле, подходит для подравнивания усов, бороды, бакенбардов, безболезненно удаляет волосы в носу и ушах, подравнивает прическу, подходит для взрослой и детской стрижки. В комплекте 3 микронасадки 6, 4 и 2 мм, насадка-расческа для стрижки и подравнивания волос, насадка-триммер среднего размера, щетка для очистки. Не упустите свой шанс сделать выгодную покупку уже сегодня. Звоните и заказывайте, и мы доставим ваш заказ в любую точку России. Все звонки по России бесплатные даже с мобильного телефона. Совершайте выгодные покупки Стоп-шоп. Жай, күңелләрдә. Тоя белергә генә кирәк.
Янәшәңдә килә минем барасың, җаныкаем, җанашым, сиңа төбәк карашым, гомер буе янәшәңдә килә минем барасың, гомер буе янәшәңдә килә минем барасың. Бара бит. Егетләр, яшь бара чыннан да бара. Туган көн бер генә көн ул, берничә сәгать кенә. Дус-ишләрне җыяр өчен ул бит бер сәбәп кенә. Бүген минем туган көнем, яшь бара бит егетләр. Яшь барса да күңел һаман, яшь бала бит егетләр. Яшь булса да яшь бара бит егетләр. Туган көн җырлап җырлашып утырыр өчен бит ул. Күңелләрне җыр-моң белән тутырыр өчен бит ул. Бүген минем туган көнем, яшь бара бит егетләр. Яшь барса да күңел һаман, яшь бала бит егетләр. Яшь булса да яшь бара бит егетләр. Күңелдәге моңсулыкны җыр белән басыйк әле. Туган көн дип үзебезгә бер бәйрәм ясыйк әле. Бүген минем туган көнем, яшь бара бит егетләр. Яшь барса да күңел һаман, яшь бала бит егетләр. Яшь булса да яшь бара бит егетләр. Бүген минем туган көнем, яшь бара бит егетләр. Яшь барса да күңел һаман, яшь бала бит егетләр. Яшь булса да яшь бара бит егетләр. Яшь булса да яшь бара бит егетләр. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык, тазалык, гаилә бәхете дип калабыз. Исән сау булыгыз. Бәхетле булыгыз. Сиңа булган сөюемнән йөри идем тилемәре. Бу дөньяның бар бәхетен
Dünyadağı ilahi kış Mehabbet kattabınam Seni tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Seni tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Turmuşumdan nura ide Sina bulgan söyüvem Hava gibi kirek ide Min yaratam diyuven Min yaratam diyuven Dünyadağı ilahi güç Mehabbet kattabına Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Dert dolu idi yüreğim Bitmezde idi kışım Elleriler işli idim Sin mine kursun işin Sin mine kursun işin Dünyadağı ilahi güç Mehabbet kattabına Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Sağınam Sine tugel Sina bulgan Seyuvimne Yazmışıma rahmet okuyayım Işratqanğa seni yo'limda Baxtimni shitdan izlamadim U bit mening qo'limda Rahmatlarim senga motorima Menga bo'lgan jili qarashini Yoqtiriblar keta dunyolari Bo'lsan agar yonlarimda Rahmatlarim senga motorima Menga bo'lgan jili qarashini Yoqtiriblar keta dunyolari Bo'lsan agar yonlarimda
Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлап сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, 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 сиңа. Сөюебез кимемәсен, саклык булсын һәрчә күңелдә. Урын алып чәчәк аттың йөрәгемнең түрендә. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бір-біріңні ихлас яратканда, ярлар керми араға. Насип булсын иде һәр йөрәккә, мәхәббәттән кайнар яннарга. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Мәхәббәтнең сәрле ачкычларын саклый гашыкларның йөрәге. Тоеп яшәү кирәк бу тормышта, бер-береңгә һәр чак кирәген. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Бәгъдә калсын, изге булып калсын, саклансын ул йөрәк түрендә. Йолдызларда гүя серле яна, гашыкларның сөю күгендә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрнең саф сөюен,
Кастинг какил. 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 TMTV телеканалы Зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил. Һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Кәрим Тинчурин театры тәкъдим итә. 24 май Илһам Гали әсәре буенча куелган беренче мәхәббәт тылсымлы комедиясе. Корстында һәр атна татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында миллионлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79. 18+. Матбугат.ру булмас димә, дөнья бу. Дусларым, dünya bit ol табышыма. Яшәргә тырышабыз, табышмактан калышыма. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Нинди матур дөньябызла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Булсын диеп яшибез бит, булсын диеп янабыз. Үзебезнең артыбыздан якты юллар салабыз. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Бәхет, шадлык, куаныштан тормыш гөрләп турсыныга. Тормыш гөрләп турсыныга.
жырларымның бірсін тәқдим етесім келе. Илназ Бах ижад еткен жыр «Қызыл шешек». Рахим етіп тыңлағысы кеттік. Иркем йөргән серле бакчалардан кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрап тажын үзәм, сибә киләм аны юлына ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел иркем яратмый, ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел иркем яратмый. Беләм инде сөйә бит ул мине, тик нигәдер йөрәк аңламый. Кулларына кызыл чәчәк алда, тагын бер кат сынап карада. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Кызыл чәчәк мәхәббәт билгесе, кулларыма җыеп алыйм да, чыгам иркәм юлларыңа кабат, сөюеңне сынап карыйм да. Ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел иркем яратмый, яратмый, ярата, ярата, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата, йөрәк сагышларын тарата. Жайның соңғы ойы дуслар. Таңға қадар ерегіз. Хисләремә ялыктың салын, ник урладың карашымны, елмаерга сәбәп табын, сөендердең син таң кышын, көтмәгәндән кыш көне үтеп кердең җаныма, уйларымны әсир иттең, күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йылдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче жаннарыма. Канатланып, ышып барам,
Sensiz bәхетімді тапмам Қараңғыдан Яқты ізін Менен сиңа юлар салған Алдай алмам Сандуғашын Күңелімнен Юл аштым Ізлейм сені Қиғаш қашын Елмайдың да менен қаштым Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарымда Дәуа берші жанарыма Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарымда Дәуа берші жанарыма Сағынамын таң йылдызын Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам янарымда Дәуам берші жанарыма Сағынамын таң йылдызын Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам янарымда Дәуа берші жанарыма Сағынамын таң йылдызын Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам янарымда Дәуа берші жанарыма Толған айға қара Сабыйлар шайыла Мен бір сұрау бердім Әйтші дедім ойла Неден күйді көңіл Не көйлар шат түгіл Не күйем юк күннің Кеша түгіл бүгін Бірні де дәшмәді ай Ишітмәді дә бұғай Түні жилі дәшті сықрар Нәрсә сырыйсың уйлап Күйә көңіл ялғаннан Яқыннар ташлағаннан Ең қадірлі нәрсәні Жерлерге таптағаннан Көкке қарым Тен қошымнан сұрым Юғалқан бәхітімні Қайлардан табып алайын Юк дейді күш бітті Өткен нәрсе өтті Бізге деген бәхіт Бір таңда ұшып кетті Айтылған түн еді Түннің салқын жилі Хаман күйләп жүрді Бір бек маңсу күйлі
Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gitüler yamansa. Dağına kadar kaynar yüreklerinin vəğdələrin tınlay ağım su. Şən күңелдән vəğdələr birişkəş, ayrılılar bigərək yamansa. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәрвакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline.
Болсын әлі, сыңа қалма. Bir қашында сыңа қалмағыз. Бәйрәмнәр белән батыр ясарга керек, Алла берсә. Рәхмәт сезгә. Минем сиңа кирәклегене бер анларсың әле. Гомереңнең ул шырында булыр шундый мәле. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Çalmay bir anlarsın әлі. Ayrılığı şuğalau yaşavlarının yemi. Sığma kalma, yaratuны sin ağlarga. Sin tarışma kirek tügel, üz-üzengni aldarga. Sığma kalma, yaratуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Опа, ел бергәләп кызым. Карсакта кул чабыгын дейде. Хоп. Менә бит, булдырасыз бит. Рәхмәт ялсын. Ondan başka yaşarım deyip uyulağına jingel. Yılmayırga tırışsaq da kitik bula ol köngel. Eyde birge. Sığma kalma, yaratuны sin аңларга. Sin tırışma kirek түгел, үз-үзеңне алдарга. Eyde birge. Sığma kalma, yaratuны sin аңларга. Sin tırışma kirek түгел, үз-үзеңне алдарга. Sin tırışma kirek түгел, үз-үзеңне алдарга. Үз-үзеңне алдарга. Рәхмәт ялсын, бәйрәмнәр белән. Ришат Фазли Ахмад. Гаиләемне байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр, бер-береңне бәхетле итүдән. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзенне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ята.
tökmesen Xuday bergen мәхәббәтең сакла Шит ятларга үзең чүкмәсәң Шунда гына таңнар бергә атар Күзләр күзне назлар килер язлар Язмыш бергә юллар юлга ятар Куллар кулыда һәр чак булырлар Шунда гына таңнар бергә атар Күзләр күзне назлар килер язлар Язмыш бергә юллар юлга ятар Куллар кулыда һәр чак булырлар Язмыш бергә юллар юлга ятар Куллар кулыда һәр чак булырлар Куллар кулыда һәр чак булырлар Zamanalar zindanından kaçıp Gök yüzünde sönmez ay balkada Bellerinde ötken hancer idi Yüreğinde izgetin yalkını Sinirlerini yollab alaydın Dingizleri de sin alsaydı Allaları alışıngan şakta Kugende bit şul bir aydı Ey musafir yıldızlarga qara Mengelikке yol tutuğun ahırı Nişlep seni atın aksap bara Hüseyin Bekri şırın big akırı
Офокларга таба шаулап ява. Мин бит күрәм йөрәгеңдә сине. Өмет тутып әле һаман яна. Вредители атакуют, а борьба с ними не приносит ощутимых результатов. Они появляются снова и снова. Как-то вечером я проснулся, захотел выпить водички. Захожу на кухню, там бегают тараканы. Вот ходили, мучились со всякими средствами, пытались побороть эту проблему. Решение есть. PS Reject – универсальный прибор нового поколения, который навсегда избавит ваш дом от грызунов и насекомых. Мыши, крысы, тараканы, жуки, муравьи, комары, пауки и мухи. С PS Reject вы избавитесь от них раз и навсегда. Я поспрашивала всех своих знакомых, всех друзей, и мне посоветовали прекраснейшую вещь. Вот этот PS Reject. Вот, я его заказала, и у нас сейчас никаких проблем вообще нет.
Эффективность прибора основана на двух принципах воздействия. Ультразвуковые колебания отпугивают летающих насекомых, а электромагнитные импульсы негативно воздействуют на нервную систему грызунов и насекомых, создавая неблагоприятную для них атмосферу и не вызывая эффекта привыкания. Импульсы передаются по электропроводам, и грызуны и насекомые не могут вычислить источник опасности. Опасной кажется вся территория. Инстинкт самосохранения заставляет их как можно скорее покинуть опасное место. Нам друзья посоветовали купить Spectre Jack. После приобретения мы его включили, и в течение недели мы обнаружили, что тараканов нет. Spectre Jack я советую всем. Он избавил нас от тараканов. Он действительно работает. Теперь вы сможете избавить свой дом от грызунов и насекомых самостоятельно, без всякого риска и лишних затрат. Пользоваться просто невероятно удобно. Его воткнул в розетку, и все, он работает. И самое приятное, нет ни запаха, ни грязи, ни мертвых насекомых. А еще он совершенно безвреден для моей кошки. Еще заметили, что он даже совсем не тратит никакой электроэнергии. Современные исследователи нашли принципиально новый подход к решению проблемы и разработали прибор Pest Reject. Одновременное воздействие ультразвука и постоянно меняющихся электромагнитных импульсов передают насекомым тревожные сигналы, нарушая их жизненный цикл. Такое воздействие не вызывает эффекта привыкания. Ваше жилье больше не кажется грызунам и насекомым привлекательным, и они спешат покинуть опасное место навсегда. С Pest Reject ваш дом только ваша крепость, и никаких незваных гостей. Попробуйте и вы. Избавьте свой дом от грызунов и насекомых с универсальным прибором Pest Reject. Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. «100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Миңа калса, мәктәпләрдә җәйне ничек үткәрдем дигән иншаны яңаша исемләргә кирәк. Мәсәлән, мин җәйнең ничек узганын сизми дә калдым. Дөресрәк була. Беркемдә мәңгегә килмәгән бу җиргә, ә син ташлап киттең бигирдә. Кулларым алып, синең сурәтеңне искә алам. Күңелдән бер адым ялгыш, әй син усал язмыш. Мәхрүм иттең син мине дустымнан. Йокла тынычлап, тыныч йокла дустым. Синең җырың минем күңелемдә. Килмәгән бу җиргә, ә син ташлап киттең бик иртә. Бүген син яраткан чәчәкләр бәйләмен җыеп куям башыңа. Бер адым ялгыш, әй син усал язмыш. Мәхрүм иттең син мине дустыңнан. Йокла тынычлап, тыныч йокла дустым. Синең җырың минем
башлыйбыз дөньяларны килгән кебек мәңгегә тойып бәхет мизгелләрен яшәйек гомергә бик килешми күңелгәйләр мәңге яшисе килә тормыш муллыгы байлыкларны бирсенләр җиргә илгә бик килешми күңелгә
Turmuş kuşağında ikəv yaşağında bir-birimizni üzülüp süygəndə altın küskünündə basu kengligində uturtduq biz yap-yaş imanlar altın küskünündə basu kengligində uturtduq biz yap-yaş imanlar. Bizning ömür bilan yarışıp üseymen yam-yaşilga kümüp jirlerini biz uturtkan işin bir yaşlık kışın jinger olar kuru jillerini biz uturtkan işin bir yaşlık kışın jinger olar kuru jillerini. Yarsu yıllar üte yaktı yazılar jite şul alanıga ikev kiler biz gümür matur üte urman şaula bize yaşlık devam ite diyar biz gümür matur üte urman şaula bize yaşlık devam ite diyar biz yaşlık devam ite diyar biz. Soğuşlanma min yanыңda bulamağınığa soğuşlanma yapraklar kıyılğanığa soğuşlanma küzgü jiller yalağanığa soğuşlanma kişin kıyaş bayığanığa soğuşlanma kıyaş bayığanığa kıyır шығышына қарап келіп аралға жер сулашы білән сулап атылатанға сүйгімерің ол берілген бір тапқырға атла алға бары көрме бұрылып артқа Sağışlanma bir kim seni anlamasa tüne qarаңғысында bir özün қалсаң sağışlanma bir mizgildey ғұмырың өтсе sağışlanma шешелеріңні жиллер сүтсе sağışlanma şeşlerin sütülse Kıyaş шығышына қарап келіп аралға жер сулашы белән сулап атыла таңға сүйгімерің
тапқырға Отла алға қари көрме бұрылып артқа Сағышланыма келер әлі тағын язылар Сағышланыма Құяш нұры сенен азылар Сағышланыма Нұрлар шешімей отса таңынар Сағышланыма бұл жерде өз орының бар Сағышланыма бұл жерде орының бар Құяш шығышына қарап келе баралыға Жер сұлышы белен сулап атыла таңға Сүйгімеріні ол берілген бір тапқырға Атла алға қари көрме бұрылып артқа Атла алға қари көрме бұрылып артқа Атла алға қари көрме бұрылып артқа Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қараға шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кір юу машинасына қадар шанышлы немец сифаты белән Казанда. Миле кибеті, Назарбаев урамы 16. Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. $100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Календарьға көз салып алығыз. Сваркодан сварка аппарат алырға соңға қалмайсызмы? Июнь азағына қадар генә Сваркода 20%-қа қадар ташламалар. Сироф урама 22-24. Сварко супермаркеті 2-901-091. Сварко.ру. Корстында Харотна Татар пәнжешәмбісі. Лебуфет ресторанында милли ашлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Әкишен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279-30-79. 18+. Юсуф Жафарович, сіз аңлағыз. Анда яңғырла кәне. Яңғыр сәбәп түгел. Яңғыр керек нәрсе. Гайып үзеңдә. Тарихны, кешеләрне күбрәк күрсәт. Фото рәсемнәреңдә акча түгел бит. Сорауларны яхшырак әзерлә. Җитәр, бар, эшлә.
Yaşa jirde jır kolları, jırın unutulmasın. Jırılanmagan jırın balı, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin sunumasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin sunumasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde nurun kalsın, ul nur tınıklanmasın. Nursuz ötken ömür için hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin sunmasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izlerin sunmasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde ismin kalsın, ismin ölümsüz olsun. Senin kalgan buğunlarga yanışım ayak bulsun. Yaşa jirde iz kaldırıp, izleri sunmasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, izleri sunmasın. Bulgan ömerlerin ışın, hükünürlük bulmasın. Hükünürlük bulmasın. Hükünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp, özlerin sulanmasın. Kalgan ömürlerin için hükünürlük bulmasın. TMTV каналында топ клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш, төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Bas katı bas, ayakların dolmasın. Bas nıgırık bas, bir köngülün duymasın. Buzlu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlıq bulmasın. Buzlu yaşlık mizgelim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlıq bulmasın. Bas akın bas,
Kanatların jilpensin, bas başıma bas, yüreklerini jilketsin. Sağdaşlarını toratırlık dertli keyler sivilsin. Mıngsızlarga mыңlar berip şuşu küye biyitsin. Sağdaşlarını toratırlık dertli keyler sivilsin. Mıngsızlarga mыңlar berip şuşu küye biyitsin. Nere begelsin, bas ışı bas, tuzanları berkelsin. Karmışının parmakları düğmelerden yığırsın. Bir işe oturganlar tüze olmay bilsin. Karmışının parmakları düğmelerden yığırsın. Bir işe oturganlar tüze olmay bilsin. Bas, unganlığın könensin. Bas, jitizligin könensin. Seni kürgen kızlarında boşkaları eğlensin. Aşık bolun büyüğüne köngülleri beylensin. Seni kürgen kızlarında boşkaları eğlensin. Aşık bolun büyüğüne köngülleri beylensin. Bas, katır bas, ayakların talmasın. Bas, mığlak bas, büyük köngülün duymasın. Uzi yaştık mizgelen deyip ökenirge kalmasın. Ötek gitti ömürüm deyip utanırlık bolmasın. Uzi yaştık mizgelen deyip ökenirge kalmasın. Ötek gitti ömürüm deyip utanırlık bolmasın. Uzi yaştık mizgelen deyip ökenirge kalmasın. Ötek gitti ömürüm deyip utanırlık bolmasın. Uzi yaştık mizgelen deyip ökenirge kalmasın. Ötek gitti ömürüm deyip utanırlık bolmasın. İzlemişe gene ayıpları. Durmuş yılga kıdırı seylemezse. Şu alanlar bütün ceplere. Yaratan eminim kimi varlı yalnız bulmayana. Yüreğimden kalabarı gümürlere. Dağlarla ezilir kılsın ayırsın. Gelip olmaz ömürler nesin. Dağlarla mine. Uylan hele mehrim aşıkmışa. Sözlerimle jillerge jiberme. Barda jitiş zamanem benige. Var kırfekte şıklar tibreler. Yaradan eminim kimi varlı yalnız bulmayana. Yüreğimden kalabarı gümürlere. Dağlarla ezilir kılsın arırsan. Gelip olmaz ömürler nesin. Dağlarla
ишетелі бары бір мезгілге Сен тепкен сабыр жүрегімні Сабақ аламаздан хаталарда Bir evi tur dünya kireğine Yaradan eminim kıymık Barlı yalnız bulmay gale Yüreğimden kala barık ömürlere Dağlale Ezilir kılsın arırsın Kili bulmaz ömürlerden Sen dağlale emine Yaradan eminim kıymık Barlı yalnız bulmay gale Yüreğimden kala barık ömürlere Dağlale Ezilir kılsın arırsın Kili bulmaz ömürlerde Sen dağlale emine Якутия оқушылары мен жай күндерін нишек үткәрдем темасына инша язып тормыйлар. Аларның жайгы тормышынан 1-2 көн нишек узганы беркемгә дә кызык түгел. Яратырсың дейсіз төкүрүдө Сүйгеніңді дейсіз табарсың Эх білерге мәңгі сүйдірір яр Нишек етіп екен қарарсың Эх білерге мәңгі сүйдірір яр Нишек етіп екен қарарсың Шық әлі, шық менің yollarıma Тұтыр бір қара көзіме Сенің назлы, яғымлы қарашта Бәхіт нұры күшсін yüzüme Сүйгенімні ізлеп ару білмей Қарашларға кіріп адаштым Эх аңларға қойсығына индім Барым миңа деген қарарсың Эх аңларға қойсығына индім Барым миңа деген қарарсың Шық әлі, шық менің yollarıma Тұтыр бір қара көзіме Сенің назлы, яғымлы қарашта Бәхіт нұры күшсін yüzüme Кел әлі, кел сөз мен құландым Бөлек ет ұшырашу шатлығы Сенің белән бір ғұмыр яшасам Валлахи кир
Мечтаете выглядеть стройно в обтягивающих джинсах, но из-за лишнего веса не можете себе это позволить? Представляем Slim Jeggings – стильные модные леггинсы, которые не только выглядят как джинсы, но и эффективно моделируют вашу фигуру, скрывая ее недостатки. Без неудобных застежек, швов и молний Slim Jeggings очень эластичны. Вы без проблем подберете себе подходящий размер. Хватит стесняться своей фигуры и носить эти бесформенные штаны и блузки. Станьте стройнее на 1 или даже на 2 размера с помощью новых леггинсов Slim Jeggings. Оцените по достоинству все преимущества Slim Jeggings. Выберите свой цвет – черный, синий или серый. Встречайте новые Slim Jeggings из ограниченной дизайнерской серии модной расцветки «Леопард». Позвоните сейчас и закажите классические Slim Jeggings или Slim Jeggings Leopard по этой невероятно низкой цене. Торопитесь, предложение ограничено. Вы достойны того, чтобы выглядеть красиво. Леггинсы Slim Jeggings подарят вам возможность подчеркнуть силуэт, скрывая недостатки вашей фигуры. Секрет заключается в регулируемом широком поясе, который скрывает неровности, визуально разглаживает кожу, скрывает жировые отложения на животе, талии, боках, бедрах и ногах. А благодаря усовершенствованной ткани под джеггинсами не видны контуры нижнего белья. А самое главное, леггинсы Slim Jeggings придают форму ягодицам и приподнимают их. Звоните и заказывайте ваш новый Slim Jeggings Leopard по этой уникально низкой цене. Цена будет действительно на протяжении непродолжительного периода. Вы достойны того, чтобы выглядеть красиво. Стильные леггинсы Slim Jeggings подарят вам возможность подчеркнуть силуэт, скрывая недостатки вашей фигуры. Леггинсы Slim Jeggings выглядят как джинсы, но ощущаются как леггинсы. Создавайте ваш новый образ с классическими Slim Jeggings'ами черными, синего или серого цвета. Или восхищайте новыми джеггинсами из ограниченной дизайнерской коллекции яркой и энергичной расцветки «Леопард». Преимущество леопардовых Slim Jeggings в том, что вы можете сочетать их абсолютно с разными стилями одежды. Например, с домашним, со спортивным стилем, либо для вечернего выхода. Мне сразу захотелось приобрести эти Slim Jeggings. Они красивые и очень удобные. У меня уже есть классические, и я обязательно приобрету себе еще и леопардовые. Звоните и заказывайте ваши Slim Jeggings любой расцветки по этой невероятно низкой цене. Не упустите ваш шанс выглядеть красиво и стройно. Торопитесь, предложение ограничено. Kışlar kite, tüye buranın qarın. Nişençi kışını zatam, nişev qalğandır tağın. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütep. Kışlar yazlar ellenişe, ömürgüne bir tük. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütep. Kışlar yazlar ellenişe, ömürgüne bir tük. Yazlar kile, yine şeşkede sirin. Küpme yazlar karşıladım, küpmesin kütüp yerim. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütep. Kışlar yazlar ellenişe, ömürgüne bir tük. Kışta yazda bir artlı, tıralar şulay ütep. Kışlar yazlar ellenişe, ömürgüne bir tük.
Гомер ага, кышлар язылар, күзләргә җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер-бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә ничә, гомер генә бер-бер төк. Кышта язда бер-бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә ничә, гомер генә бер-бер төк. Кышлар язлар әллә ничә, гомер генә бер-бер төк. Зур өлеш кірді біз жамағат күлі өлкәсіне. Тек өзіміз генә қалмай әдәм күлкісіне. Шимбә кешке сағат 8-дә ТМТV каналында. Кілік әлі тапшыруы. Мин қарайым кілә. Бүтін дүния қарай кілә. Син де қарамайша қалма. Кірәрсің син де.
атап жырлыйм, күзләремә бәлкем карарсың. Җаным тулы якты икәнлеген, күзләремә карап аңларсың. Ишетәмсең сиңа атап жырлыйм, бәхет булып кершиемә. Җәй уртамда язны өмет итмим, бик азга да күңелем сөенә. Китә калсам, арайрак димә, шикләп булмый. Җаннар арасын җырымны син, бары тик ытып кал, җырым аша килеп табарсың. Китә калсам, арайрак димә, шикләп булмый. Җаннар арасын җырымны син, бары тик ытып кал, җырым аша килеп табарсың. Ишетәмсең сиңа атап жырлыйм, җаны җылымны бүләк итәрмен. Сафлык булып керсәң акыймә, мәңге тугры булып көтәрмен. Ишетәмсең сиңа атап жырлыйм, иркәләрмен, шашып сөярмен. Шатлыкларың белән янармын да, кайгы килсә бергә көярмен. Китә калсаң, арайрак димә, шикләп булмый. Җаннар арасын җырымны син, бары тик онытма, җырым аша килеп табарсың. Китә калсаң, арайрак димә, шикләп булмый. Җаннар арасын җырымны син, бары тик онытма, җырым аша килеп табарсың. Җырымны син, бары тик онытма, җырым аша килеп табарсың. Ямлы май айлары безне таныштырды. Ел ярымнан Ходай канатны кайырды. Шундый ихлас хисләр икебездә туды. Нигә икән язмыш безләрне айырды. Төшләремә керде, önümde kuş çalandı. Rüyama kın tuğup tarattı hıyalını. Hallerimden kilse kaytarıp vakitni. Duyar idim güzelim senin naz kışakını. Bükte kütken idim yavur o karlarını. Күрергә генә сын
Битлерге язмадым, ялгыз каршыладым. Bu yılgı kışımны, yürekni sündürdün. Aldın küz nurumna, düşlerime kirdin. Önümde kuş çılandı, bir yana gün tuğup tarattı hıyalını. Hallerimden kilse, baytarıp vakitni. Duyar idim güzelim, senin naz kışakını. Süyünüşler hazır, hatireler barı. Üzülüp yaratam, sen kütken qarlarını. Gözlerin, şeşlerin, bikte sağındırdı. İşitir idim güzel, nazlı tavışını. Düşlerime kirdin, önümde kuş çılandı. Her yana gün tuğup tarattı hıyalını. Hallerimden kilse, kaytarıp vakitni. Duyar idim güzel, senin naz kışakını. Duyar idim güzel, senin naz kışakını. Yok indisin, güzelim, yok. Мен Барс медиа компаниясына на кастинг аша келдім. 21 май күні Карин Тинчурин театрында сен де өзіңді сынап қалырға тиешсің. Бұл сенің йылдызлы шансың. Уникаль мүмкінлікні қолымнан ышқындырма. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 05 03. 6+. Һәр дүшәмбе кичке сагат 8-дә мин Әбри Хабриев, мин Алмаз Гыйлметдинов һәм мин Айваз Садыров сезне Татар радиосында сенсацион скандаль шоу тыңларга чакырабыз. Бүреләр белән бию! Бұрын заманда кәжә командар сайысқан сотник, үрдәк Ельцин президент булган заманда яшәгән булган бер гаилә. Алар бик тату яшәгәннәр, күгәрченнәр кебек шөкердәшеп гомер кичергәннәр. Тәрәзәдән башта берсе очып чыккан, аннан икенчесе. Әлеге матур гаиләнең бер көне. Ой, шушы хатыннан соң туалетка противогаз кимичә кереп булмый малай.
страшно отыра. Ол отырып жіберсе, астағы 2 һәм үстәге 5 этажда атомный зона кебек. Ничек безнең белән күршеләр яши, менсен белми. Что-то бездә отопление над күчәйткәннәр штули уже мен бер бармак туңа. Кояс. Тапышки коясым мен. Хатын тапышкины коя куйган икән мен. Хатын тапышки коя. Хатын тапышкины койды. Эй, ишетмисең штули? Хатын тапышки коя куйдан да. Нәрсақыраса? Нәрсақыраса? Тапышки коя аяктыңы битте бит инде. Тапышкинны өзім кидім бүген. Мин нәрсә? Ялан аяқ ер. Киша колгот тікканда 3 инә юғалтты, менә шуны табасы бар. Ник ол инәне минем аяк белән сисеш штули? Айе. Кстати, ничек сиңа минем шапочка килешәме? Хатын, сиңа противогаз киеп куйсан да килешә инде бу мордыңа. Акидертәм мен сиңа противогазың уйлым. Хышырет, хыштырыш. Уйлы, кемгә кияүгә чыктым мин? 2 кабыргада бер күкәй, уйлы. Нормальный мин, нормальный. Нормальный. Бер файдалы урының да юк бит синең. Нишләп булмасын, мин файдалы урыннар бик күп яме. Нәрсә, сөягең файдалымы, а? Минем сөяк эчендәге җилек файдалы. Шуны сура-сура гына шулай кабардың инде. Бит инәләр алдыннан шундый матур гына, шундый сөйкемле, шундый вообще шибәр. Алла! Нә. Я, имда. Берсе табылды. Артагын тегеннән йөреп кил әле. Син нәрсә миннән издеваться итәсең? Мин бит мужик. В конце концов, кем илә хуҗа? Ярар, ник әйтергә дә ярамый штули. Моннан йөрергә куштым мәлсе? Кстати, син бүген нинди көн икәнлеген беләсеңме? Беләм нинди көн икән? Так, нинди көн бүген? Бүген шундый бисталковый көн. Хәзер бисталковыйлатам. Бүген синең яраткан, кадерле, бердән-бер тещаңның туган көне. Әйтәм аны иртә беләннән йөрәк авырта. Шуңа икән әле. Сизә йөрәк бала. Әнигә бүләк алдыңмы? Кемгә? Әнигә. Тещагамы? Әйе. Мен тещага үз гомеремдә дә бүтән бер нинди бүләк бирмим, яме? Ишәбәле ул. Чөнки ул менә миңа туйга бер трика бүләк итте. Трика кичкенә, мин уже үстем. Ишәп кичкенә булсын, тартып кына куйырга кирәк, кулларны күтәрәде. Нәрсә? Хәнде хох! Менә! Нишисең, фашист! Зато хәзер яңа шортигың белән яңа шәпәләгең бар. Бүләк алганнары югангаймы? Белмим. Тещаным мен үз гомеремдә 23 февральгә бер сабында бүләк иткән юк, яме? Ай, 23 февраль имеш. Син кая служить иттең соң, хәштүрүш? Минме? Мин беләсең килсә... Вот, понятно. Врожденно-дистрофические войска. Бар, кибеткә чыга, нигә бүләк ал? Кил монда. Ба, урамда салкын, башым тынмасын. Курткаңны юдым, борчылма, сөяк туңмый ул, бар. Мен кухняга барып бер нәрсә әзерләй торам. Киттеме теге Гитлер калдыгы. Гитлер моның шикелле булган булса, бездә 41-нче елда ук яулап алалар. Малай, анда салкынга мине бу килеш чыгармакчы була. Хәзер бит телефон заманасы, телефонны аласың да, кибеткә шалтыратасың, бөтен әйберне китереп бирәләр. Каялы берәр тещага бүләк дигән кибеткә шалтыратыйк әле. Берәр киллер юк микән? Исәнмесез? Сез әле генә тещага бүләк дигән интерактив кибеткә шалтыраттыгыз. Нинди тещага бүләк сайлыйсыз? Тиешле саннарга басыгыз. Давай. 1 саны просто тещага, 2 саны яраткан тещага, 3 саны үтереп яраткан тещага. Үтереп яраткан тещага. Нинди бәйрәм? 1 саны 8 март, 2 саны яңа ел, 3 саны тещаның туе, 4 саны туган көне, 5 саны 3-се, 6 саны 7-се, 7 саны 40-ы. Ай юк,
Қырығына бүләк заказ айтсам, менің өзімнің ішесін оқыталар. Ай, болмай, давай, туған ке. Нинди бүләк сайлайсыз? Бір саны, бір бүләк, екі саны, екі бүләк, үш саны, группавой бүләк. Группавой бүләк. Рахатлансын төші. Біздің кебетні сайлағанығыз үшін зор рәхмәт. Бүләкні сізге яқын арада кетірірлер. Вот, міне ұрамға да шығасы жоқ заты. Қазір міне плей-офф қарасында бол. Қоянда барс, салайықны жеңіп матча емәләнді, не істәләнді. Алла, уже бүләкні кетірділер, что ли? Қаралы, бигірәк оперативін іші бұл кебетеме уже келіп та жеттілер. Қаралы, исәнлер мәсі. Не қалар кеу? Ай Алла, күшкелер мініп жеттім. Дирлеп йонды кіші алба. Сәлкем әлі ішіға. Кеу, сумкаларын алып қияр ұзаққа деп, икатнаға деп келдім. Бигірәк әзге келгенсін төші, бигірәк әзге. Сіздің бит лифатығыз ішләмей екен? Да. Үлем деп тұрам күшкелер мініп жеттім, әбә. Сенің үшін деп тұрыштым төші бағырым, кеше өзім батып қойдым специалы. Алады келер мінді? Орамда языканын ұнытқанмын дұрак, итек киіп келгенмін. Сен ме? Аяғым еуішләні бітті, тарт әлі. Лавай төші. Қаттырақ. Ябышқа. Тарт. Ай Алла, қаштыруш. Алла. Төші. Мұны салғаның бар ма сен бір ақаша? Үшінші күн салып еқлағанайым. Білмейм, революция ислері келемінді ма? Бабаң бақы. Шылайдыр, қоқынеға атып тұрайым әлтігі, тышқандар өлі тұрсын. Ай Алла. Бұсы тарақандарға. Неше қаллар? Нормалі төші, нормалі. Сен давай өзің сейлі. Неше қанда сенің? Тамұқта қалларың. Ой, кеу, ғұмырың бойы симадығында, неше қаллар тамұқта деп үлем. Тұрмышы шонда бейт? Тұрмыш деген бұла. Тұрмыш көрген кішімін исен. Тұрмыш ол біләсін кейсе, ұрмыш. Көрсәттірім, мисаға тұрмышты ауылға болып қайттым. Пішәнін шаптырып, тересін түктіріп, сиырны, кәжәні саудырып, міне бұл рейсеңа тұрмыш. Нормаль, мұнда қызың да күн сайын күстетіп тұра жеткен шынсы да. Қаралы кеу, сізге қонаққа келгенде Вьетнам скермікке кіріп шықтым. Ондағы холық екен. Қырмысқалар шекелі күжілдеп тұралар. Әлі бірәрсі талады ма? Таламады, бір үзбек балай білен таныштым. Өзіме жидеп пар трусик, 16 пар носки, һәм зор бүләк купальник сатып алдым. Қай жерің алдың купальникні? Әгәудем алдым. Біздің бейт қазір районный центрда бассейн ашып жіберділер. Әр шембе сайы шонда еш жігітлер қызықтырыға деп жүрейм. Әйтеманы яшьләр арасында сердечный приступлар артты. Сен ересен кәкіші құрқытып. Ярар, қаралы кеу. Нишәбәлі сен яратқан, бірден бір төшіңні туған күні білән құтламайсың, а? Құтлайым төші? И все? Тағын нәрсе керек. Қоя мені пәпіш. Нәрсе? Пәпіш қоя. Убәрге штали? Конечно, ғұмырым бойы өпкенде бүгіне қаласы мені келейді. Дурак болған мұндар ме? Әйді аузары біте. Көзіңні емзін қаржын төші? Емдім. Ай Алла. Нормальный ме төші? Нормальный. Кеу ауызын сосыған болғай сенің. Ауызын әзірек жуарға керек енді. Тышпасын аша. Кеу қаралы, қоя менің шешеклер. Шешеклер? Бар, мәне сен адып специальный 2 шешек өстірдім төші. Тоқтары кеу, бұл 2 шешекні өлген кішіні қабіріне гіне қоялар түгіл мұсың? Мен келешек үшін қойғыртам, бүгін кешке керек болыр, алып қой. Ой кеу, әгер де мен өле қалсам, сен әлі шоқ қаташақсың. Нәрсеге? Мені көмерге де біті татар халқы жиылашақ, Алла бұйырса. Да. Төші, халық жиылды. Біз әзір. Давай, Аллах аппар яттауыл. Той! Кәмейден сонсы менің қызға үйленгенше. Сен бейт орт яңа керге бір триконда yoğuй, міскін. Затоға шортик бар. Бір түйен оқшасыйдың бейт сен. Менің қызға үйленіп кіші болып ерейсің қазіргі жәмғиетті. Кіші болсын, неші кіші болсын, мен уақытта зату дәрт бар иемі, дәрт. Ой, дәрті болған екен біреуінің. Нешледігінде сен ол дәртің білен? Нешледі де? Аллаға шүкір от қадар малайым сүп келе. Жоқны сөйлемелі, онысы да сенекі түгілі. Чеп мекі болмасын? Менекі ол өзімнекі родной сынақ олым шығарамын да бейінге көрін. Әне қара, топташты мен, қара. Нәрсе болды әті? Топташты сен, қап қара негір. Шеп негір болсын, негір түгістейм олы.
Мен негр түгел. Аңладың ма? Мен қызынып тұрған татарин. Анаң анасы Турцияда иде. Турцияда болғандыр иде. Татарин түгел сенен. Шахтер, Аллах. Шахтер. Аяны, ауыртпады ма? Yok, men iyelengen indi. Hayda. Atma sayın şulay ittiresin bit, kelgen sayın. Oymanda bızlavық. Ölmedi. Ay Allah. İsan sağına gelip jittin mi? İnsan soğuğuna kelip jettim ki o qarşaldı. Ayara. Aşıysan işersin kilen mi? Aşıysa kelmeyi biraz yaşkı şey işereyim kanyar. Hazır aytay asala. Bana ne şey yasa? Ay Allah. Üzüm aşağıdan. Ay Allah. Çeşlerim. Малақтығы. Бар әбейіңе şey ясалы. Статья 6, пункт 1. За нелегальное использование детского труда от 3 до 5 аты. Ай, молодец, Салам. Как фамилия? Обама. Президент болар. Так болды. Сіздер сәмина жинаулашып күлерге ойлышыстыл, я? Yok, ойламайбыз, просто күләбіз. Болды. Сіз бет үйленер алдынан сендер сәмина матұрым деп кіна ердің, әсей. Арттан мұна байтып күйеушік деп сәбіріп кіна ердің. Қазір жасамайсы үшін хайван доңғы шөпірек штыл, я? Зубачиска. Құлау таяғы. Шланг. Болды. Өзіңіздің шолды бистал көйкәніңізді олдан айтып болмады штыл, ел? Бұқа нәрсе деген сөз бұла? Bu var kişekayım. Sürpriz деген сөз бұла. Айда балда. Қышқырышмайбыз, талашмайбыз. Бүгін әненің туған күні. Үстел артына жиылышабыз да, отырышабыз, байрам етеміз еді. Мен ярата тұрғаны. Айя, әне, шондай әйбәт ішімлік. Бұл бүтін жүрден давалы. Ай, олан бар, ашып кел. Бар. Бұл алдан давалы, арттан давалы, үстен давалы, астан давалы, оңнан давалы, солдан давалы, бүтін жүрден давалы. Қызым күйеуге әзгіна сол, бұшабайт ете башлады. Әзгіна. Болды. Ай, рахмет. Әбі. Анда сенің янға келгеннер. Кімнер олым? 3 мужик. Әне күйеуге шықтың штөлі? Çıkmadım bu hatırlamayayım. Oğlum kimler sonalar? Білмейм әбі. Икісі насылка тұтқан, бірсі күрек көтерген. Вот! Менің да группавы бөлек келіп жетті сен аташы. Бар, олым, әйт, әзгені күтіп тұрсыңдар. Қабызымында төшінің құрметіне шәкіштірмешәген азы опакойды шүбірін жібәрәбіз да алып кетірлер, ладно? Давай. Ну, төші, давай. Хайырлы олар. Забирайте төші. Қазір заберет. Қазір өзіңні заберет. Мен сені кибетке әнеге бүләк алырға деп шығарып жібарым, сен бүләк алмадың мұны хайван? Келді шана бүләк, принимайте бүләк не? Бұл бүләк түгіл, бұл мысқайды. Нормальный. Дарьяны Муканев зубы не спатет, понял? Сүйек батыры. Олым бар, қоп жібер бірсі де керек, бар, кетсіңдер. Yarar ki ya. Ömrün boyu süymedin, yaratmadın. Muradına eriştin. Özümden tuğan gününde sana zor bir bulak yazayım. Neydi? Ulan bugün ki ya. Sağ ol. Ay Allah. Allah aşkına. Gerek tuta başladı. Ay Allah. Ay Allah ulan. Ay. Kılanmayın deme. Ya kılanmayın bu yola tuşta gitemeyin. Әйтеші қыланып отырмалайды. Қылансаң, бұл yılını 4 тапқыр ялғышқан зиратқа барып көме яздым ішінде. Қыланмады бі? Ya бар шібін ағы олып шығалы. Кетерге оңғайрақ болар. Бар әлі. Ненде шібін ағы? Сені бет көсі ағы да алмай, штапқыр ашатып бетіне анасын ішінгіне кете. Ay Allah. Kızım kimge kiyavga çıktın sen? Bu bit benim kabrini de kazıma yaşa. İşte kazımasın yaşılarım kabrini tirlep pişip kazıyım. Әлі бірді алмаса не шақтыр, бұл шамия қазырға шақтыр. Айық, экскаватор шақыртам, түп төнірек алырға, тирене қылсын, шығарға жайсызырақ қылсын деп төші. Әлі сізде тош қоям. Айық, хайкал қоям мұна байтып зорын деп төші, хайкал. Даже yazуын да ойлап таптым, yazу да язам матыр деп төші. Сен шондай кенет кетіп бардың. Рахмет сен төші, рахмет. Ay Allah. Ay güzeller қарағылар. Bir нәрсе шатиннен не ұләбе? Шатин мия тезірек кетсін деп үйрегіне пышақ қалды алмайын бе? Айт бірер сөз, бірер матыр жылы сөз әйт. Не матыр сөз әйт? Өмір болмаған, не матыр? Ay Allah. Өлмәйінді, әней! Gördün mü kızım nersedi? Görmedim, işittim. Ol bitmeyin gali gerek. Göşü,
Змеяк кобра деп келенде шатырған еді. Бұл жолы әннейді. Точно өлем. Жүрегім ярылып өлем. Ярыла башлады енді. Әнем бағырым. Аяқ соны. Әнем бағыр кесәккайым. Так, стоп! Болды жетті. Сіз білесіз ме кімдер? Кімдер? Сіз оңғыралар, идиотлар, дураклар. Білдіңіз ме сіз кімдер? Олам. Тыныштан. Олам, біз оңғыралар да түгел, біз олам дураклар да түгел, біз олам менгіраулар да түгел. Біз олам білесің ме кімдер? Біз олам рәуішлер. Юмор театры! Батая! Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қараға шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле көнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кір машинасына қадар шанышлы немец сыйфаты белән Казанда. Миле кибете, Назарбаев урамы 16. Ишетеп қал, башқаларға сөйле. Фирдус Тямаев келе. Күп санлы тамашашылар сұрауы бойынша 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртіле, 23 Ауырғазы районы Тұлбасы, 24 майда Қырғыз Миякәдә. Білішмәләр үшін телефон 8917 429 05 03. 6+. Du trachtnet, als die Rege stellst du ab. Es klappt in Herz, du's Masel, du begegnest. Es pfeifen Punkt wie Keulen bei dein Kopf. Der Reges, der Reges, der Reges. Der Rege uns batelt mit breiter Hand. İşemisiz? Әллән инде жырлар жырлаталар bu концертта. Исем китә минем җәмәгать. Ничек тотып утыртмыйлар икән бу хатынны? Мине главага бер тапкыр хайван, 2 тапкыр дивана дигән өчен 3 елга утырттылар. Бу теләсә нәрсәләр әйтә, һаман йөри. Менә шуңа күрә килдем әле концертына. Кстати, тура әйтергә, дөреслекне әйтергә ярый икән хәзер. Әле менә бер газет укыган идем. Менә монда язганнар, ышаныч телефоны булдырганнар икән. Нәрсә бу дип кызыксынган идем, күрше Ягъфар аңлатты. Әйе, бу тормышта нинди гаделсезлек күрәсең, тотасың да шунда шалтыратасың, шарасын күрәләр икән. Ну, менә әйтик, күршең урлашамы, милиция тотып кайнадымы, глава кайырсыттымы, тотасың да шунда шалтыратасың.
Рәхәт нәрсә бит, бигрәк тә безнең халык өчен. Только шалтыратып карыйк әле юригенә, так. 5705 08633. Alo, исәнмесез? Исәнмесез? Хәерле кич. Ne, bu ышаныш телефоны mı? Әйе, bu аноним ышаныш телефоны. Нәрсә дигән сүз соң ул аноним? Сезнең безгә шалтыратканыгызны берәү дә шул исәптән без дә белмәячәкбез дигән сүз. Хатын да белмәячәкме? Хатыныгыз да белмәячәк. Нәрсә турында сөйләргә ярый? Бөтенесен дә. Так. Минем күрше самогон куып сата, аны сөйләргәме? Сөйләгез. Жоқ, не, күршеләрне талаштырып булмый инде. Өйгә уттыртулары бар. Тагын нәрсә турында сөйләргә? Наркоманнар турында сөйләгез. Хатын кызларның култык астына сибә торган нәрсәне эшүче, ул наркоманмы? Юк, ул наркоман түгел. Алайса безнең авылда наркоманнар юк икән. Тагын нәрсә турында сөйләргә? Закон бозу турында сөйләгез. Нәрсәсең ул закон? Закон ул бөтен кешедә буйсынырга тиешле әйбер. Алайса хатын кебегрәк нәрсә икән. Бездә хатыннарга буйсынсаң баш төзәтергә бирәләр. Сезнең законыгыз нәрсә бирә? Сыерларга фураж бирәме? Әнинең пенсиясын арттырамы? Аннан безнең урамда җәяүдә йөрерлек түгел. Таш саламан да сезнең законыгыз. Әле җитмәсә, безнең главаның 2 хатыны, 6 сөяркәсе һәм $10,000 акчаркысы бар. Аңа берәр чара күрәме сезнең законыгыз? Сез сүзне читкә бормагыз, закон бозу турында сөйләгез. Мин президент сурәте төшкән трусик киям. Хатын базардан алып берде. Бу закон бозумы? Адрестан әйтегез. Трусикныңмы? Юк, базарның. Бездә базар бер инде, глава хатынныкы. Минем күрше Галәви ана дуңгызына конституция дип исем кушкан. Узакламый уланы суеп сатачак. Бу да закон бозумы? Фамилиясын әйтегез. Дуңгызныңмы? Юк, Галәвинең. Шарафетдинов. Галәвинең хатыны бу хөкүмәт фәлән җиремә дә налог салмас микәндей. Бу да закон бозумы? Мин гомумән бу ил Галәви хатынының фәлән җиренә дә ярамый дим. Бу да закон бозумы? Ник дәшмисез? Дәшәбез. Нәрсә дәшәсез? Киенегездә чыгыгыз, сезне машина көтә. Нинди машина? Хатыныгыз Галәви һәм Галәвинең хатын утырган машина. Кая барабыз? Законның нәрсә икәнен аңлата торган җиргә. Анысы ничек кара куйды? Алла бигрәк тиз дәшләр инде шушылар әле. Безнең бит баянчылар фестивале түгел. Мин әйтәм, җырчылар һәм юмор осталары. Беләм, бу бит гармон түгел, баян да түгел. Нәрсә соң бу? Бу бит диктофон. Нәрсә? Диктофон. Диктофон шундый буламыни хәзер? Бабайдан калган. Димәк, сен безне кем буласың инде диктофон? Корреспондент. Корреспондент. Димәк, сен миннән интервью аласың хәзер, әйме? Интервью. Син кемсең? Мин шушы тамашаны алып барчысы такты. Син кичкенәрәк, монда зуррак артистлар бар. Кем? Салават Фатхетдинов бар. Әнә күрдеңме? Даже? Да. Алайсыз, Салават Фатхетдинов булганнан соң юмористлар гына верне әзгәр авыррак була икән. Белмим инде. Салават Сәкиш мондамыни? Үзе, димәк каршылабыз җәмәгать Салават Фатхетдинов сәхнәбезнең ин түрендә. Карыйга кит, карыйга.
Hayırlı kış, izlemişsiniz hürmetli millettaşlar, hürmetli tamaşaçılar, hürmetli dik kardeşlerimiz. Hayırlı kış, barağız qala. Üzüzüğüzü alkışlarıyla barağızlar yapıyorlar. İsemiz Salazak iş, isemiz. Ölgen bulsam, kilmegen bulurayım, dipşağıma çakırdık. Salazak iş, bana sizden sırav almak şeydik. Erken şu BBC-ga ensiklopediya tugul sırav alırga. Bir de sırav yok. Yarar indi alsa turmuş yoluguz bilen kızıksanıp almak şeyik bana birgeleşip. Benim turmuş yolu bilen kızıksınasılık ise şıgana Qozon uramlarına, onda benim hümür kümük tişkelenip, vatılıp, yorulup bitken idi. Da? Salazak iş, yarar indi sıravlar vereyim bana. Abiştin bittiğinde korrespondentler türlü tege bir tüslü sıravlar bireler bütün kişilerge, mi? Bir türlü bütün üstü degen. Mene men sizge bugün ikinci türlürek soğuk verirge deyip uylağanıyım, başlayız mı? Başlayısı kalmağa devam eti gitti. Alaysa Salazak iş birinci sırav, nişik tudağız? Kızık sırav, nişik tudım deyip, Eni akırdım, beni akırdım, şurası buru degen jir kelip çıktı. Nersege ol buru degen jir kızın bir köp yıllar ötkeşken jırladığız. Bit bire Qozondağı Dirбишкидagi qoyun pasatkasida qoyun ovga jiri chiqqach, necha yil o'zg'ashqida ov bitdi. Da? Vaqt shulay bo'lgan. Qoyun ovgan jiri qiz aybat sizning yaratan meni. Servisida qoyundan kiyib tugul. Nek shunda yo'q motormi ne? Yo'q, kakri. Kakri? Rahmat Salazak ish. Nu jırlaysizmi shol jiri qizni? Qo'ysisiz, qoyinmi, burisinmi, alla qoyun orasidagi burisinmi? Yo'q endi tegi qoyun ovgan nol bitindi muhabbat turunda sizning imi? Edim ovgan qoyun muhabbat turunda bo'la olmayol. O benim mektep yılları, gençlik yıllarım turundagi bektaba turjir. Jırlaysizmi? Jırlayım. Sözleri qo'ya. Sözleri? Bana Salazak iş sizleri. Neyse bu, men bu da birisini anlamayım bit. Da? Afu, bana bulay ko'rinami, bana bulay? Bulay молодец. Normalmi? Bulay ko'rina. Söz jırlaybizmi alaysa? Давай, qobiz sharmankangni. Şıbır şıbır tabışıtama, kıllasın ortasına, mektebinin tübesi tişik, ey kuvanam min şuğa, ey kuvanam min şuğa, koyun avgan, mektebinin tübesine, şuğa kurra belimimde, 3 güne kıllas minne. Bak şunu izledim. Ne? Hayır. Ahmet. Bizim. Rahmat Salazak ish. Alaysa siz maktabdan oshar o'qidingiz, deymi? İşte naşar tugul, o'qibshim o'qimadim. Ne? O'qigabilsam jurnalak жерде ishlab yurgan bo'larim. Men tegi o'rischa aytmishlik, как говорится, от хорошей жизни не запоешь. Yara Salazak ish, mana ikkinchi so'rov. Yosh vaqtda so'g'ishaydingizmi? Asin. Men? Yararayda kushonma. Unday vaqtda bularga javob berdim. So'g'ishaydim, meni tutib so'g'ishalari edib. Da? Qilganim birda kim tugul. Yo'q endi mana все-таки so'g'ishaydingizmi yosh vaqtda? So'g'ishaydiganim, so'g'ishaydigan so'g'ishmaycha bo'lsa edi. Men uramga chiqqanda benim qarshida bir kishida qolmaydi. Bittasi taralashib o'tadi. Izveriydingiz siz alaysizmi? Izver tugul, buldozer. Buldozer? Alaysa mana shol so'g'ishib yuri turg'ach sizni Boshqirdistondan quvdilar endi men Salazak ish. Men narsasiga qo'lib yurga qo'yganish to'lay. O'zim ketdim. Da? Nu mana hozir birargina tun o'tkazirga bo'lsa da qaytirga tilar edingizmi o'zingizning tug'an yoqlaringizga? Edib tun o'tkazgan o'rinlar ko'p bo'ldi. Yashagan o'rinlar oz edi. Shulay shol siyladilar, tege har bir konsertdan so'ng balag'iz barliqqa kelgan deb aytdilar. Shulay. Xalq bilmay siylamas. Xalq siylarga yarata, qay vaqt orttirib da siyli, qay vaqt turusib da siyli, shunga ko'ra tegib bitirib berganda ishonib da bitirgan edim. Shulay yaralaysa mana buni oladi. Narsa bu? Konfet. Narsaga? Kim bilan mujit sindamaydi ekan. Rahmat Salazak ish.
Әлі кіші боласылар алда екен. Міне Салаз Акиш, міне сіздің бетінде бір матур ғана жырыңыз бар, Тұғыр ат деген, еме? Ол сіздің Башқұртстанның атларын яратқанға көрә шул жырны башқарғансыздар, еме? Edip, benim repertuarda kirpi degan jırda var. O bir tek kirpiler yaratadigan söz tugul. Bu jırın üst tarixi ayrı bir vakıgası var. Şoğa kureydi. Siz oyna, men jırlayım. Davay. Üzü gadil, üzü sabır, kurku bilmez tuğrı at. Sinde köp oturup yergeç, şundi buldu mineme bat. Ayrıldı bıt tanı bıt. What? Ne? Aşağı kadar şundi demek ha. Шул Уфадан Казанға қаватта атланып келгенсіздер инде. Әйе, жақшылайрақ болды шул. Казан кіші итті инде сіздің Салаз Акиш. Yok edem. Men Qozonni Qozon etdim. Яра алайса мына бетінде сіз бетінде Салаз Акиш. Татарстанның халық, Ресейнің ат Казан артисті шулай бет. Тоқай премиясы лауреаты. Әйе, Тоқай премиясы лауреаты. Әлі мына бик көп гастрольләрдә гел йөрисез мен. Менә шуның кадәр тыгыз эш вакытында менә сіз ашқансыз екен өзіңізге кафедра, Мәдәният һәм сәнгать университетінде. Менә нәрсәгә кирәк иде бу сезгә? Edip, bir bu soruğa bulayrak cevap verirəm. Çünki Tatar estradasın biraz senin şekilde bezdirler bastı. Zeyt, tuzsuz, bəğrəsiz, bir kişiyə də ağlayışsız jırlar jırlap, evet, qaz ürdək tavuşları çıkarıp jırlavuşlar var. Biraz o şey şaluxanı ayrı batırışı, cukka çıkarışı açtığımız, sifatlı, yakşı jırçılar çıkarışı. Alaysa yaşlarını bik yaratıp bitirmişsiniz yine? Yok, yaratmayıp, artık 18 yaştan sonra. Alaysa mına şol yer jırçılar tonunda birer jırç başkarasығыз келмей misin Салаз Акиш? Yok, gelmeyi. No придется. Da? Давай. Jırlıysiz mı? İyi. Ak bulutlar yüze zenger kukete. Şularını tutup alasın. Yaş ömürler ütte şuna göre. Profesör kildi bulasın. Yaş jırçılar yürü sahne buyulap. Şularını tutup alasın. Qayış bilen kile salası. Lakin Bayşul onun otası. Ahmet. Alaysa Салаз Акиш sizge okurga kirүүнө акча iş айтайын değil mi? Yok, akşar iş etmey. Bir iş ettim. Akşam buluşağına. Mına beten Салаз Акиш sizдің bütün jırlarınız turmuştan çıkkan, şulay bit? Әйе, bir tüzüsü. Мына алайса мына sizдің мына bu salqın şey деген jırыңыз, ол sizдің қатыныңыз sizge salqın şey işirtке jırlagansızdır деймегіз. Аннарысын мына шықты sizдің Koynar şey деген jırığız ansında, уже ауызыңызны pişirge jırlagansızdır, değil mi? Әйе, әлі bir çağış aşağış Usral Tau деген жыры жырлай başlayıp. Mısın bilmek eleyme, Салаз Акиш. Bilip dur. Jırlarsın. Jırlarımız Allah'a verse. Салаз Акиш tağın bir sırau. Mına bittiğiniz sizin birincisi kız tudu. İkincisi kız tudu. Üçüncüsü mına malay tudu. Mına koy bir iratlar malay tudurur için türlü alımlar kullanırlar. Mına mesela minder astına türlü kise тұрған әйберлер салып ятырға тырышалар. Теге балта, şukeş, pışak, pışkı. Mına siz nasıl салып yattınız? Bilip kişilerse salıp yatkandır, mi xatını salıp yattım. Mınsında iste tutarga керек aysa. Ürün, kiregi шығар. Mına Салаз Акиш tağın bir sırau. Башқұртстанда яшәгәндә иң яратып жырлай тұрған жырығыз? Qozonda tursan iyi deyip atala. Turmuş kaçtı biti mi? Allah'a şükür Qozonni yarattım. Qozon da beni yarattı. Şu Batur şehrimizde barlık dünyanın Tatarlarının baş qalasında icad etemiz, işleyimiz, halkımızga to'g'ri xizmat etemiz. Allah'a şükür süp qaralımız. Mına әле көптән түгел генә яңа bir жырыгыз да чыккан дигән гел чыгарып торасыз Казан турында җырлыйм шулай. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Менә шул яңа җырыгызны мөмкинме мин дә сезнең белән бергә җырлыйм? Belki min de Tatar halkına tanılırmın Салаз Акиш. Edip seni Toqay tanıttı bit indi. Koyşan. Şuralısını yazgıç.
Жоқ, не все-таки жырласам боламыз. Әйдә, былай айтабыз. Менә бит теге сәхнәдә җырлаганда арттан теге бек вокалистлар басып тора бит, попугай кебек сикереп. Вот, син белән шушы бек вокал урынында торырсың, мин җырлармын. Все? Әйдә, кабыз. Kullarımda garımın, yüreğimde barımın, tüngü uğram buylap bir ötesi. Azinidan alıp kıvartılğa kadar, kupkiniler aşan işi ötesi. Uzimeli kazanı uğramından, dişikler üstünler kanavından. Maşinamны hadavayı taralısın, bir dişikke barıp kadalısın. Şuna göre aldım samalot, minni hanım aldı bir talot. Bay kişinin akşası kömbit, siz halık alırsız sepit. Naluklar tülep durabız bit, yollarımızda bulsun tertip. Naluklar tülep durabız bit. Yollarımızda bulsun tertip. Rahmat bizi. Salavat Fathattina. Кастинг какил. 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 TMTV телеканалы зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил. Һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар соравы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 0503. 6+. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Корстында Харотна Татар пенжешембесі. Лебуфет ресторанында миллионлардан овыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Әкишен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79. 18+. Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. TMTV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-без тапшыруы. 16+. Çağımda hatlarını alam, qabat tuqıb yuvanam. Ayrılı sağışın biraz basıp dursun, jancılısı bir iki hatılanan. Yürekten yürekka küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Şu saatin yakın ayda düzüle ufuklarına ışar
Хат язып җибәрем ак шишкан җиргә җибәрем дә көтәм җаваплар Синдә йөрәгемне мәхәббәт хәбәрен көтәсеңме санап минутлар Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә Онытыла ерак аралар Кабышы сәгатен якын әйтеп төселә Офыкларга очадыр хатлар Якты өмітімнің бір үк мәхрім итмә Язып җибәр җавап саңалама Хатта тапшырылсын җавап кире кайтсын Пүзле көткән яраларга Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә Онытыла ерак аралар Кабышы сәгатен якын әйтеп төселә Офыкларга очадыр хатлар Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә Онытыла ерак аралар Кабышы сәгатен якын әйтеп төселә Офыкларга очадыр хатлар Йөрәктән йөрәккә күперле тезелә Онытыла ерак аралар Кабышы сәгатен якын әйтеп төселә Офыкларга очадыр хатлар Кабышы сәгатен якын әйтеп төселә Офыкларга очадыр хатлар Офыкларга очадыр хатлар Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән Күңелемә ышкыны салганым Сөю шак янна, күзләремә кара Алар сөйләр сиңа калганым Сөям сине генә Син бит миңа җирдә бердән бер Бәхет юраулары, хыял утраулары Минем өчен синдә генәдер Ярат мине, биклә күңелеңне Арабызга ялдылар кермәсен Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә Сөю чагыбыз дөрләсен Мин һәр туар таңда гашыйк булам сиңа Ходай бәхетен күпесенмәсен Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә Сөю чагыбыз дөрләсен Сөям сине генә Син бит миңа җирдә бердән бер Бәхет юраулары, хыял утраулары Минем өчен синдә генәдер Ярат мине, биклә күңелемне Арабызга ялдылар кермәсен Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә Сөю
Кучаклары, койнар кучакларың, шыңға ашқан татылы хыяллар. Мәхәббәтне сакла, өметләрем акла, гомерлеккә үзлеп сөйгән яр. Сөйәм сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз терләсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз терләсен. TMTV Online.ru Татар музыкаль телеканалы TMTV'нең рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит-парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролеңне тап. TMTV Online.ru Без сине инде көтәбез. Yazgı günüdey senin qaraşların Uyattılar tövge hissimini Nazlılardan nazlı bu tılsımının Suyu bulgan iken isimi Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın sili ol Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın sili ol Berük hisler bizni beylese de Yazmışlarını beylep bulmadı Bizge bəxit şunudu yakın idi Jitmi kaldı bari bir adım Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügeli bizning suyumuz Yılı zarın söylüyor Düşlerime minim yüşkiresin Qaraşların şunuday sağışılı Yüreğimni uşuqa qasıp tüzem Uzıp bulmay uzıp yazmışlı Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügeli bizning suyul Yılı zarın söyle ol Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın söyle ol Terezemden qarıyım urilip Yangır yağanı da ileri Yangır tügeli bizning suyul Yılı zarın söyle ol
Чагыдылар туман кебек яшьлекнең хыяллары. Үкенешсез узмыйдыр ул гомерләрнең юллары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Гомер юлларында күпме хата ялгышларымда, өмет җитәклидер мине адашыр чакларымда. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Ай дари дари да дайрадай, ай дари дари да дайрадай, ай дари дари дарай, ай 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 ай, ай дари дари да дайрадай, ай дари дари да дайрадай, ай дари дари да дайрадай. Ай калдырыр, чай калдырыр тормышының китәләре. Тик өмет белән нурласын һәр көннең итәләре. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Дөнья булгач барда була, булса авыр чаклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Алга кара, анда яна өметнең маяклары. Күрәсең син минем төшләремә, үмәсең сөю хисләренә. Карыйм да назлы күзләреңә, тынгы бирми алар йөрәгемә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Мәхәббәткә аңа күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитә. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине
көтер. Сені генә жаным, сені генә сүйем. Сен деп ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына. Яратылған сен сүйген ярым. Сені генә жаным, сені генә сүйем. Сен деп ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына. Яратылған сен сүйген ярым. Мәхәббәтнең сөю ошағында мәңгегә тірелеп яный әле. Сикәлтәле юлны бергә узып, гөрләшеп җаным яшигәле. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Мин ағына бие, бары мин ағына, яратылган син сигән ярым. Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. $100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Керим Тинчурин театры тәкъдим итә. 24 май Илһам Гали әсәре буенча куелган беренче мәхәббәт тылсымлы комедиясе. Жай жетті. Ул күтіп алынған ел фасылы. Қызыну үшін крем, яңғырдан соң шыққан жер исе, ушақта тәгәрәткән бәрәңге һәм яңа шабылған пішен, бақшада өлгергән җиләк җимеш исе. Бары тик аллергия гына теңкәгә тимәсен. Хәерле кич яраткан тамашачыларыбыз. Җәй айларында төрле тиз туклану челтәрләре зур популярлык казана. Һәр адым сайын урамда Макдональдс, KFC, Бургер Кинг рестораннарын күрергә мөмкин. Халык арасында бу ризыкларны иностран теленнән алынган фастфуд сүзе белән йөртәләр. Бүгенге тапшыруда без резидентларыбызның әлеге тиз туклану ризыкларына карата мөнәсәбәтен һәм сезнең тавышлар нәтиҗәләрен ачыкларбыз да. Эфирда TMTV каналының гадел топ-клип хит-парады. Мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Топ-клип хит-парадына өр-яңа резидент аяк баса. Аның белән якынрак танышыр өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик.
Аш йөрәкне азап зурлык белән күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне син елама син елама син елама ялгыз язгы төндә син елама ялгыз язгы төндә ялгыз төндә Ömür boyu balkıp bulmuyorlar Suni balı senin işin ağır Teres kran dik zor boşluk aşa Ufuklarla taba Ümitlerini üze Soңғы қараш Сен елама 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 Ялгыз язгы төндә Сен елама Ялгыз язгы төндә Ялгыз төндә Эльмира Галимова ризыкка карата бик җитди карашта. Ул бары тик диетик ризыклар, яшелчәләр, җимешләр белән генә туплана. Фастфудларны бөтенләй ашамый. Кызы кайткач, аңардан чизбургер сорый. Шуңа күрә генә бик сирәк кызы белән Макдональдска кирип чыгалар. Татлы хыял җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип дип башлап 159 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Кем ашкына языга, кемдер җәйгән азыга. Мин ашкынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан яшьлек эзләр менә эзләргә. Без атлаган парлап сукмакларына барлап, сары бураннарда адашам, табышырбыз диеп кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Тик адашугына, тик алдашугына, басар өчен күңел ярасын. Тик бары бер килә синең белән генә, сары бураннарда каласың. Без атлаган парлап сукмакларына барлап, сары бураннарда адашам, табышырбыз диеп кавышырбыз
ашкынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан, яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган барлык сукмакларны барлап, сары бураннарда одашам, табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Без атлаган барлык сукмакларны барлап, сары бураннарда одашам, табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам, үз-үземә һаман алдашам, үз-үземә һаман алдашам. Кит парадыбызда татар жаны жырын башкарган Гөлнара Тимирҗанова тиз туклану ризыкларын бөтенләй яратмый. Жырчы аларды тәмен дә, файдасын да күрми. Һәм сезгә дә, кадерле тамашачылар, тиз туклану ресторан шелтәрләрендә ашарга тәкъдим итми. Гөлнараның клибы күңелегезгә хуш килсә, 13-20 номерына топ-клип дип башлап, 156 кодын язып җибәрә аласыз. Шулай ук сез безнең официаль сайтта тавыш бирә аласыз. Актив булыгыз. Да, красота. Да, улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эх, улым. Мен әлі ол вақытта кішкене болдым. Улым, башыңа киінді, салқын тимәсін. Yazmıştan uzun yok değil. Biterge gerek buyurun. Күпләр шул туганы якларыннан, чакыру белән чыгып киткәннәр. Казак, кыргыз, үзбәк илләрендә, чит җирләрдә гомер иткәннәр. Тырышта син, уңаны да сине халкым, күңелеңдә бетмәс моңы бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә улы йөрәк бар. Вакыт дейіп тұрмышы оңғаннарын, эшләп ғөмірге. Илләріннән, туғаны жерләріннән, ұзатқаннар түрлі жерләргә. Тырышы да сен, оңғаны да сені халқым, күңеліңде бітмәс мұңы бар. Татар қаны, татар жаны білән, күкрәгендә ұлы йөрәк бар.
Тура қылған таралышқан заман Шитлеп узмаса да қошқағым Яшейсің де яшәресің хаман Тырыш халқым білен ауылым Тырышы да сен, оңғаны да сені халқым Көңіліңде бітмес мұңың бар Татар қаны, татар жаны білен Көкірегіңде ұлы жүрек бар Тырышы да сен, оңғаны да сені халқым Көңіліңде бітмес мұңың бар Татар қаны, татар жаны білен Көкірегіңде ұлы жүрек бар Татар қаны, татар жаны білен Көкірегіңде ұлы жүрек Гүлназ Халикованың фикірі бойынша 21 ғасырдың яшәу рәвеше тиз туклану рестораннарын таләп итә. 3 айга бер тапкыр Гүлназ Макдональдска кіріп шығырға туры киләде. Ләкин шул чакта да ул салат һәм сок кебек ризыкларны алырга тырыша. Без бит инде ГОСТ билгесе булган ризыклар ашап үскән кешеләр. Шуңа күрә, әлбәттә, өйдә пешергән ризыкларны өстенрәк күрәм. Үзем дә пешерергә бик яратам дип сөйләде Гүлназ. Аның өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип дип башлап, 157 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Ұшыраштырды бізді салқын қышлар Айырмасын еді емлі язлар Назласын әлі жылы жейлер Сақласын бізні сары күзлер Сен беді менің тұтты қышым Қабыз екші сүйутен Қоларыңды бір қолымада Ұшығалы бірге қышым Сен беді менің тұтты қышым Қабыз екші сүйутен Қоларыңды бір қолымада Ұшығалы бірге қышым Мен тіләдім сені ұшыратырға Мен тіләдім сені көрерге Тіләгеннер шын ғаша екен Мен тілеймін сені сүйерге Сен беді менің тұтты қышым Қабыз екші сүйутен Қоларыңды бір қолымада Ұшығалы бірге қышым Кетер қышлар, жетер язлар тағын Мен кетмәмін қышлар ардынан Мен қалырмын сенің жүрегіңде Сен яратқан кішін мені болып Сен беді менің тұтты қышым Қабыз екші сүйутен Қоларыңды бір қолымада Ұшығалы бірге қышым Сен беді менің тұтты қышым Қабыз екші сүйутен
berge Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қарағаш шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кірю машинасына қадар шанышлы немец сифаты білән Казанда. Миле кибеті, Назарбаев урамы 16. Яңа телевизион сезонда тәмлі күрәш кухнясының хужасы син булырга мөмкин. 21 майда сәгатунда Карин Тинчурин театрына кил. Йылдызлы шансыңны кулыңнан ышкындырма. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 369 19. Күпләр үз заманында тәндә булган Азалия Зиннәтнең кинәт ябыгуын игътибарсыз калдырмагандардыр. Җырчының ябыгу сире дөрес туклануда. Азалия үзен диеталар белән әллә ни интектирмәгән. Ул нибары ризыкларны дөрес пешереп, көненә 5 тапкыр бәләкәй порциялар белән туклана башлаган. Фастфудны аның күңеле бөтенләй сими. Ошадыр хатлар клибы өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 163 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Çağımda hatlarını alam, qabat tuqıb yuvanam. Ayrılı sağışın biraz basıp dursun, janjılısı bir iki xatından. Yürekten yürekka küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Şu saatin yakın aytıp düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Hat yazıp jiberim, aklı şişkan jirye, jiberimde kütem cevaplar. Sinde yüreğimli mehabet haberim, kütesinli sanap minutlar. Yürekten yürekka küpürletti zille,
Yazıp jiber cevap sağlama Hatta tapşırılsın cevap kirek koydun Üzlü kütken yaralarga Yürekten yürekке küpürledi zille Anladıla yere karalar Kavuşu sağatın yakın aytıp tüsülü Ufuklarga ışadır hatlar Yürekten yürekке küpürletti zille Unutulla yere karalar Kavuşu sağatın yakın aytıp tüsülü Ufuklarga ışadır hatlar Yürekten yürekке küpürletti zille Unutulla yere karalar Kavuşu sağatın yakın aytıp tüsülü Ufuklarga ışadır hatlar Kavuşu sağatın yakın aytıp tüsülü Ufuklarga ışadır hatlar Ufuklarga ışadır hatlar Лилия Гимадинова һәм Лилия Хайруллина да дөрес туклану яклы. Ләкин җырчы кызлар еш кына Макдональдста туклануларын ачыктан-ачык сөйлиләр. Чыгышлар, гастрольләр чагында пешерергә вакыт җитми. Шуңа күрә тиз туклану ризыклары фигурага зарар китерүенә карамастан, әйе, еш кына кирип ашыйбыз дип сөйләделәр кызлар. Лилияләр җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 161 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Sihri nurlar sibib Şəşək ota şəşkə Qanlarda Savdaşları bilen Güye nasıl eşe Dünyaya Jirəgi var aşıqlarına Bəxət dililər düzlə Oqliliyə şəşəkləri Məhəbbətin bilgəsi
Liliyalar Liliyalar Ak băxtlar diler Xush isli nazlı güller Liliyalar sizga băxt diler Ayrılmasın yaratqan Yürekler ihlas bulsun suyular Xush isli nazlı güller Liliyalar sizga băxt diler Ayrılmasın yaratqan Yürekler ihlas bulsun suyular Hit paradımızның игезәкләре Айдар һәм Алмас Юнусовларның фикере буенча фаст фуд кирәкле, ләкин файдалы булмаган әйбер. Иртәнге, төшке, кичке ашны егетләр өйдә ашыйлар. Аларның сүзе буенча өйдә пешкән ашларны бернинди ризык та алыштыра алмый. Туганыма җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап, 162 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Кайгы борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа, җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Шатлык сөенечләр килсә, дуслар килә яннарыма, әмма барысыннан ныграк, шатланганы туган була, әмма барысыннан ныграк, әмма барысыннан ныграк, шатланганы туган була. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә, бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бу дөньяда әллә син бар. И туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Беләм еллар үткәне саен.
Узган атнада безнең хит парадыбызга кергән игезәкләр Рамиля һәм Разилә Батыровларның фастфудка карата карашы уңай түгел. Чөнки билгеле, тиз туклану ризыклары организмга яхшы тәэсир итми. Кызлар инде күптәннән андый җирләргә йөрмиләр һәм тукланмыйлар. Рамиля белән Разиләгә тавыш бирү өчен 1320 номерына топ-клип сүзе белән 164 кодын язып җибәрергә кирәк.
Календарьға көз салып алығыз. Сваркодан сварка аппарат алырға соңға қалмайсызма? Июнь азағына қадар генә Сваркода 20%-қа қадар ташламалар. Сирофурама 22-24. Сварко супермаркеті 2-901-091. Сварко.ру 50 меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит-парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+. Проведите отдых в санатории Шифалы-Су и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Тулбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 05 03. 6+. Корстында Харотна Татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында милли ашлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79. 18+. Илназ Сафиуллин үй ризыкларын фастфудтан үстен күрә. Ләкин айна бер тапкыр булса да тиз туклану рестораннарына кирип ашап чыга. Җырчы әлеге ризыкларның файдасызлыгын бик яхшы аңлый, ләкин аның яшәү рәвеше мондый туклануга этәргеч булып тора. Илназ Сафиуллинның бер үбәсем килә ишары сезнең экраннарда. Ул бүген 3-нче урында. Котлыйбыз. Bir übessim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Bir şişesim kile sirlerine Yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerini Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Söyü uşağında dürli dürli Kabatlıysım kile isimini Hislerimden tizginlerini sütüp Yaratasım kile barısını Bir nazlıysım kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İsiresim kile söyüğünden Min bəxtli barı sinin bilir
Gözlerinden İsresim söyle sözlerinden. Лия Шамсина тиз туклану ризыклары белән мавыкмый. Сирәк-мирәк чыгышлар арасында өлгермәгән чакта әлбәттә ашарга туры килә. Ләкин җырчы андый чакларда гел KFC рестораннар шелтәрендә ашарга тырыша. Чөнки анда бар ризыклар да тавык итеннән ясалган. Күп очракта Лия түзеп өенә кайтып җиткәнен көтә, чөнки өйдә аны әнисе пешергән токмач көтә. Ә билгеле булганча, әлеге ризык яшь башкаручының иң яратканы. Лия Шамсинаның җыры өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Сезнең тавышлар бирү нәтиҗәсендә икенче урынны яулаган клип сезнең экраннарда. Әгәр уңыш сиңа барып тикренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә ягыңнан, авыр йөктә сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Әгәр ялгыш күңелеңдә назлы җырың бетсә, кешең бетсә сагынган, хыял кышың ташлап китсә, өмет китсә җаныңнан, өмет китсә җаныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Якты кояш кебек Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Кызганычка каршы, хит парадыбызның кагыйдәләре буенча без бүген тапшырубызның лидерлары Гүзәлия һәм Радик Ильякшин белән саубуллашырга мәҗбүр. Яныңа агылам җыры чын-чынлыкта
хит булып өлгерде. Хәтта бір яш чуаш егеті үз тілінде яныңа ағылам жырын башқарып интернет шілтәріне салған. Ләкин билгеле һәр жырның авторлық хукуклары бар. Һәм бу жырны Элвин белән Гүзәлиядән башка беркем дә башкара алмый. Жырчылар бу ситуацияны гаугасыз гына узып чыгарырбыз дип ышаналар. Гүзәлия белән Радикның жырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап алыйк. Кәефем юк чакта, мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит, бик яхшы беләмен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган. Шуның белән шул топ-клип тапшыруы тамам. Яңа тавыш бирү атнасы ачыла. Яраткан резидентыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Мин Айрат Ильясов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Тәмле ашап, тәмле яшәгез. Пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70. TMTV каналында топ-клип тапшыруы. Бары тик сыйфатлы клиплардан гына торган хит-парад. Атна сайын беренчелек өчен көрәш. Төшеп калу ачысы һәм җиңү шатлыгы. Кемнең нәрсәгә лаек икәнен бары тик синең тавышлар гына хәл итә. Иң гадел хит-парадка син дә үз өлешеңне керт. 16+. Жаным, шундый матур җирләр кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка. Жылытырмын, эретермен, баткан булсаң сагы
Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. «100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет «Мини-Мисс Татарстан 2016». Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Генеральный партнер – компания «Сувар Холдинг». Партнеры конкурса – Казанская Ривьера, Планета Фитнес, Луара, Мега, Алмаз ВИП. Магазины «Гулливер», «Орби». Телефон дирекции 29 555 49. Har dushanba kechki soat 8da men Abri Xabriyev, men Olmaz G'ilmetdinov ham men Ayvaz Sadirov sizni Totar radiosida sensatsion skandal shou tinglarga chaqiramiz. Bo'rilar bilan Җәй шул кадәр иртә килде, коридорда босоножкалар белән янәшә кышкы һәм язгы көннәрен күрергә мөмкин. Яшелгә күмелә синең ярлар, бер ям өстәп шул ярларга ошалар карлыгачлар. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Миләш болынында күмеләшәү чәчәккә, мине ышанам очрашулар булыр дип киләчәктә. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Хаман ашкына күңелләренең ашкынуы бу бит тикмәгә түгел. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Шул якыларга синең янга алып бара уйларым, алып бара уйларым.
olmadım seni unta almadım hislerimden kaçıp gitsem de gelmedin şul kabat yanlarıma üzlüp seni kötsem de yanlarımdan yılmayıp ıssan idi kullarıma şeşekler sussan idi benim yakkan uşaklardan jalalı kalsan idi Күңелімде жыр болып қалсаң еді Янарымнан йылмайып ұстаң еді Құлларыма шәшіклер сұқсаң еді Менің яққан ұшақлардан жылылы қалсаң еді Күңелімде жыр болып қалсаң еді Yollar tağın senin yanğa ilde Sizəsin meyken hislerim Sudan alıp utqa sala suyu Kişerirken mələn işledim Yanlarımdan yılmayıp ıssan idi Kullarıma şeşekler sussan idi Benim yakkan uşaklardan jılılı kalsan idi Күңелімде жыр болып қалсаң еді Янарымнан йылмайып ұстаң еді Құлларыма шәшіклер сұқсаң еді Менің яққан ушақлардан жылылы қалсаң еді Күңелімде жыр болып қалсаң еді Yanlarımdan yılmayıp ıssan idi Kullarıma şeşekler sussan idi Benim yakkan uşaklardan jılılı kalsan idi Күңелімде жыр болып қалсаң idi Yanlarımdan yılmayıp ıssan idi Kullarıma şeşekler sussan idi Benim yakkan uşaklardan jılılı kalsan idi Күңелімде жыр болып қалсаң idi Күңелімде жыр болып қалсаң idi Qadrli do'stlar, men sizni muhim qaror yasaga chaqirdim. Bilingizcha, TMTV kanalida hozir yangi topshiriq bo'lacak. Mana bizga birgalab o'ylab olishga kerak, kim bu topshiriqni olib boracak. Narsa? Biror ikkinchi variantlar bormi? Mening o'ylovimcha, bunda birgina durust qaror. Minglagan shayton. Men narsa? Birinchilikni senga beraymi? Yo'q, bo'lmas. Sen o'zingni eng o'ng'ayli variant deb o'ylaysangmi? Seni olib borishni bo'lsang, barliq dengizlar dunyoda inoyatimdan qarar. Men siz aytsam bo'ladimi? Qishqilardan ruma qushlarni yaratmaydim. Endi so'roq bo'yicha yildingiz. Yangi topshiriqni olib borishni hozir biz saylaymiz. Sen meni nechuk deb o'ylaysan? Anlaşıldı. Атна сайын әлеге кызу бәхәснең ничек хәл ителүен сез шимбә кичке 7-дә TMTV каналында күрә аласыз. Yaşayıp olmam gerek, olma bir düğün minem
Sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelem Turmaşımını bilip yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gün Uçmak gerek sur kızday seni mima Yaratam deyip nazlı deşülerin ellerine tuyula Sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelem Turmaşımını bilip yemelendirip durgan seni bittin sizi bir güle Hümürler birbirine Hürmet yoğalmasın məqədətə Nasip bulğan dinəyə Sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelem Turmaşımını bilip yemelendirip durgan seni bittin sizi bir görem Көкләргә мин карап куанам, йолдызларга карап шатланам. Бу язлардан гөлләр җыры булып, яңа җырлар тыңла яңадан. Сагындырып назлы язлар килә, чәчәкләрен күмеп гөлләргә. Хыялымда чәчәк өзеп күккә багам, язлар бүләк иткән гөлләрдә. Sağındırıp nazlı yazlar kile Çiçeklerin gömüp güllerge Hıyalımda çiçek özüp gökке bağam Yazlar bülek gitken güllerde Yıldızlardan yazlar bülek gidip Güllerime birgen nazları Bu tünlerde zorlup gütten kaman Aslanıp dağlar atkanım Sağındırıp nazlı yazlar kile Çiçeklerin gömüp güllerge Hıyalımda çiçek özüp gökке bağam Yazlar bülek gitken güllerde Sağındırıp nazlı yazlar kile Çiçeklerin gömüp güllerge Hıyalımda çiçek özüp gökke bağam Yazlar bülek gitken güllerde Күрәсеңме язның алсы таңы Гүлләр җырлый моңлы аларда Бу язлардан гүлләр җыры булып Яңа җырлар тыңла яңадан Сагындырып назлы язлар килә Чәчәкләр
da şişe gözüp gökке bağan Gözler güle gittin güllerde Sağındırıp nazlı yazlar gile Şişiklerin kumup güllerge Kıyalımı da şişe gözüp gökke bağan Gözler güle gittin güllerden Şişiklerin kumum güllerge Kıyalımı da şişe gözüp gökке bağan Gözler güle gitken güllerde Sağındırıp nazlı yazlar gile Şişiklerin kumum güllerge Kıyalımı da şişe gözüp gökke bağan Gözler güle gitken güllerde Kıyalımı da şişe gözüp gökke bağan Gözler güle gitken güllerde Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қараға шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кір юу машинасына қадар шанышлы немец сифаты белән Казанда. Миле кибете, Назарбаев урамы 16. Календарьга күз салып алыгыз. Сваркодан сварка аппарат алырга соңга калмыйсызмы? Июнь азагына кадәр генә сваркода 20%-ка кадәр ташламалар. Сиров урама 22-24, Сварко супермаркеты 2-901-091. Сварко.ру. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278-6200. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Hayırlı irte sevgilim. Canım, hayırlı irte. Nişip halleringiz? Bizning borsi da yaxshi. Seni kutamiz. Men yo'lga chiqdim. Uzoqlamay bular. Yollarning tirilesi bo'la, xavfsizi xatari. Aybat yo'ldoshlaring bo'lu, yo'li tuning rahati. O'ttanmay o'tganlarga, qo'l bulg'i ketganlarga rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga. O'ttanmay o'tganlarga ketganlarga rahmat aytib bormayq, baxtli etganlarga.
өткенлерге, құлбылғы кеткенлерге, рахмет айтып бармайық бақытлы еткенлерге. Ярыларның түрлесі бола, яратқаны қаққаны, насип болған ярларыбыз, яратмасын башқаны. Устанмай күткенлерге, құлбылғы кеткенлерге, рахмет айтып бармайық бақытлы еткенлерге. Устанмай күткенлерге, құлбылғы кеткенлерге, рахмет айтып бармайық бақытлы еткенлерге. Рахмет айтып бармайық бақытлы еткенлерге. Рахмет айтып бармайық бақытлы еткенлерге. Мин Әлфинәс Ханова. Ирке. Ранил Нуриев. Гүзәл Әхмәтова. Назба. Без төрлечә уйлыйбыз. Төрлечә җырлыйбыз. Бары тик сезнең өчен. Мин дә. Ул да. Гомумән барлык йолдызлар. ТМТV каналында музыкаль биеклек тапшыруында. Якшәмбе кичке 6-да. Карагыз. Безнең белән булыгыз. Безнең белән җырлагыз. Сине күрүгә кабында гомерлек ялкын. Син бит миңа җаныкаем, бигрәкләр якын. Җаннарыма ләззәт бирә синең бер назлы карашың, синең бер елмаюыңда давалы йөрәк ярасын. Сине янымда күрүдә, сине тою ишетүдә миңа бик рәхәт. Нәкъ шундый булганың өчен, бу җиргә туганың өчен сиңа бик рәхмәт. Синең сулышыңны тою җаныма ләззәт. Сине булганда бөтен дөнья үзе бер җәннәт. Җаннарыма ләззәт бирә синең бер назлы карашың, синең бер елмаюыңда давалы йөрәк ярасын. Сине янымда күрүдә, сине тою ишетүдә миңа бик рәхәт. Нәкъ шундый булганың өчен, бу җиргә туганың өчен сиңа бик рәхмәт.
саңа бик рәхмәт. Biyigiz dostlar ile vakit uzmasın zaya. Biyigiz dostlar ile vakit uzmasın zaya. Bi yaşaganda hümmerkeyler ızaya. Bi yaşaganda hümmerkeyler ızaya. Bi yaşaganda hümmerkeyler ızaya. Bi yaşaganda hümmerkeyler ızaya. Tumaşa Biyik eyle barlık tuğan tumaşa Kışı bir ömer buye uşulay kungel aşa Kışı bir ömer buye uşulay kungel aşa Biyik eyle birgelep dünya bitul tügerek Biyik eyle birgelep dünya bitul tügerek Kungillerge şadlık isti dünya üze küvelek Kungillerge şadlık isti dünya üze küvelek Biyigiz hayduslarım basıp yürek yarasın Biyigiz hayduslarım basıp yürek yarasın Yaşaganda bir palık ukinişke kalmasın Yaşaganda bir palık ukinişke kalmasın Hazır күренә инде, кем кыш көне спорт белән шөгыльләнгән, ә кем тәмле ашап үткәргән. Максатлар куегыз да ирешегез.
mozlardan gına turmuy yazmış Güzgü jiller payşağı iseler Gerçi gütüne ışanmamın Sin dünyada yaşaydiseler Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Gül mozlardan gına turmuy süyün Sağışlarda canlı giyseler Sağnulardan dava şuşu bulur Sin dünyada yaşaydiseler Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Süyümünü söylep nazlı jilge Urmagiller görlep üseler Көңіл нурым бар дүнияға жетер Сен дүнияда yaşaydiseler Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydiseler. yazam Nice yıllar görmey yaşadım İsemengde indi anlatılgan Şiber kız deyip güne deşemen İsemengde indi anlatılgan Şiber kız deyip güne deşemen Gayebem zor minem senin alda Yaşlegimde seni aldadım
Соң булса да гафу сырым менә инде түзәр шамам калмады. Соң булса да гафу сырым менә инде түзәр şamam olmadı. Min yülerge nik ışandın iken Kışağıma girdin deşmedin Ul mizgilde belki sigensindir Tik sınından aktı yaşların Ol mizgilde belki sıyılgensen Tik sınından aktı yaşların Son bulsa da gafu sarayım mene İnde düzer şaman olmadı Son bulsa da singamin hat yazam Nice yıllar görmey yaşadım İsemende indi anlatılgan Şiber kız deyip gene deşemem Кастинг какил. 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 TMTV телеканалы зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил. Һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 0503. 6+. Корстында Харотна Татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында миллионлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79. 18+.
шаққа уйлар ғына қайта. Мезгіл болып урап узалар, қозып қақан шиден үзлерінен. Малайлар миңа қолы сузалар, бар тирәяк хәтта яшел ширәм. Күрше бабай саклый бәпкәсен, тәрәзәдән кулын былгый кашык. Кырпуракка киткән әнкәйләр, шау-шу тулы мәшәкатьле тормыш. Басқанда да иңен кешенең, авыл халкы җырлап яши һәр чак. Тәмен кала һәрбер эшенең, тыптын аккан инеш буйларында. Чыршу килеп уйный сабыйлар, хәтфә болыннарда чалгы яный. Әтүпшән шава әти әниләр, шау-шу тулы мәшәкатьле тормыш. Басқанда да иңен кешенең, авыл халкы җырлап яши һәр чак. Тәмен таба һәрбер эшенең. Кишитүен көтіп яш җилкенчәк, аулак өйгә таба ашыга. Танышулар, кавышулар монда, тәрәзәдән җырмың агыла. Шау-шу тулы мәшәкатьле тормыш. Басқанда да иңен кешенең, авыл халкы җырлап яши һәр чак. Тәмен таба һәрбер эшенең, авыл халкы җырлап яши һәр чак. Тәмен таба һәрбер эшенең. Исен җилләр, яусын карылар, яусын яңгыр. Киләм әле яннарыңа, булса да ул соңгы тапкыр. Соңгы тапкыр иреннәремә, күңелләремә шулай диде. Хәтеремдә, йөрәгемдә шушы сүзләр янар инде. Соңгы тапкыр иреннәремә, күңелләремә шулай диде. Хәтеремдә, йөрәгемдә шушы сүзләр янар инде. Соңгы тапкыр күрешүләр, сөйләшүләр, сизми калдык соңгы булган сөешүләр, үбешүләр. Соңгы тапкыр иреннәремә, күңелләремә
шушы сүзләр янар инде, хәтеремдә, йөрәгемдә, шушы сүзләр янар инде, хәтеремдә, йөрәгемдә, шушы сүзләр янар инде. Зур өлеш кертик без җәмәгать көлү өлкәсенә. Тик үзебез генә калмыйк, адәм көлкесенә. Шимбә кичке сәгать 8-дә ТМТV каналында. Көлик әле тапшыру. Мин карыйм көлә. Бөтен дөнья карый көлә. Син дә карамыйча калма. Көләрсең син дә. Туган көнедә без телибез сиңа, теләкләрнең бары изгесен. Еллар үтәр бик тиз мизгел кебек, гомер узганын да сизмисең. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Туган көнедә, гомер бәйрәмеңдә, балаларың бүген яныңда. Якыннарың, дуслар, туганнарың, җыелганнар тулы табынга. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Син тугансың җиргә бәхет өчен, әткәң, әлкәң сөю җимеше. Ташламасын Ходай дуасыннан, һәр туган көн бәхет өлеше. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Һәр яңа көн алып килсен бәйрәм, шатлык җыры тынып тормасын. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. Картаямы дип һич тә хафаланма, 50 яшь ул гомер уртасы. 50 яшь ул гомер уртасы. Şenlerden sonra Şenler ağlay beni Kayşan gün doğar Kayşan yaktırar Doğan ali yırak Şenler eli suni Yalğızlık işi Şoqi soqına Tün boylab min şiirlər Izliyim teslis
Түн буйлап мен жырларға қанат қоям. Мен яратам бұғай бұл сәйір хисне. Мен яңадан бик яқында сені тоям. Таңлар ашылыр тек қайсыдыр пәрделер қырған тиле көңел. Таңлар табылыр бары бір яқтылы көрінер. Тек шуны біл, тек шуны біл. Шәмнәр ялғыз түгел, шәмнәр минем күңел. Күңел қатынан ұшағына хислер. Қағаз бетінде шиғыр бураны. Шәмнәр сағая бұл бураныр нишлер. Бұл юларны да ялғын урармы. Түн буйлап мен шиғырлар ізлейм төслер. Түн буйлап мен жырларға қанат қоям. Мен яратам бұғай бұл сәйір хисне. Мен яңадан бек яқында сені тоям. Таңлар ашылыр тек қайсыдыр пәрделер қырған тиле көңел. Таңлар табылыр бары бір яқтылы көрінер. Тек шуны біл, тек шуны біл. Шәмнәр ялғыз түгел, шәмнәр минем күңел. Senin kara küzlerin, senin yağmalı sözler yana benim hislerim. Senin kara kaşların, senin kara küzlerin, senin yağmalı sözler yana benim hislerim. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni bar ver üzeme aradım. Ben seni yaradım, yaradım, yaradım. Ben seni bar ver üzeme aradım. Sana kerem üregen çeşimini südem. Seni küdem sabredem gerek mimin abden. Alma başa sana kerem üregen çeşimini südem. Seni küdem sabredem gerek mimin abden. Min seni yaradım, yaradım, yaradım. Min seni bar ver üzeme aradım. Min seni yaradım, yaradım, yaradım. Min seni bar ver üzeme aradım. Sandıraşını kırsan iyiydi yuğa dizilgenlerin. Bir kim bilmey yüreğimnin niye üzülgenlerin. Sandıraşını kırsan iyiydi yuğa dizilgenlerin.
Bir kim bilmey yüreğimnin nege izleyenlere. Min seni yaradan, yaradan, yaradan. Min seni barber üzeme qaradan. Min seni yaradan, yaradan, yaradan. Min seni barber üzeme qaradan. Min seni barber üzeme qaradan. Min seni yaradan, yaradan, yaradan. Min seni barber üzeme qaradan. Rahmat Biksur, baxtli bo'ling'iz. Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. «100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Uyan tatar, 7:00 agentlari. Uyan tatar, pulatil eslaysan. Uyan tatar, 7:00 agentlari. Uyan tatar. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Информационная поддержка. Телерадиокомпания «Казань». Первый городской телеканал. ТМТВ. Генеральный радиопартнер «Ретро-ФМ». Генеральный интернет-партнер «Татар-Информ». Телефон дирекции 29 555 49. Kullavukka tuz istesang, mina degan dengiz kelib chiqashaq. Balakaymi? Kulaminda mini hikmat. Кайнар сәламнәремне ТМТВ каналының яңадакларга бай булган шоу-биз тапшырында сезгә җиткерәм. Мин Иркә. Бүгенгесе тапшыруда Лилия Муллагалиева 3нче тапкыр әни булган. Зөлфия Вәлиева мендәр сатып балалар йортына ярдәм итә. Гүзәлия һәм Элвин Грейның яныңа агалам җырын чуаш телендә рөхсәтсез җырлый башлаганнар. Булар һәм башкалар киләсе сәгатьтә. Телевизор экраннарына якынрак утырыгыз. Biz başlayırız. Бүгінгі тапшырыны куанышлы хәбәрдән башлап җибәрәбез. Татар эстрадасында Baby Boom дәвам итә. Күптән түгел Лилия Муллагалиеваның гаиләсендә шатлыклы хәбәр барлыкка килде. Җырчы олы улы Данил кызы Эльвина янына 3нче тагын бер малай алып кайтты. Баһадирның авырлыгы 4 килограмм. Бала тудыру йортыннан килеп ирешкән хәбәрләргә караганда, баланың да, Лилиянең дә хәлләре бик әйбәт. Хәбәрчеләрнең сүзе буенча, Лилия улына Ильяс дигән исем кушарга тели. Шоу-биз тапшыруның командасы җырчының гаиләсен бәхетле вакыйга белән чын күңелдән тәбрикли. Сабига исән сау әти-әниләренең куанышы булып үсүен телиләр. Телне-динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч
почмак бәлеше пешере, икиш кунак сыйлыйбыз. Ул тамынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмайбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Зиләле төркеме солисты Зөлфия Вәлиева талантлы актриса һәм җырчы гына түгел, алтын куллы тегүче дә икән. Ул гаҗәеп рәсемле, милли бизәкле, кечкенә мендәрләр тегә. Әмма бу гади генә кул эшләмәләре түгел икән. Беренчедән, алар үз төбенә кадәр сыярлык кечкенә, икенчедән мендәрләргә Аллаһ сүзе чигелгән. Мендәрләр бер-берсенә охшамаган, төрле төслеләр. Төсләр кешенең теләге буенча сайлана. Бу кул эшләнмәләрен кем машинага элә, кем сумкасында йөртер өчен ала. Мендәрләрне Зөлфия сатуга куя. Бер мендәрнең бәясе 650 сум. Сатудан килгән акчаны балалар йортына тапшыра. Әлеге мендәрләр ярдәмендә балалар йортына беренче тапкыр 6000 сум, икенчесендә 5000 сум бирдем, дип сөйли Зөлфия. Изге эш башкаргангамы, заказ бирүчеләр саны артканнан арта. Җырчы гастрольләр белән юлда йөргәндә дә, төнлә дә утырып тегә икән. Бүгенге көндә 200ләп мендәр тегелде. Зөлфиянең изге эше тагын да уңышлырак булсын дигән теләктә калабыз. Дуслар кайгырмыймын, кайгырырга сәбәп юк. Рәхәтләнеп кояш балкый, аны каплар булат юк. Рәхәтләнеп яшигәле, алда гөл артта чәчәк. Кайгылар бик тиз үтәләр, алда бәхет көтәчәк. Рәхәтләнеп яшигәле, кайгылар бик тиз үтәләр, алда бәхет көтәчәк. Алсу Фәзлиева сәхнә киемнәрен югалткан. Көннең беренче өлешендә мәҗлес алып барган җырчы чыгышыннан соң очрашуга китә. Аннан таксига утырып өйгә кайта. Бары тик 2 көннән соң гына концертка әзерләнгәндә киемнең юклыгын ачыклый. Кайда калдырганымны хәтерләмим, әйберләрне югалттым дип куркып, эзләгән җирләребез калмады. Анда бит минем генә түгел, Азатның да костюмнары иде, дип сөйләде Алсу. Нәтиҗәдә, эзли торгач мәҗлес узган банкет залга килгәннәр һәм костюмнарны нәкъ шунда тапканнар. Бәхеткә каршы, 2 көн узуга карамастан, костюмнарга бер кеше дә тимәгән һәм җырчы уңышлы гына әйберләрен алып кайтып киткән. Карашың әсир итә дә сүзеңнән эреп китәм. Иркән азлы куяныңда сөю йомгагы сүтәм. Алый итәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый итәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Дуслар, ТМТV каналы кастинг игълан итә. Әгәр дә син максатчан, талантлы, креатив кеше булсаң, тирә-юньгә бары тик яхшы кайф кенә таратасың икән, сиңа бары тик юл безгә кастингка. Кастингта җитез, элгер, вакытын эш өчен кызганмаган 16дан алып 30 яшьлек егетләр, кызлар катнашалар. Иң беренче чиратта татар телен камил белү кирәк. ТМТV телеканалының алып баручылары сафында буласың килсә, үзеңне сынарга курыкма. Без сине көтәбез. 21 май Кәрим Тинчурин театры. Йылдызлы мөмкинлегеңне кулыңнан ычкындырма.
Гүзәлия һәм Эльвингренең яныңа ағылам хиты федераль радиостанциясында әйләнә башлаган. Рус радиостанциясында шын татар телендә җыр әйләнүенә башкаручылар һаман шак каталар. Бик күп дуслар, танышлар язалар, җырны эфирда ишеткәч шалтыратып кытлыйлар дип сөйләделәр җырчылар. Әлеге җырның популярлыгы шул кадәр артты, хәтта бер яшь чуаш егете үз телендә яныңа агылам җырын башкарып интернет челтәренә салган. Ләкин билгеле, һәр җырның авторлык хукуклары бар, һәм бу җырны Эльвин белән Гүзәлиядән башка беркем дә башкара алмый. Җырчылар бу ситуацияны гаугасыз гына узап чыгарбыз дип ышанып калалар. Кәефем юк чакта, мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит, бик яхшы беләмен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын кемем бар, югалмый сагынган. Күптән түгел Линар яшендә 21 яшь тулды. Иң истәлекле бүләк кара төстә матур сәгать. Бу бүләкне аерылышу юравы булуына карамастан, җырчының сөйгән яры Илүзә ясаган. Туган көн исәбеннән Линар да үз-үзенә бүләк ясарга булган. Җырчы машина алмакчы. Замана кануннарына ияреп башта япон машинасын алырга теләгән, аннан немец машинасына кызыккан. Хәзер француз машинасын сайларга булган. Франциядә җыелган машиналарның запчастларын кыйммәт булуы Линарны куркытмый. Мин хәзер финанс ягыннан да, мораль яктан да машина алырга әзер дип белдерде яшь җырчы. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap bana. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan şamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudurganga. Hoppa indi kız bala, ayaklar atlap bana. Hoppa indi kız bala, matur gına bulgana. Hoppa indi kız bala, şatlıktan şamayga. Rahmet eniyinge mındi bala tudurganga. Ленинград төркеменең экспонант җырын татарча башкарган Айсылу Габдинованың Алабута җыры хакында без сезгә алдагы тапшыруларда сөйләгән идек. Вәгъдәбезне үтәп, әлеге клипның премьерасыннан эзекне сезгә тәкъдим итәбез. Дәште мине Рәбига, безнең милли музейга. Искелекне карарган булмасак та фанат, мин әйттем керүгән гүл чәчәкне күрүгә сезнең бу күргәзмәдә мин иң төп экспонат. Алабутаны, үстем мин олыда утап Алабутаны, үстем мин олыда утап Алабутаны, үстем мин олыда утап Алабутаны, үстем мин олыда утап.
Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қараға шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышмы? Параваркадан алып кір юу машинасына қадар шанышлы немец сифаты белән Казанда. Миле кибете, Назарбаев урамы 16. Мин Ландыш Никмаджанова татар эстрадасына нәк кастинг аша электим. Сіз де эстрадада үз урынығызны табығыз. Бу урын сезне көтә. 21 май Кәрим Тинчурин театры сәгать 10-да. Килегез, уникаль шансны кулыгыздан ычкындырмагыз. Календарьга күз салып алыгыз. Сваркодан сварка аппарат алырга соңга калмыйсызмы? Июнь азагына кадәр генә Сваркода 20%-ка кадәр ташламалар. Сиров урама 22-24, Сварко супермаркеты 2-901-091. Сварко.ру. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278-6200. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 369-19. Корстында Харотна татар пенжешембесі. Лебуфет ресторанында миллионлардан овыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Әкишен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279-30-79. 18+. 7 майда радио көненә багышлап Татар радиосы Корстон күңел ачы үзәгенең 25-нче катыннан эфирга чыкты. Татар радиосын профессиональ бәйрәмнәр белән котлап һәм әлеге вакыйга нинди сюрпризларга бай булганын ачыклар өчен безнең репортер аларга кунакка барды. Һәм бары тик безнең тамашачылар өчен репортаж әзерләде. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, Татар радиосы біз югарыда. Менә шундый лозунг белән біз башлыйбыз әлеге репортажны. 7 май радио көне уңайыннан һәм инде 15 яшьлек туган көне уңайыннан Татар радиосы алып баручылары Корстон Тауэрның 25-нче этажыннан эфирга чыгачаклар. Һәм біз әлеге моментта Корстонның 1-нче этажында, әйдәгез хәзер 25-нче этажга меник, карыйк анда нәрсә бар икән, ниндирәк атмосфера икән. Әйдәгез. Дуслар, Татар радиосы эфирлары ничек барлыкка килгәнен үз күзләрегез белән күрегез. Һәм инде без үзебезнең чиратта моны бөтен мөмкинлекләр белән күрсәтергә тырышачакбыз. Иртән таңны синең белән башлый, кояш нурларына ияреп, төнгә кадәр йөрәкләрне назлый, йолдызлардан сәлам җибәреп. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам Татар иле, яхшы кәеф бездән башлана. Дуслар, без инде менә менеп җиттек. Хәзер студия белән сезне якынрак таныштырырга тырышачакбыз. Әйдәгез менә мондарак алгарак барыйк. Игътибар итсәгез, менә бик күп аппаратура, бик күп шыбыклар, монда микшер, монда бөтен әйбер. Дуслар, әйдәгез инде хәзер безнең 25-нче этажда икәнебезне исбатлар өчен сезнең белән тәрәзә янына барыйк. Менә монда бик матур күренеш ачылачак. Менә монда зур Казан бер кул учында. Менә нинди матур күренеш. Дуслар, бүгенге эфирда бөтенесе җырлыячак. Менә хәзер сәхнәдә 7:00 агентлары басып тора һәм алар белән бергәләп инде музыкаль инструмент ансамбледа бергә җырлыйлар. Нинди җыр башкарганнарын без сез инде алдагы минутларда белерсез. Бүген бик кызык монда, кайтасы да килми. Агентлары Татар радиосының былбыллары.
тургайлары дип әйтергә була. Алар инде сәгать 7-дә чыга торган уян татар тапшыруын алып баралар. Менә иртә белән 7-гә килеп җитәр өчен ничәдә торырга кирәк, ничәдә идән чыгып китәсез? Ну, мен Казанда яшим, шуңа күрә мин 6-да торам, мин ашамыйм, эчмим. Мин жуынам, бизәнәм, киенәм дә чыгып китәм. Иртән тору ул бик ләззәтле процесс. Аның кадерен һәм тәмен белергә кирәк, чөнки табигать үзенчәлекле шулай бит кыш көне бер төрле уянасың, кыш көне караңгы була. Менә хәзер бигрәк тә яз айларында шундый теге бар җиһан ничектер уянып киткәннән соң үзеңә дә шундый бик тәмле процесс менә бу иртә белән уяну. Идә таңнан яхшы кәефне таратырга, кешеләргә, радио тыңлаучыларга энергетика белән белүше үзенә бер шундый бер авырлык түгел инде. Ничектер шундый бер гамәл, менә ул гамәлне ничек башкарасыз? Мин бер генә әйбергә аптырыйм, менә беләсезме, һәр вакыт сорыйлар. Ничек инде сез иртә белән киләсез дә шунда сөйли башлыйсыз. Минем бит әле иртә белән сөйлисе түгел, хәтта уянасым да килми дип миңа әйтәләр. Мин менә шушы аптырыйм, чын дөресен, ничек инде сөйләшәсең килми. Син бит инде теге яшисең, син нәрсә теге буйыгып яшәп булмый бит инде тормышта. Гадәти халәт миңа калса, кайф ул барыбер күтәренке булырга тиеш тормышта нәрсә генә булмасын. Барысы да сиңа барыбер миңа калса хәерлесе насыйп була. Татар радиосының иң тәҗрибәле алып баручысы һәм инде ТМТV каналында тәмле көрәшне алып барасың. Булат, менә әйтәле, радио микрофон каршында алып бару җиңелрәкме? Яисә инде камера алдында артистлар белән эшләргә ничегрәк? Кайсы күбрәк көч таләп итә? Кеш дигәндән инде икесендә дә син игътибарлы булырга тиеш, ялгыш сүзләр әйтмәскә тиеш. Сине Татар радиосын синсез күреп булмый, әйме, күзаллап булмый. Менә 15 ел эчендә Татар радиосы ничек үзгәрде һәм син үзгәрдеңме? Үзгәргәнмендер дип уйлыйм. Ул вакытта инде яшь җилкенчәк егет, еллар уза күп кешеләр белән аралашасың, күп кенә ситуацияларда буласың, вакыйгалар уза. Моңа әлбәттә инде синең дөньяны күзаллавыңда зур өлеш кертәдер дип уйлыйм, чөнки син таный башлыйсың акны, ак икәнен белә башлыйсың, акның кайбер чакта кара икәнен дә белә башлыйсың, тормышына икән бит татыйсың. Татар радиосында, ТМТV каналында төрле кастинглар үтә. Беренче микрофон, ТМТV каналында 21 майда инде яшьләр өчен кастинг уздырыла. Менә яшьләр килә, конкуренциядан курыкмыйсыңмы син? Юк, курыкмыйм. Килсеннәр, яшьләр килергә тиеш. Без дә заманында шулай килдек. Илназны инде 7:00 агентлары җибәрделәр эфирдан. Ничек синең кәефләр менә җырлап кына төштең? Менә бу обстановка сиңа ничегрәк? Ял көнендә шулай иртән торгызларын мин гел яратып бетермим. Эш атнасында гел иртән торып йөрибез. Инде менә бүген сорадылар да, инде менә килеп җиттек. Аллага шөкер, барысын да тәбрикләдек. Һәм инде менә әле генә уяндым, әле генә менә кәефләр кабынып китте. Менә Татар радиосы агентлары, 7:00 агентлары сиңа ниндирәк сораулар бирделәр, аптыраттылармы гомумән алганда? Алар гомер буе аптыраталар сораулары белән. Теге студияда утырганда да туры эфирда, монда утырганда да туры эфирда төрле теге каверзный сораулар биреп, ләкин шулай да ул кызык, ул шулай булырга тиеш. Илназ, менә иң еш бирә торган сораулар ниндиләр сиңа? Кайчан өйләнәсең? Менә мин дә сорыйм әле, кайчан үзеңә, синең вообще гомумән алганда тормыш итәргә сөйгән ярың бармы? Йөрәгем минем буш түгел. Һәм Аллага киләчәктә насыйп булса, күз күрер. Дуслар, бүген инде Татар радиосының проектында бик күп фишкалар һәм инде әйдәгез әле аларның эфирлары бара, тыңлап карыйк әле аларны. Хәерле көн, исәнмесез радио тыңлаучылар, без Костанның 25-нче катында һәм микрофон каршында инде яңа кешеләр пәйда булды. Мин Гөлназ Сәфәрова, сезне сәламлыйм һәм минем янәшәмдә. Минем янәшәмдә дип дәвам итеп бетерәсе килде Гөлназның. Оныттың әллә исемне, Гөлназ? Юк, мин уйладым, син үзеңнән Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезгә тагы бер кат кайнар сәлам. Казанның иң бик ноктасыннан без 25-нче катта, без шунда югарыда һәм әлеге минутларда безнең башланып китте өр-яңа блок. Менә бу проект бит үзенчәлекле. Булай гомумән алганда радио станциялар ачык студиялар үткәрәләр. Ләкин биеклеккә менгәннәрен әле интернеттан актардым, карадым, юк. Менә бу проектны кем уйлап чыгарды? Ничек сез моны оештырырга булдыгыз? Каян килде идея? Әлеге идея безнең күптән уйланып бирде, һәм без Татар радиосының программалар продюсеры Алмаз Гыйлметдинов белән берлектә әлеге экспериментка нигез салырга булдык. Шактый озак әзерләнгәннән соң әлеге
экспериментны 7 май көнне оештырырга булдык. Радио көне уңайыннан. Монда ике мәгънә ята. Без югарыда дип атадык без әлеге экспериментны. Чөнки без чыннан да югарыда Казанның 25 этажыннан монда кошлар хәтта безнең белән бер тигезлектә ачып йөри. Һәм шуның мәгънәсендә Татар радиосында элеклектән сыйфатлы, шуның мәгънәсендә югарыда булган проектлар белән сөендереп килде һәм киләчәк. Менә синең яшеңә карамастан да син бит инде синең белән тәҗрибәле алып баручылар Булат Бәйрәмов калган алып баручылар бик күп. Үзең бик яшь, хәзер инде син баш мөхәррир. Менә бу яшь килеш баш мөхәррир булу йылдызлык шире белән дә авырып китергә була. Син үзеңне уйлыйсыңмы бармы андый шир? Йылдызлык шире белән авырырга вакыт юк. Көнен-төнен эш белән эш хакында уйлыйм. Хәтта йокларга ятканда да идеялар, проектлар турында уйлап ятам. Айваз әйтәле менә бу бер команданы тоту, алар белән җитәкләү, алар белән дус булу ничегрәк? Иҗади кеше белән, артист кеше белән эшләү ул һәрвакыт авыр. Һәрберсе үзе шәхес, һәрберсе халык, меңләгән, миллионлаган халык ярата. Шуңа күрә аерым кылларын дөрес тарта белсәң, эшне алып барып була. Татар радиосы, татар телле радиолар арасында менә аерылып тора. Нәрсәсе белән нинди үзенчәлекләре бар аның? Менә безнең бүгенге проектыбызның исеме ничек? Без югарыда. Без моны мактанып та әйтмибез. Бу үзебез әйткән сүз түгел, бу безнең халык фикере. Без партик халык фикерен генә шулай тәшкирәп әйтә алабыз. Үзенчәлеге һәрбер диджейның үз эшенә мәхәббәтендә. Менә студияда гадәттә инде нинди киемнәр уңайлы, шуны киенеп киләсең. Бизәнмәскә дә мөмкин, әйме? Камералар төшереп тормый бит инде гомумән алганда. Бүген менә тамашачылар булганлыкны күз аллап, сез махсус әзерләнеп килдегезме радио алып баручылар? Минем тышкы кыяфәтемә карасагыз, юк икәнлеген аңлап булайм, чөнки ничек миңа уңайлы, мин шулай торып чәчемне җыеп куям, мин бизәнмәгән, мин уңайлы киемнәр кидем, миңа рәхәт. Бу яктан белмим, минем бернинди комплексларым да юк. Һәм күбесенчә шулай итеп киләләр монда җырчылар да. Чөнки бу бит инде тегендер сәхнәгә менеп концерт алып бару түгел, бу ничектер үзеңчәрәк, иркен итеп, рәхәтләнеп, үзеңне өйдә кебек хис итеп алып бару эшләп утырам. Гөлназ, менә сине тыңлап торам, гомумән алганда синдә каушау хисе юк кысман. Ул беләсеңме, ул кайбер очракларда була инде, ул булмышы мөмкин түгел, ул булырга тиеш та дип саныйм мин. Чөнки әгәр дә кешенең каушау хисе бетә икән, ул профессионал түгел. Тормышта төрле хәлләр була, ләкин инде эфирга чыкканда бөтен көчне җыеп, яхшы энергетика белән, күтәренке кәеф белән чыгарга кирәк. Менә андый вакытларда син нишлисең, ничегрәк чыгасың эфирга? Үзеңне җыясың, кеше бит инде ул үзен теге шалт итеп кенә көйли алаймы, шулай итеп көйләргә кирәк булды. Менә мин хәтерлим, хәтта тур эфирда анда көлеп нидер бәйрәм белән котлап утырган вакытларда, сөйләргә кирәк вакытта үземнең елыйсы килгән чакларда булды. Теге үземнең шәхси хәлем белән, шәхси мөнәсәбәтләр аркасында инде анда. Ләкин әлбәттә инде аны беренчектә эфирдагы радио тыңлаучыга күрсәтергә ярамый, ләкин шулай да барыбер дә минемчә тавыш аркылы ничектер энергетика аркылы кешенең халәте, алып баручының халәте сизеләдер дип уйлыйм. Яңалыклар инде рэп яңалыклар инде яңгырап узды Татар радиосы эфирында. Марат, гүзәл, сезне алыйк әле үзебезнең эфирга дип әйтим. Ничек сезнең кәефләр, ничек? Менә шундый экспериментка ничек ризалаштыгыз? Ризалашырга булдык инде, берәр инде ничектер яңалыкларны кызыклы формада җиткерәсе килде һәм җитәкчелек әйткән шундый тәкъдимгә без каршы килмәдек. Каушадыгызмы, Марат? Каушалдык, ул калтыраганны сизмәдегез шулай. Менә сезне бит инде тавышларыгыз белән генә таныйлар, теге тавыштан гына танып алырга мөмкин. Бармы менә сезнең кибиттә кай булса да шундый үзәкләрдә сөйләшеп барган җирдә танып алганнары? Кайсыгыздан сорыйм, кайсыгыз җавап бирә? Дөресен әйткәндә булгалый. Кайбер кеше белән менә бер таныш булмаган кеше белән озаграк аралашсаң, теге сәлам, исәнмесез дип кенә түгел, бер-ике сүзләр әйткәләсәң, каяндыр сезнең тавыш таныш диләр. Так что Дөрес, миңа да шулай берничә тапкыр әйткәннәр булды һәм инде без менә радиода тавыш кына ишетелә дисәк тә, безнең бит әле Instagram шелтәре бар, төрле социаль шелтәрләр бар, анда безнең фотоларны куеп. PR бар инде, PR бар. PR бар.
Татарстанның халық артисты һәм инде беренче микрофон реалити шоуның остазларының берсе Римма апа Ибрагимова. Римма апа инде менә сезне остаз буларак бик күп катнашучылар арасыннан берничәсен генә сайлап алырга кирәк иде бит инде. Менә бу бит инде зур җаваплылык инде. Ничегрәк менә бу тәкъдимне кабул иттегез? Тәкъдимне бик рәхәтләнеп кабул иттем, чөнки минем үземә дә бик кызык бу. Нәрсә булып чыгар икән? Чөнки әле менә мондай проектта бик катнашканым юк иде. Бу бит инде теге Россия буенча үткәрелгән голоска ошап тора. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп кабул иттем. Бик зур җаваплылык чынлыкта. Чөнки кеше ниндидер өметләр баглап тора, ул ниндидер планнар корып тора. Шуның өчен әйтәм бит, бик авыр булды сайлавы. Талантлы кызлар бигрәк тә күп. Талантлы шибәр кызлар бик тә күп. Бысына туктым микән дип, ләкин менә шул деген ниндидер күңел кушкан белән шушы ике кешедә тукталдым. Татар радиосында беренче микрофон вокаль реалити шоу проект менә инде аларның катнашучылары. Монда әлегә 4 кенә катнашучы, калган 4-се килеп җитәргә тиеш. Алар эфирга әлбәттә чыгачаклар. 150 кеше арасыннан менә алар инде хәзер алга уздылар. Ничек сезнең кәефләр беренче микрофондар? Менә инде без эфирга чыгып алдык, беренче җырларыбызны җырладык, калтыратып, каушатып алды, ләкин инде кәефләребез шәп. Алга таба, җиңүгә таба. Кайсыгыздан чыкты эфирга? Мин дә чыктым эфирга, җырлап чыктык. Дулкынландык генә бераз. Ну, хәзер все әйбәт. Менә сез бит инде 150 кеше арасыннан алга чыккан катнашучылар. Сезне сайлап алдылар. Сезнең арада конкуренция бармы? Ничегрәк менә уйлыйсыз? Әлбәттә конкуренция бар. Ул ничек кенә кеше белән дуслашсаң да, конкуренция барыбер кала. Эштә булса дагы шуңа күрә без барсындагын үтәрбез. Һәр кеше тыштан булмаса да иченнән генә мин җиңсәм ярар иде дип йокларга ятадыр, иртән уянадыр. Конкуренция буларак инде яра бөтен дусларыма, бөтен катнашучыларга булачак теләкләрен телим барса да яхшы булсын. Дуслар, бүгенге проектта әбри инде килгән тамашачылар белән аралашып, алар белән сөйләшеп торачак. Менә бүген монда хәзер ул Альберт белән сөйләшеп тора. Без аннан интервью алабыз. Ул Альберттан интервью ала. Әйдәгез әле, әбри сөйләшеп алыйк синең белән. Сугыша башладылар. Әбри, ничек кәефләр, ничек хәлләр, нинди тамашачы, нинди ниләр җыелган радио тыңлаучылар? Начар кәефләр, бөтенесе куаларда чыгарлар, микрофон тутырга сүз бирмиләр, сөйләргә ирек бирмиләр. Әле бүген кышкы белән, иртә белән тирләп пешеп, йокы туймыйча килеп җиттем. Шуннан бирле инде ничә сагать буе монда аяк өстендә. Гомер ачучы. Обижать итәләр. Обижать итәләр. Ашарга бирмиләр, чәй ишертмиләр. Бөтен суны эше бетергәннәр. Әбри, каралы, син бит инде төрле җирләрдән эфирга чыгасың, корреспондент. Соңгы тапкыр кая булдың, каян килдең? Менә әле мин бүген иртә белән генә Сингапурдан кайттым. Чөнки бер атна элек Алиэкспресстан телефоныма зарядка кабельгә заказ биргән идем. Сингапурда гына калган, Россиягә барып җитәм, шуңа күрә менә барып алдың инде. Барып Сингапурга барып аласы булды. Почтадан кереп, ана ярты көн узды. Дуслар, Татар радиосын тыңлагыз. TMTV каналын карагыз. Бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Беренчедән, TMTV каналына зур рәхмәт җиткерәсе килә. Бүгенге бәйрәмебезне уртаклашып котларга һәм программа төшерергә килгәнегез өчен сезне тыңлаучыларга, безнең тыңлаучыларга бер генә фикердә калам. Һәрвакыт безнең белән булсагыз, без сезнең кәефегезне күтәрер өчен, сезнең ялыгызны, эшегезне матур уздырыр өчен барысында эшләрбез. Безнең тугры тамашачы булу, үзебезнең тыңлаучыларның мәхәббәтен сизү безгә бик зур бәхет. Шуңа күрә менә шушы бәхеттән безне аермасагыз иде. Безне тыңлап, безнең белән булсагыз иде. Бик зур рәхмәт. Алдагы елларында менә шулай матур итеп уздырырбыз. Радио көне белән котлыйбыз. Радио көне белән. TMTV, рәхмәт сезгә. Сезне дә яз бәйрәмнәре белән. Шуның белән тәмам. Безнең яңалыкларны интернет челтәрләрендә һәм Instagram аккаунтында күзәтеп барырга онытмагыз. Мин Иркә, сезнең белән күрешемә шат идем. Алдагы тапшыруларда очрашырбыз. Бәхетле булыгыз дигән теләктә калып, сезнең белән саубуллашам. Пока.
Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226-0270. Камера, мотор, төшерәбез. Танылган йөзләр, сәхнә арты тормышы, гримсыз артистлар. TMTV телеканалы өчен ябык ишекләр юк. Якшәмбе кичке сәгать 8-дә безнең каналда шоу-біз тапшыруы. Bir übəsim kilə gözlərindən İsirəsim söyü sözlərindən Jillər bulub sarılasım kilə Yalan ayaq uzğan izlərinə Bir şişəsim kilə sirlərinə Yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerini Bir übesim kile gözlerinden İsirəsim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzğan izlerine Söyü uşağında dürli dürli Qabatlıyım kile isimini Hislerimden tizginlerin sütü Yaratasım kile barısını Bir nazlıysam kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İsirəsim kile söyüğünden Min bəxtli barı senin bilin Gözlerinden İsirəsim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzğan izlerine Nay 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 Gözlerinden İsirəsim söyü sözlerinden Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Ишетеп кал, башкаларга сөйлә. Фирдус Тамаев килә. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Авыргазы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 0503. 6+.
Проведите отдых в санатории «Шифалы Су» и «Жминводы». Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Balashakta yaratında üsendir idi ballam Kızıları jitken sayana şuşa Balanı iske olan Bakşalarda yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan abam Bakşalarda yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan abam Kızları jitkeş telgeş telgeş Kızarıp pişken balan Hatireleri bulup balan Balaşak yarında kalgan Bakşalarla yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan abam Bakşalarla yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan abam Nice yıllar uzan indi İsimde demi haman En tatlısı bulgan iken Enken kulundan balan Bakşalarda yürüp şıgan Enkeyci yadır balan Eşi diyenken Kulundan balan kaban Bakşalarda yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan kaban Bakşalarla yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan kaban Bakşalarda yürüp şıgan Emkeyci yadır balan Eşi diyenken Ulananı balan kaban Eşi diyenken Ulananı balan kaban tmtv.online.ru Татар музыкаль телеканалы TMTV'нең рәсми сайты. Өр-яңа клипларны беренчеләрдән булып күр. Хит-парадларда тавыш бир. Кайнар яңалыклар белән таныш. Яраткан телеканалыңда үз ролеңне тап. tmtv.online.ru Без сине инде көтәбез. Şanlı yazlar öte göbelekten Içtim yaşligimde otlarga Minim yanda bәхет bitirildi Kaydan da sabıy kışarga Әсин kızım barı bir üsüp jittin Күзгідәге яшьлек шалы
Gene mini balam Min bit bugün yapayalgızım Kıyaş nurlarında жылындым мен Құшағына алды әбейім Yıldız sanap yata тұрған едім Сені зарығып күтіп Әнилерді сайлап ал десәләр Сені сайлар едім ойламай Бик көңілім генә һаман әле Нигә соң кайтканың аңламай Әнилерді сайлап ал десәләр Сені сайлар едім ойламай Бик көңілем генә һаман әле Нигә соң кайтканың аңламай Син язларда калдың, мин күздә Без әйтерсең ятим, ят кошылар Кичерерсеңме икән мине балам Язмышымда күпме ялгышлар Ана бала дигән бөек хисне Ничек инде таптык икәүләр Кочагыңа качып елыйм әле Ятим язмышыма үпкәләр Кочагыңа качып елыйм әле Ачы язмышыма үпкәләп Еласак та бергә җырласак та Җиңел булыр безгә бергәләп Еласак та бергә җырласак та Җиңел булыр безгә бергәләп Балкып яныган йылдызларга карап Уяндылар дәүге хисләрем Көзге җилләр алып килде миңа Чәчләреңнең таныш исләрен Бүләк итәр өчен бәгъреме сиңа Йолдыз җыйган идем күкләрдән Соңлаганмын берәү шул йолдызны Бүләк иткән сиңа күктәннән Ялгышларым булса түзәтүзең Югалттым мин бәхет ачкычын Упкыннарга төштем чыга алмыйм Сузчы миңа сөйүп баскычын Бүләк итәр өчен бәгъреме сиңа Йолдыз җыйган идем күкләрдән Соңлаганмын берәү
сайрый алмай барын ізли сайлай тирәгім Сезінің алда бушанырға тели Мәхәббәткә тугры йөрәгем Бүләк итәр өчен бәгъремә сиңа Йолдыз җыйган идем күкләрдән Соңлаганмын берәү шул йолдызны Бүләк иткән сиңа күптәннән Соңлаганмын берәү шул йолдызны Бүләк иткән сиңа күптәннән Кадерле дуслар, мин сезне мөһим карар ясарга чакырдым. Белүегезчә, TMTV каналында хәзер яңа тапшыру булачак. Менә безгә бергәләп уйлап алырга кирәк, кем бу тапшыруны алып барачак. Нәрсә? Берәр икенче вариантлар бармыни? Минем уйлавымча, монда бер генә дөрес карар. Меңләгән шайтан. Мин нәрсә? Беренчелекне сиңа бирәмме? Юк, булмас. Син үзеңне иң уңайлы вариант дип уйлыйсыңмы? Син алып баручы булсаң, барлык диңгезләр дөньяда аны ятыннан карар. Мин сезгә әйтсәм буламы? Кечкенәдән рүмә күчләрне яратмыйдым. Нинди сорау буенча җыелдыгыз? Яңа тапшыруның алып баручысын хәзер без сайлыйбыз. Син менә ничек дип уйлыйсың? Аңлашылды. Атна сайын әлеге кызу бәхәснең ничек хәл ителүен сез шимбә кичке 7-дә TMTV каналында күрә аласыз. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә, гомергә Шын ярату дигән саф хисне Жанымнан артык күрәм кадерлем Өзелеп сөям, яратам сине Яратам Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә, гомергә шын ярату дигән саф хисне Жанымнан артык күрәм кадерлем Өзелеп сөям, яратам сине Яратам
бергә мәхәббәтнең илләрендә бергә гомергә сине яратам өзелеп сөям бәхтем диям саклык күңелдә гомергә шын ярату дигән саф хисне җанымнан артык күрәм кадерлем өзелеп сөям яратам сине яратам Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. «100 мегабит по цене 30. Дом.ру, который построил ты. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Генеральный партнер – компания «Сувар Холдинг». Партнеры конкурса – Казанская Ривьера, Планета Фитнес, Луара, Мега, Алмаз ВИП, магазины «Гулливер», «Орби». Телефон дирекции 29 555 49. Дорогие друзья, для вашего удобства мы открыли офис компании «Казгорсеть» по адресу улица Софиуллина, дом 30. В честь этого мы приглашаем вас на большой праздник для всей семьи. Вас ждут увлекательный квест, мастер-классы, аквагрим, воздушные шарики, задорный флешмоб и сладкие призы.
Татар радиосы. Татар радиосы. Татар радиосы. Татар радиосы. Жай жетті. Контактта онлайн отырышы достар саны 2 рет кеміді. Шәбби! Үзәкләренә зәп сайрый бер кош, әллә йокларга да оныткан. Ишеп моң яңгыры ява, күңел дигән иркә болыттан. Кунар талың бере сайладыңмы? Бик бәхетле кебек тавышың. Әллә синдә ихласмаган белән, яшермәкче йөрәк сагышың. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Зирәк кышым тыныч тирәк кенә, тырышасың диләр сайларга. Бәхеткә күмәле бар дөньяны, һәр күңелдә ясын сайрарга. Кунар талың дөрес сайладыңмы? Бик бәхетле кебек тавышың. Әллә синдә ихласмаган белән, яшермәкче йөрәк сагышың. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп, очасылар килә яныма. Ниләр генә уйлап сайрасаң да, ял бирәсең кышым җаныма. Җырларымны иңгә канат итеп,
İlkini sin yaptın, başkanı sin taptın, min kütermen deyip uyuladın. Yalgızlık bik yaman, tik min yalgız kalmam, durmuşumdan min eli duymadım. Korganıp yazmışka, boğulup sağışka, menge yaşarımın deyip yalgışma. Min sinden güçlürek, tabarımın biri direk, hislerime buden yapışma. Gitüler bir gavur, canlarını üşüter, sul kıldı kunelide ukkeler. Ortına vurulma, yanıma ırgılıma, hisler udürlü de udeler. Korganıp yazmışka, boğulup sağışka, menge yaşar bu deyip yalgışma. Min sinden güçlürek, tabarımın biri direk, hislerime buden yapışma. Korganıp yazmışka, boğulup sağışka, menge yaşar bu deyip yalgışma. Min sinden güçlürek, tabarımın biri direk, hislerime buden yapışma. Kabat kaytasın, janğa ut salasın, yüreğim aşkışı bu tende. Ir bulup kalabil, mehabet buladır, ütkennin tuzanın küterme. Karganıp yazmışka, boğulup sağışka, menge yaşarımın deyip yalgışma. Min sinden güçlürek, yanımda var direk, hislerime buden yapışma. Korganıp yazmışka, boğulup sağışka, menge yaşar bu deyip yalgışma. Min sinden güçlürek, yanımda var direk, hislerime buden yapışma. Min sinden güçlürek, yanımda var direk, hislerime buden yapışma. Hislerime buden yapışma. Yeşil ulan, sarı şeşekler, üsken bizinin suyu yoluna. Şavlap oturar, selam bergänday, üzlermegen iken talgana. Ellen indi sirde yoksanman gel özüne tarta ol yapılar Kutme nazlı süzne işitken parla bütten sihri sokmaklar Kutme nazlı süzne işitken parlap ötken sihri sokmaklar Süyü yolu sihri
шул тәүгенә кадәр урап кайтсаң сөю юланнан кайгырсыман татлы хисаба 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 Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Күбәләктә карлар ява, талгын гына, тын гына. Күңелемнән хисләр тама, авыл карлар моң гына. Моңлар тәнгә карлар төз
Bağışla yüreğime, yüreğime. İsimlerin ton yıldızı, ele tuğdun mu damda? Aramızda suyup biri, ikimiz iki yarıda. Ağa sular, sularda bir yıldız, ikimiz iki yarıda bir. Her yarda birer yıldız. Bağımdağı çiçeklerine sina dip jidem tanda. Nelerdir jırladı şişme, ne dinlamadık şunda. Ağa sular, sularda bir yıldız, ikimiz iki yarda bir. Her yarda birer yıldız. Deryaga qırqazı yalğız, yalğız düşkəndir tanda. Qarada şol qırqazına, benim halimde anla. Ağa sular, sularda bir yıldız, ikimiz iki yarda bir. Her yarda birer yıldız. Ağa sular, sularda bir yıldız, ikimiz iki yarda bir. Her yarda birer yıldız, birer yıldız, birer
Достар, мен Булат Байрамов, сізні ТМТV каналында тәмлі күрәш тапшыруын қарағаш шақырып қалам. Тәмлі болашақ. Сіз тұрмыш иптәшігізге шанасыз. Демәк, шанышлы сөзі сізге таныш. Миле күнкүреш техникасы танышма? Параваркадан алып кірю машинасына қадар шанышлы немец сыйфаты белән Казанда. Миле кибете, Назарбаев урамы 16. Кастинг какил. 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 ТМТV телеканалы зур кастинг игълан итә. Без телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. ВКонтакте официаль төркемебездә заявка калдыр. Һәм 21 май көнне сәгать 10-да Кәрим Тинчурин театрына кил. Һәм үзеңне күрсәт. Бу синең йолдызлы шансың. Корстында Харатна татар пәнҗешәмбесе. Лебуфет ресторанында милли ашлардан авыз итеп татар киносы дөньясына чумыгыз. Кичен Жужуда татар патида күңел ачыгыз. Корстон 279 30 79 18+. Kullarıma salıp birem yüreğimimi Bilsen ide sinegine süygenimimi Gir kakma minim ihlas hislerimini Barsın ağına aşam sırlarımını Dığla indi, oğla indi Diksin güne dip diken yüreğimini Dığla indi, oğla indi Diksin güne dip diken yüreğimini Al sin minemen bölek itken güllerimini Olar hatırlatsın sina siyevemeni Gökteki ay şahidi yalğız tünleriminin Sağınıdan yıkılayalmay yürgenemeni Dığla indi, oğla indi Diksin güne dip dipken yüreğimini Dığla indi, oğla indi Diksin güne dip dipken yüreğimini Min bir tuzak küttüm sine sigenemeni Hazır hiç kimge de birmem mühtemini Kuy kulağına kukregime sizesingimi Tiksin deyip etti bülerin yüreğimini Dığla indi, oğla indi Diksin güne dip dipken yüreğimini Dığla indi, oğla
Айлы кишілер Хәтердә бұрманы суюлар Unutulmay birinci sof məhəbbət Unutulmay idim salavat Unutulmay birinci sof məhəbbət Unutulmay idim salavat Ул мине утларда яндырды да Тилмәкте аерылык азабы Нигәсен чәчәктәй саф сөюнең Кавышу булмады азабы Нигәсен чәчәктәй саф сөюнең Кавышу булмады азабы Юлларда кирделер ышрап сагыз Күңелегез булса да яралы Сез искә алыгыз яшьләй сөйгән Беренче яраткан ярларны Сез искә алыгыз яшьләй сөйгән Беренче яраткан ярларны Беренче яраткан ярларны Беренче яраткан Алина Сафиуллина. 50 меңнән артык катнашучы. Алар барында белә, алар барында күрә. Хит-парадларда кем беренчелекне яулыйсын, алар гына хәл итә. Алар тапшыруларны беренче булып күрә. Алар йолдызларны үз урыннарына куя. ВКонтакте төркемендә Татар музыкаль телеканалы TMTV-ның официаль төркеменә син дә кушыл. Без сине көтәбез. 16+. Ярат мине, ярат сөеп назлы
яшим, бары сиңа гына сусаганда, ишер суым син бу дөньяда, син булганга гына синең өчен генә тудым мин. Миңа әллә ни күп кирәкми, җитә миңа җылы карашың, мине чиксез бәхетле итәр өчен игътибарың кирәк җанашым. Миңа әллә ни күп кирәкми, җитә миңа җылы карашың, мине чиксез бәхетле итәр өчен игътибарың кирәк җанашым. Миңа әллә ни күп кирәкми, җитә миңа җылы карашың, мине чиксез бәхетле итәр өчен игътибарың кирәк җанашым. Мине чиксез бәхетле итәр өчен игътибарың кирәк җанашым. Игътибарың кирәк җанашым. Узак күрми торсам, күңелем тула, очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелкәем өзелеп сагына. Әни бәгырем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаманда кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгырем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең
ал башкаларга сөйлә. Фирдус Тямаев килә. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча 21 май Нефтекамск, 22 май Дүртөйле, 23 Аургазы районы Толбасы, 24 майда Кыргыз Миякәдә. Белешмәләр өчен телефон 8917 429 0503. 6+. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 2дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline. Матбугат.ру булмас димә, дөнья бу. Düşesingimi Uçup yürü Zengər kübelek Yeşil şirem neredesin yürüsün Yaş yüreğimin ile dilgeler Yeşil şirem neredesin yürüsün Yaş yüreğimin ile dilgeler Bakşalarga kirib ağız idem Qaraşımır kızıl komirlik Kürdüm şunda senin boylarını Huş kaylarını gına alırlık Kürdüm şunda senin boylarını Huş kaylarını gına alırlık Жылы яңгыр яуған шақта Күлмәкейін тәніңе сылана Сүйгенің кім дейіп сірлейді Сұрамала достым сұрама Сүйгенің кім дейіп сірлейді Сұрамала достым сұрама Сүйгенің кім дейіп сірлейді Сұрамала достым сұрама Сұрамала достым сұрама Хыялымда югалтмыйча Өмөтүмнүн бир тегине де күз
Мин Әлфинәс Хамова. Ирке. Рамил Нуриев. Гүзәл Әхмәтова. Назба. Без төрлечә уйлыйбыз. Төрлечә җырлыйбыз. Бары тик сезнең өчен. Мин дә. Ул да. Гомумән барлык йолдызлар. ТМТV каналында музыкаль биеклек тапшыруында. Якшәмбе кичке 6-да. Карагыз. Безнең белән булыгыз. Безнең белән җырлагыз. Яқты дүниялардан туймасақ та, қабат туып болмый аңадан. Кіші бір қат туа, бір қат яши, тик бір қабат ките дүниядан. Келешекні алдан біліп болмый, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Жұмақ болулары дүрістір ол, бір кеткенлер кері қайтмайлар. Не халде барып сұрап болмай, өзілері де қайтып әйтмейлер. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Bütün нәрседен құлақ қақпаға, bütün нәрседен бір нәрсе қалмады. Рахмет директорымызға шул күшейтпен де шушылдығы қотмейді. Урамда қалдырмады, рахмет. Ағайынлерге де көп керек қазір. Біреуге кіші керек түгіл, өзінің семьясы өзіне жеткен. Көпмі яшәсәк тә ғұмырләрні, нектір язып болмый аңадан. Язмышылар бит безнең маңғайларға, әнкәй сүті білән язылған. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Келешекні алдан біліп болмай, кім ғұмыры қайшан үзілір. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Исәнлікте көбірек көрішәйік, бір көрішу өзі бір ғұмыр. Бір көрішу өзі бір ғұмыр. Düşüme giresin dağlarda, hıyanet karşısı
жаннардан татадың сaf сүйі хисләрін нишләдің сен еркем нишләдің Бұлбұллар некілі тоңларда бір кім юқ қалемі аңларға ойнақылап желікірді ораға не дауа тобимсың жарамай Әйттің бит көкені сүзләрін Нәфрәттен яш толы күзләрім Кешірмей мен сені ғұмырға Янсам да, алсам да күмірге Бұлбұллар некілі тоңлардан бір кім юқ қалемі аңларға ойнақылап желікірді ораға не дауа тобимсың жарамай Bir kisken dikmekler yapışmay Üzülüp sügenler yalğışmay Vağdasın üzgenler kavuşmay Mıngitten sinileme yazmışmay Бұлбұллар некілі тоңлардан бір кім юқ қалемі аңларға ойнақылап желікірді ораға не дауа тобимсың жарамай Yaşığa göklerde yaktı günler dillerge Ömürlerinin her minutu bizge bülep iterge Ömürlerinin her minutu bizge bülep iterge Ömrüde tütkanıda
birib ko'plarga qayg'ularini, sog'ishlarini olirishim ko'klarga. Qayg'ularini, sog'ishlarini olirishim ko'klarga. Ömrüde kütkende öte gitganiga kelajagi oldag'isi xayrli bo'lsin. Ömrüde kütkende öte gitganiga kelajagi oldag'isi xayrli bo'lsin. Kelajagi oldag'isi xayrli bo'lsin. Привычный интернет становится быстрее за те же деньги. «100 мегабит по цене 30». Дом.ру, который построил ты. Общественная организация «Мисс Татарстан» представляет Мини-Мисс Татарстан 2016. Финал 22 мая, 16:00. Филармония. Информационная поддержка. Телерадиокомпания «Казань». Первый городской телеканал. ТМТВ. Генеральный радиопартнер «Ретро-ФМ». Генеральный интернет-партнер «Татар-Информ». Телефон дирекции 29 555 49. Alın desem Allah var, ezin desem diller var. Ağırlıklı jinger yarı yeni dostlar var. Allah gördüm almadım, güller gördüm üzmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzmanında sizmedim. Allah gördüm almadım, güller gördüm üzmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzmanında sizmedim. Ağımı sulaydım uzdu uzmanında sizmedim. Barşılarsız şatlığı siyrek ile Kingeş birir dostlar mina yeşermek düş bile. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim. Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı. Biresin biri bendirgeç yalgız başımı kaldırdı. Onlar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim. Allah kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim. Ağımı suday gümür uzdu uzanında sizmedim.
Яшәп булмый бу тормышта дусларсыз, туганнарсыз. Ялгыз калмагыз дусларым, яшәгез бар шуларсыз. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрде безмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрде безмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağımı suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Hayırlı geceler. Kişin kilip senin terezene koy nurları bulup irkeleyim. Turmuşumda en kadirli kışım yuvaltırga seni dilemeyim. Tağın kilip senin terezene jiller bulup nazlap uyatam. Yüreğimni anlayın da zinhar min әлі de seni yaratam. Көп сұрамайын сенен, тұрмышымнан, тек бақытны тойым біразға. Сенің яратуны аңлай алсам, әйленсем де риза йылдызға. Көп сұрамайын сенен, тұрмышымнан, тек бақытны тойым біразға. Сенің яратуны аңлай алсам, әйленсем де риза йылдызға. Құяш сыман балқып бар жылымда сен ағына келе бересің. Бары тек сен бір мезгілге гіне бақытлы жаным дейесің. Сағынғанда йылдызларға қара бір сұлып бәлки янармын. Йөрәгімдә булган хисләремә гомрем буе тугры калырмын. Күп сұрамайын сеннән, тормышымнан, тек бақытны тойым біразға. Сенің яратуны аңлай алсам, әйленсем дә риза йылдызға. Күп сұрамайын сеннән, тормышымнан, тек бақытны тойым біразға. Сенің яратуны аңлай алсам, әйленсем дә риза йылдызға. Сенің яратуны аңлай алсам, әйленсем дә риза йылдызға. Айлы көккә карап аккан җите уян. Кабат яшьләрне чакыра төнгә урам. Ритм йөрәгемдә, тибә күкрәгемдә. Һәм җәелеп бар дөньяга серен аша безгә. Әйдә атлыйк бергә, сихерләнгән төнгә. Ишет düşәне тик сиңа дип йөрәгем тибә.
төрініп Күнер әкрін өтәләр Түйіп қор жайны Osh ko'zimni gullarga turinib kunlar akrim o'talar to'yib qorjayni Osh ko'zingni gullarga turініп Күнер әкрін өтәләр Түйіп қор жайны Selam dostlar. Türlü şoklar buldu bizni unutmadın lekin tüzdün kuruştuk bir barada Yaratan dedik sen irken bu söz ne demaktur iken aytsan miydi tağın be Yaratan, yaratan sen özünde bilesin Aytmasam da sevemene gözlerinden göresin Yaratan, yaratan sen özünde bilesin Aytmasam da sevemene gözlerinden göresin Işanmayda yürüyen idim Qaytmaz şimdi degan idim Şın bo'lgan sevgilarim Shu yerda ular jiyolmay bugun eshitib turyonim Yaratan deyularim Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Sani mezgillarni kutgan edim bu kunlarni Bek sog'indim o'zingni Endi ayrilmayk jonim Tek birgina aytsin tag'in shu qadrli so'zingni Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Yaratan, yaratan sen o'zingda bilasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Aytmasam da sevamani ko'zlarimdan ko'rasan Nökö jigitler aytagizlar, shiğingizlar. Alkışlaymiz. Hop! Xayrli kishlar! Do'stlar, aytamiz birgalab borsak da. Qo'llarni o'zgarishga. Allaniga o'pkalashdik ya, nishiklar tuzarga.
Жылы яқты өйі бізіге, кірді сыман күліге, кірді сыман күліге. Күлігелер, күлігелер, ерім бүгін үкелер. Күлгелгеле, күлігелер, құйғалы жылы түшкелер. Күлігелер, күлігелер, никілгелі ашулар. Бірде күліге сізгені, бұлмы икен яқтылар. Үпкәләштік, яратсақ та үзіліп. Тілләрі бізіні тыярға, неге жетмей түзімілік, неге жетмей түзімілік. Күлігелер, күлігелер, ерім бүгін үпкәлер. Күлгелгеле, күлігелер, құйғалы жылы түшкәлер. Күлігелер, күлігелер, никілгелі ашулар. Бірде күліге сізгені, бұлмы икен яқтылар. Яшьләр сіз қойы! Айдаңыз бірге! Нихәлләр итәргә белмим, була күрсен хәерле. Күләгә дә беленә шул яктыларының кадере, яктыларының кадере. Күләгәләр, күләгәләр, ерим бүген үпкәләр. Күгелгәдә күләгәләр, куйгалы шул төшкәләр. Күләгәләр, күләгәләр, никилгәли ашулар. Бердә күләгә сезгәнә, булмый икән яктылар. Dostlar barınızda beyre bile!
yanıma yoksana men senin bilan birga bo'lasam kelam kel yanıma seni kutib atma sevganim bekdan sog'indim ko'pdan yuragim kel bag'rim seni kutib azalab sog'inam men kel yanıma Men de seni o'zim izlab topdim Ni uchun so'ng qo'shib suymasga Yuragimda yongan o'tli hislar Sening uchun menga so'nmasga Yongan yurak ayda yonaversin Suya biladimak shoshini Bu dunyoda shu yashab rahat Bir-birini tursan sog'inib Erta kishim kunda sening bilan Eslarimdan birda chiqmaysan Boshqalarga kirta qirib qo'ydim Hozir senda shiga olmaysan Yongan yurak ayda yonaversin Suya biladimak shoshini Bu dunyoda shular yashab rahat Bir-birini tursan Kullar! Aydangiz to'lqin ishi beramiz, to'lqin. Olg'iratdan to'lqin ishi beramiz. 1, 2, 3, ketdi. Tag'in. Tag'in bir qat. 1, 2, 3. Hop! Молодцы! Men bet seni o'zim izlab topdim Divorlarin otib jimirib Shuning uchun hozir yonib yashim Baxtlarim topib suyinib Yongan yurak ayda yonaversin Suya biladimak shoshini Bu dunyoda shular yashab rahat Bir-birini tursan sog'inib Yongan yurak ayda yonaversin Suya biladimak shoshini Bu dunyoda shular yashab rahat Bir-birini tursan sog'inib Hop! Tag'in to'lqin ishi beramizmi? 1, 2, 3. Молодцы, büyük rahmet.
сүзләр, хисләре белән йөрәк тулы бүген. Минем өчен бик кадерле синең чиста күңелең. Яратам дип кабатлыймын тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә яшәртә